Икенче өлеш. Кырлай. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Беренче кисәк. Габдулланың кайтып төшүе өйгә һәм өйдәгеләрнең үзара мөнәсәбәтенә икенче төс кертте. Балалар өчен бу шактый зур яңалык булды. Алар аңардан каланы сораштылар. Габдулла аларга алтын тимгелле яшел бәхет кошы турында, Әптелбәрнең күлгә чумып, аның төбеннән тәңкә алып чыгуы турында, Сукыр хәлфәнең күңел күзе һәм башкалар турында сөйләде. Аннан алар чыгып, инештә бакаларга таш атып уйнап йөрделәр. Кояш баегач, мәчетнең идән астына колакларын куеп, анда мөселман җиннәренең намаз укыганнарын тыңладылар. Берни ишетмәсә дә, Габдулла балаларның сүзенә ышанды. Икенче көнне алар, җуа чыкмаган микән дип, урманга менделәр. Ләкин буш кайттылар. Габдулла аңа да күнде. Аңа буларның һәммәсе яңа һәм тансык иде. Сүзләр сөйләнеп, уеннар уйналып, йөрисе җирләр йөрелеп бетте. Балалар Габдулла белән инде кызыксынмый башладылар. Алар аналарының Габдуллага тискәре каравында сизеп алганнар иде инде. Бер көнне балалар өйдә үзләре генә калгач, Габдулланы кала карачкысы, килмешәк дип үртәргә тотындылар. Кәшвинур Габдулланың кулын тотып, кетәнме, бүзме дип сорады. Кетән, диде Габдулла. Бер чеметәм дә китәм, диде Кәшвинур, һәм Габдулланың кулын бик нык чеметеп китеп барды. Габдулланың күзеннән яшьләре чыга язды. Тик ул сер бирмәскә тырышып, «Юк, кетән түгел, бүз» дип үчләште. Кәшвинур яңадан килеп, «Алайса мин чеметәм, син түз» дип, Габдулланың кулын тагын да ныграк чеметеп алды. Балалар рәхәтләнешеп, бик озак көлделәр. Габдулла кулының авыртуына чыдый алмый, почмакка барып утырды. Һәм чеметелгән җирен авызына кабып, еларга тотынды. Балалар аны елак, йылкы колак дип үчекләделәр. Әлдә ярый, сабагыннан Саҗидә кайтып керде. Ул Габдулланың яшен сөртте, юатты һәм үзенең энеләрен бик нык битәрләп алды. Шул көннән алып, ул Габдулланы кемнең генә булса да җәбереннән сакларга, һәр вакыт аны үз янында тотарга тырышты. Бабасы Габдулланың кайтуына кинәнмәде дә, көймәде дә. Ул аның өчен Алла тарафыннан җибәрелгән кечкенә әманәт һәм карт үзен аның өчен Алла каршында җаваплы саны иде. Шуның өстенә, ул аның өчен сөйгән кызы Мәмдүдәнең шәүләсе иде бит. Тик Латифа өчен генә Габдулланың кайтып килүе чүп өстенә чүмәлә булды. Өйдә тагын бер тамак артты. Өстәлгә тагын бер кашык куярга һәм 8 кешегә пешкән ашны инде 9-га бүләргә кирәк булды. Шуның ачуыннан ул өйдә тегесен төртеп, монысын аударып йөри торган булып китте. Зиннәтулла моның өчен күңеленнән рәнҗесә дә, тора-бара хатынын аклап, «Нишләсен соң инде бичара,
Бөтен тормышны ул алып бара бит. Дөнья үземә генә калса, Ходай күрсәтмәсен берүк. Менә бу итәк тулы бала белән мин нишли белер идем дип уйлады. Шуңа күрә ул бер көн хатынының Габдулланы күпсенеп, сораучы булса, бүген үк тотып биреп җибәрер идем дә. Синең кебек булдыксыз, артык тамак кемгә тансыксың дип, Габдулланы битәрләп торуын ишеткәч тә, бер сүз әйтмәде. Габдулланы кире шәһәргә җибәрү юлы беткән иде инде. Ләкин Латифа өметен өзмәде. Шәһәргә булмаса, тирә-як авылларның берәрсенә озатып булмасмы дип, ул Өчилегә килеп-китеп йөрүчеләрдән сораша торды. Хәтта шул эше белән күрше Шиканаска барып кайтты. Ниһаять, ерактан эзләгән якын гына булып чыкты. Бер көнне янәшә тыкрыктагы Гаделшаның Кырлайга кияүгә киткән кызы Нәфисә кунак булып кайтты. Һәм Латифаның ниятен ишетеп, аңа үзе килде. Ул Кырлайда торучы Бикҗан Сәгъдиенең яхшырак атадан калган берәр үксезне уллыкка алырга уйлавын сөйләп бирде. Габдулланың мулла малае икәнен белгәч ул, риза булыр, дүрт куллап риза булыр. Үзе мәхдүм дә булгач, изге рухларның догасы белән яши торган бала инде бу алайса. Аягы бәрәкәтле булыр. Теләсәгез, тотам да Сәгъди абзыйга кайтып әйтәм, диде. Шунда Габдулла беренче тапкыр әбисе авызыннан үзе турында бер дә көтелмәгән сүзләр ишетте. Бик ипле, бик тәүфиклы бала, яткан торган урынына күз төшереп йөри, әйткәнгә колак сала, үзе бик зирәк булырга охшый. Моңарчы үзенә гел кырыс килеп торган әбисенең бу сүзләрен ишетү Габдулла өчен гаҗәп тә, рәхәт тә тоелды. Гаҗәп, чөнки әбисе авызыннан ул моңарча һәр вакыт тәмсез сүз генә ишетеп килде. Рәхәт, чөнки әбисе аны шулай күккә күтәреп мактаганнан соң нигә җибәрсен? Монда никадәр авыр булса да, аның инде яңадан башка җиргә күчү теләге юк. Кулдан кулга күчеп йөрүдән ул тәмам бизгән иде. Аннан соң, ни дисәң дә, бу үз анасының истәлеген саклап килгән авыл бит. Монда аның үз анасы булмаса, үз бабасы бар. Аны үз итүче Саҗидә апасы бар. Бер уйлаганда, әби дә начар кеше түгел. Әнә ул аның турында нинди әйбәт сүзләр сөйли. Ләкин әби Нәфисә белән булган сүзен булай дип бетерде. Дөньяларыбыз авырайып китмәгән булса, бер дә генә үземнән җибәрмәс идем дә бит. Нишләмәк кирәк? Менә сиңа кирәк булса, мактады да, инде җибәрергә риза. Дөньяларыбыз авырайды имеш. Дөнья авыр була инде ул. Җиңел булгач, ул дөнья буламы ни? Авыр булса ни? Ул риза? Нәфисә саубуллашып чыгып китте. Габдулланың аңында бер генә нәрсә утырып калды. Димәк, ул тагын каядыр китәргә, кемгәдер тапшырылырга тиеш. Шул көннән алып, ул көн сайын үзен алырга килүләрен көтте. Басудан авылга таба килүче олауны күрсә, йөрәге кысылды. Бер көнне Әзәк ягыннан бер олау килеп, инеш аша буларның авылына керде һәм таудан менеп, нәкъ булар өйенең чатына туктады. Габдулла шундук өй артына, аннан лапаска йөгерде һәм андагы кечкенә тишектән үтеп, ындырга чыгып китте. Анда узган еллардан калып, тирес белән бергә черегән салам өеме тора иде. Габдулла барып, шуның артына чүгәләде һәм кичкә кадәр шунда качып утырды.
Кояш байыр алдыннан ул үзен эзләп йөрүчеләрнең тавышын ишетте. Әбисенең тавышына ул бөтенләй җавап бирергә теләмәде. Бабасының тавышына дәшәргә һәм аңардан бер кая да җибәрмәвен сорарга теләгән иде, тагын куркып калды. Аннан соң ул Саҗидәнең йомшак кына тавышы белән: "Габдулла, җаным, кайда син?" дип дәшүенә елап җибәрде. Аны алып кайттылар. Гаҗәпләнүенә каршы, аңа берәү дә ачуланмады. Бая килеп туктаган ат бөтенләй башка берәүгә, башка бер йомыш белән килгән ат булып чыкты. Кырлайның Сәгъди абзый килеп кергәнне Габдулла сизми дә калды. Ул хәтта аны үзен алырга килүче дип тә уйламады. Сәгъди абзый кереп сәлам бирде дә, сәкегә килеп утырды һәм дуга кылып алды. Аннан соң исәнлек-саулык сорашырга тотынды. Ә үзе һаман күз кырые белән Габдуллага карады. Күз кырыйларыннан колакларына таба тармакланып киткән ягымлы җыерчыклары аны һәрвакыт елмаеп торган кебек күрсәтәләр иде. Бераз утырганнан соң ул Габдуллага таба бөтен гәүдәсе белән борылды да: "Я, Мәхдүм, минем улым буласың киләме?" дип сорады. Бу вакыт аның күксел соры күзләрендә әллә никадәр изгелек белән бергә ниндидер кызгандыра торган ялынычлы моң күренеп тора иде. Әйтерсең, Габдулла аның ярдәменә түгел, ул Габдулланың ярдәменә мохтаҗ. Габдуллага бу кешелекле караш тәэсир иттеме? Әллә ул бу әйбәт кешегә хәзер үк риза булмасам, барыбер берәр начар кешегә тап булырмын дип курыктымы? Үзе дә сизмәстән килә дип куйды. Җыену озакка сузылмады. Кунакны кыстап утыртырлык сыймазар булмагач, чәй ичеп тормадылар. Аннан куллар күтәреп, кыска гына дуга кылу булды. Һәм барысы да йортка чыктылар. Анда туры кашканы, нәзек кенә дуга белән җиккән иске читән арба тора иде. Шунда гына Габдулла үзенең бу йорттан чынлап та мәңгегә аерыласын төшенде булса кирәк. Борчылып, як-ягына каранды. Саҗидә апа кайда? Саҗидә өй почмагына яшеренебрәк капкага Габдулланың китәсе юлына моңсу гына төбәлеп карап тора иде. Әйтерсең әле ул Габдулланы җибәрергәме, юкмы икәнлеген хәл итеп бетермәгән. Габдулла шунда ук апасы янына йөгереп килде һәм аңа сыеныбрак шыпырт кына дәште. "Апа, җибәрмә мине, Тамагына кинәт килеп тыгылган ниндидер төер аңа сүзен әйтеп бетерергә ирек бирмәде. Саҗидәнең дә күзенә яшь килеп тыгылган. Аңа сөйләүе авыр иде. Шулай да аның Габдулладан олырак буласы килде. Ул үзенә кирәк көчне туплап, Габдулла өчен шушы минутта иң кирәк юату һәм тынычландыру сүзләре тапты. "Син кайгырма, Габдулла. Кырлай ул якын гына. Менә җир башына чыктыңмы? Аның тегермәне күренеп кенә тора. Күп булса 3 чакрымлык юл. Без синең белән кирәк булганда гел күрешеп торырбыз." Сәгъди абзый Габдулланы арбага мендереп утыртты да, дилбегәне алып телен шартлатты. Ат кузгалу белән үзе дә кырын гына арбага сикереп менеп утырды. Капкадан чыгу белән арба артына 2 малай асылынмакчы булган иде. Сәгъди абзый әйләнеп ачуланган сыман "Ай, рәхмәт төшкерләре" дип кычкыруга, тегеләр кыелып калдылар.
Габдулла өчен бу кызык кына килеп чыкты. Һәм шуның белән әлеге аерылышу кайгысы да таралып киткәндәй булды. Авылдан чыгып үр менгәнче, аларны вак ташлар өстеннән талгын аккан инешнең җай тавышы озата барды. Чиканас юлына чыгу белән куерып үскән туйралык шаулавы, яз кышларының шатлыклы тавышы аларны каршы алды. Сәгъди абзый тирә-ягына каранып, «Һай, матурланып килә сахралар», дип тойгыларына бирелеп алды. Һәм дәртләнеп, «На, малкай», дип куйды. Бу тавышка ат бераз юыртып китте һәм тагын акрынлады. «На, карале», дип гаҗәпләнгән сыман, Сәгъди абзый дилбегәне селкетеп куйды. Аның гаҗәпләнгән сыман «На, карале» дип дәшүе юл буе берничә кат тапкырланды. Һәм бу Габдуллага бик кызык һәм бик ягымлы тоелды. Аның сөйләшәсе килеп, «Таш якта атлар арт аякларына басып торалар. Аннан соң алар кәнфит ашыйлар», диде. «Эй, кара инде син, кәнфит ашыйлар дигән, дип әллә чынлап, әллә юри генә гаҗәпсенде Сәгъди абзый. «Каланың атлары да кәнфит ашый инде аның. Шуңа күрә кала инде ул, сала түгел. Ипекәйгә тук булса, шуның белән бик канәгать инде сала халкы. Шулай инде, на, карале». Сәгъди абзый дилбегәне атның сыртына йомшак кына суктырып алды. Ат моңа игътибар итми, салмак кына атлавында дәвам итте. Ләкин Сәгъди абзый инде аны яңадан борчып тормады. Үз җаена куйды. Бераз ул күзләрен уйчан гына алдагы юлга текәп барды да, «Кайгырма. Кәнфите булмаса булмас, әмма ипекәй белән катык бар әле. Әлхәмдүлилла. Бездә ач булмассың, улым, иншалла», диде. Шуннан икмәк белән катык инде юл буе Габдулланың күңеленнән чыкмады. Аның тизрәк Кырлайга барып җитәсе килде. Сәгать тә үтмәгәндер, алар яшь кенә бер агачлык алдына килеп чыктылар. «Менә шул туйралык артында инде Кырлай», дип, чыбыркы сабы белән төртеп күрсәтте Сәгъди абзый. «Бу менә безнең зират инде». Алар зиратны уңда калдырып, авыл урамына килеп керделәр. Һәм уңга борылып, 3-4 өй аша иске генә читән коймалы, җил капкалы, салам белән япкан кечкенә өй алдына туктадылар. Сәгъди абзый арбадан төшеп өлгергәнче, өйдән баскыч такталарын шыгырдатып, таза гәүдәле бер хатын ашыгып төште дә капканы ачты. Сәгъди абзый атын авызлыгыннан тотып, капкадан алып кереп китте. Зур гәүдәле хатын арба янына килеп, «Текле аягың белән генә килә күр», диде. Һәм Габдулланы көчле кулларына күтәреп алды да өйгә юнәлде. Бер көнне өчилегә килеп киткән Нәфисә апа баскычта елмаеп каршылады. «Әйдүк, текле аягың, мул ризыгың белән». Икенче көнне өйдән чыкканда, Габдулланы инде малайлар капкадан һәм читән өстеннән күзәтеп, көтеп торалар иде. Габдулла урамга чыккач, аны кичәге шикелле үк сырып алдылар һәм шундый ук кызыксыну белән күзәтергә тотындылар. Ләкин бу кичәгедәй озакка бармады. Малайларның берсе үзенә үк ят сәер тавыш белән «Син ни атлы?» дип сорады. Алар һәммәсе аның исемен белеп алганнар, тик бу сүз башлау өчен генә кирәкле сорау иде. Шуны сизде булырга кирәк, Габдулла теләр-теләмәс кенә исемен әйтте. «Ә син әште-пеште уйный беләсеңме?» Барсы да пысык-пысык көлешеп куйдылар. «Юк, мин каладагыча сызгыра беләм», диде Габдулла. Һәм ике бармагын авызына кабып, сызгырып күрсәтте. Малайлар кызыксынып, аның чәчләргә тырышып карадылар. Ләкин барып чыкмады. «Сез урысча беләсезме?»
Мин урысча беләм, диде Габдулла, һәм тезеп алып китте. Нужик, хлип, ыспайт. Малайлар бөтенләй гаҗәпкә калдылар. Кайсы башын, кайсы аягы белән аягын кашып куйды. Безнең дә кулсыз Гайнулла урысча белә, диде малайларның олырагы. Нинди кулсыз? Шундый, солдаттан кайткан. Безнең дә бистәдә солдаттан кайткан Сәхип бар. Аның мыеклары менә булай пуф итеп торалар. Ул аларны гел бетереп йөри. Үзе бик кызык сүзләр белә. Дөнья күләсә, әйләнә дә баса, ди. Балалар көлешеп куйдылар. Аннан алар аны инеш буена алып төшеп киттеләр. Һәм шишенеп, һәр кайсы үзенең суга сикерүен һәм йөзүен күрсәтергә ашыкты. Габдулла су керми генә аларны карап торды. Әхтәри дигәне, әлеге юантык малай бака булып, аякларын бер җәеп, бер сузып йөзеп күрсәтте. Һәм балаларны да, Габдулланы да бик көлдерде. Аннан алар судан чыгып, яр буенда кызынып утырдылар. Каланың инеше зурмы? Дип сорады Сафуш исемле зур гына гәүдәле малай. Габдулла инеш дигәч, Кабан күлен күз алдына китереп, мактаныбрак. Зур. Аның бер читеннән икенче чите күренми, диде. Габдулла хыялына тулы ирек бирде. Һәм шаккаттыргач инде малайларны чынлап шаккаттырырга булды. Ләкин аның бу теләге җитди генә бер тоткарлыкка очрады. Әхтәри аңа каршы төште. Алай булгач, ул инеш булмый инде. Диңгез була. Әнә кулсыз Гайнулла бит солдаттан шул диңгез ягында хезмәт итеп, төрек сугышында кулын өздереп кайткан. Менә ул сөйли. Диңгез артында кешеләр тормый, тию пәриләре генә тора, ди. Габдулла бирешмәскә тырышты һәм Сәхабидән ишеткән әкиятен искә төшереп, Кабан күле артында да убырлы карчык тора. Ул ел сайын бер кызны бистәдән урлап алып китә. Аннан соң ул аларны суеп ашый. Малайлар аны тагын кызыксынып тыңлый башладылар. Кечерәкләре тезләрен күлмәкләре эченә яшергән хәлдә кочаклап, Габдулла янынарак елыштылар. Казанда 1000 завод бар, беләсеңме? Диде Габдулла. Аларның берсе менә бу авыл хәтле бар. Морҗасы 5 чакрым, төтене 100. Габдулла үзенең хыялына үзе үк ышанып дәвам итте. Беләсезме? Аларның хуҗалары кәрлә бит. Үзе 1 карыш, сакалы 1000 карыш. Балалар кызыксынып көлешеп куйдылар. Анда эшләүчеләрнең гәүдәләре зур, куллары менә мондый. Ул үзе утырган бүрәнәне тотып күрсәтте. Теге алтын чылбыр таккан кәрлә нәрсә куша, булар шуны җан фәрман тыңлый. Тыңламаса нишли? Тыңламаса, теге кәрлә моның җилкәсенә сикереп менә дә тукмый. Бу җилкәсенә сикереп менү турындагы уйдырма Габдулланың үзенә үк бик ошап куйды. Һәм моның әкият кебек кызык килеп чыгуына үзе үк гаҗәпләнде. Иң актыктан ул аларга Ибраһим байларның бакчасында күргән бәхет кышы турында сөйләде. Балаларга бу бөтенесеннән күбрәк ошады. Тик аларны тавык кебек үрчетеп булмый. Алар йомырка салмыйлар, диде Габдулла. Ничек үрчиләрсең? Үрчеми? Ул дөньяда 3-4 генә. Аны сатып алып та булмый. Ул бәхетле кешеләрнең бакчасына үзе төшеп куна. Урак җитте, җәй бетте, ди крестьян. Җәй моның белән генә бетми, әлбәттә. Ул үзенең матурлыгы белән крестьянның күзенә күренми башлый. Крестьянны авыр эш баса.
Ул шуны әйтә. Сәгъди абзый бөтен өй ише белән, хәтта култык таяклы Саҗидәне дә ияртеп, уракка китте. Кечкенә дип, Габдулланы уракка алмадылар. Аның Кырлайдагы шактый иркен башланган тормышы тагын да иркенәя төште. Көн озын аны хәзер урамнан өйгә дәшеп алучы юк. Теләсәң кайда гиз, теләсәң нәрсә эшлә. Йөри-йөри карыны ачкач кына ул йөгереп кайта да, аның өчен генә бикләнми калдырылган тәрәзә аша кереп, үзенә дип ябып калдырылган җамъяктагы бәрәңгене һәм икмәкне ашап, тамак ялгап чыга. Өй белән ике арадагы бәйләнеш шуның белән хәл ителә. Калган көн иртәдән алып кичкә кадәр аныкы. Авыл буш, тын. Ара-тирә инеш буенда казлар каңгылдап куя. Карчыклар бакчага кергән кәҗәләрне куып, йомшак кына карганалар. Һай сез Алланың рәхмәтенә юлыккырлары! Һай сез аяклы казалар! Әйдәгез, суган йылкабыз, ди Әхтәри. Кемгә, дип сорый төймә сыман күгелҗем күзле Тимри. Әнә, Гаҗби әби казларны ындырдан гына куып чыгарсын. Аңа күп кирәкме? Хәзер алҗып кирип ята. Чыннан да Гаҗби әби казларны куганнан соң көчкә-көчкә генә атлап өенә таба юнәлә. Түземсез малайлар, алар дүртәү, Сафуш, Әхтәри, Тимри, Габдулла, карчыкның өенә кирип киткәнен дә көтмәстән, читән аша сикереп, бакчага тәгәрәшәләр. Ләкин күп тә үтми, Гаҗбинең күршесе Мәүлихә әби аларны күреп ала да, барлы-юклы тавышы белән сөрән салырга тотына. Гаҗби, чык тизрәк, суганыңны йылкып бетерәләр. Малайлар, әлбәттә, Гаҗби әбинең чыкканын көтеп тора алмыйлар, дәррәү үзләрен читәннең теге ягына ыргыталар. Габдулланың әле читән аша сикерү тәҗрибәсе юк. Шуңа күрә ул ыштанының төбен читән казыгына эләктереп йырта. Әмма аның белән маугып торырга вакыт юк. Гаҗби әби табагачын тотып баскычына чыккан. Ул әле бакчада кем барын аңлап та бетермәгән. Кеш, рәхмәт төшкерләре, кәҗә, дип кычкыра ул. Аның бу бердән-бер эндәше казларны да, кәҗәләрне дә, бала-чаганы да куып җибәрү хезмәтен үти. Габдулла чаба. Ыштанының йыртыгыннан аның ачык тәне ялтырап-ялтырап кала. Малайлар инеш чокырына томырылып төшәләр. Карчыкның күзеннән югалуларына тәмам ышангач кына, малайлар инеш чокырыннан башларын күтәрәләр һәм иркенләп тын алалар. Арттан килүче юк. Аннан соң алар табышны барларга тотыналар. Минеке күбрәк, ди Сафуш кулындагы кыякларны санаган хәлдә мактаныбрак. 3, 4, 5, 6. Юк, минеке күбрәк, ди Әхтәри. Минеке 9. 9 булса, синеке бәпкә суган, ди Тимри. Минекеләр баш чыгарып килә. Кара, нинди озыннар. Габдулла әле аларның берсе белән дә ярыша алмый. Ул 3ме, 4ме кыяк кына йолкып өлгерде. Әмма аларын да ыштанының йыртыгы белән мавыгып, юлда куеп калдырды. Ләкин ул канәгать. Эш суганда меней. Эш гадәттән тыш бер нәрсә эшләп, шуның кызыгын башкалар белән бүлешүдә. Гаҗби әби әлбәттә түтәл янына барып җитә һәм суган рәтләрен барлап чыга. Бакчы, ди ул үз алдына сукранып, умырып алганнар бит, өлгергәнен генә йолыксалар ни булган? Юк бит, япь-яшь кыякларны ботарлап чыгарга кирәк. Аяклы казалар, Алланың рәхмәтенә юлыккырлары. Ул арада малайлар суганнарын ашап бетергәннәр, күлмәк ыштаннарын яр буенда калдырып, суга төшкәннәр. Көн кызганнан кыза. Инеш өстендәге биек тирәк әлсерәп, ботакларын су өстенә салындырган. Су өстен каз үрдәк көтүе чуарлый. Хәтта йөзә белми торган тавыклар да инеш буена төшеп, шунда тибенеп йөриләр.
Кызыл бозау инеш читендә үз шәүләсенә үзе исе китеп суга карап тора. Бу вакытта малайларның ата-аналары эсседән әлсерәп, кырда урак уралар. Аларның чүмәлә ышыгына утырып хәл алырга да вакытлары юк. Ах, хәзер инеш буена барып бит кулны чылатасы, салкынча яр буенда утырып, бераз ял итеп аласы иде. Бу малайларның исләрендә дә юк. Алар дөньяларын онытып, күлмәк ыштаннары белән вак балык сөзәләр. Тимә, тимә, теге якка чык, качырасың. Әнә үзләре. Сөзеп ал тизрәк. Күтәр! Су буена башка урамнардан җыелалар. Мәннәпләр тыкрыгыннан 4-5 малай ияртеп, кулсыз Гайнулланың бәхтие килеп чыга. Бу теге башына иске солдат фуражкасы киеп йөри торган нәзек озын малай. Китә су керү. Малайлар авызларына кергән суны пышкырып беркә-беркә йөзәләр. Чумалар, су чәчрә төшәләр. Моннан бер генә сәгать элек төбе ялт итеп күренеп яткан ия суы ләм белән булганып, көрән төскә керә. Әмма аннан балалар чабаклар сыман тап-таза ап-пак булып килеп чыгалар. Һәм тешләрен тешкә суга-суга киенәләр. Җылынгач һәм кибенгәч алар карт тирәк ышыгына кереп утыралар да, төрле кызыклар сөйләргә тотыналар. Монда тегермән буасына батып үлгән ялчы Рамазан өрәге, морҗадан ут тубалы булып очып чыга торган Имай бичурасы да, албасты, убыр, җен һәм шүрәлеләр берсе дә калмый. Хыялый хикәяләр реаль вакыйгалар белән аралаша. Кем каян солдаттан кайткан, кайчан кем белән сугышкан, быел кайсы авылда кем сабан туенда батыр чыккан, көрәштә батыр чыгар өчен нинди үләннең чәчәген 7 төн уртасында барып өзәргә, нинди үләннең тамырын икмәккә төеп ашарга һәм тагын әллә ниләр. Ниһаять, кояш карт тирәкнең икенче ягына чыгып, балаларны аннан да куа. Алар иягә килеп төшә торган карлыган елга чыгып буйлап, якын урманга китәләр. Кырлай урманы аларны үзенең бөтен җәйге матурлыгы һәм тулылыгы белән каршы ала. Ләкин балалар эчкәре кермичә, урман кырындагы шомыртлыкта тукталу белән шикләнәләр. Ник дисәң, эчкәре керүнең вакыты алдарак әле. Җиләк белән чикләвек өлгергәч. Шомырт агачларын шактый нык селкеткәннән соң, малайлар шомырт ашап каралган тешләрен күрсәтеп, көлешә-көлешә авылга кайталар. Урманнан чыгуга аларны байып килә торган кояшның бөтен төсләрен чагылдырган киң һәм биек күк чатыры каршы ала. Карагыз әле, карагыз болытларны, дип кычкыра арадан берсе. Бар да болытларга карыйлар. Ак һәм күгелҗем болытлар байып бара торган кояш нурлары белән чолганып, кырык төскә кергән. Әнә алтын күбекләр күпереп-күпереп, күкнең бер очыннан икенче очына таба менеп киткәннәр. Аларның чит-читләрендә куе кызыл һәм җиңел генә алсу болытчыклар бер оешып, бер сирпелеп торалар. Әнә уң яктагысы мәче башлы ябалак, ди бер малай. Аның янәшәсендә ат, әнә арбасы да бар, карагыз әле, дип кычкыра икенчесе. Малайлар болытларны кеше башларына, эткә, пошый мөгезләренә охшаталар һәм аларны үзара бүлешеп бетерәләр. Ат минеке, минеке. Юк, әтәч синеке, ат минеке. Минелек әйттем. Юк, минелек әйттем. Ул арада болытлар әкрен генә үзләренең рәвешләрен үзгәртәләр. Бәхәс бер дә булмаган кебек тына. Кояш бата. Аның баткан урыны бик озак янган күмер кебек көйрәп тора. Күмер суына, һәм офыкның ерак әңгерендә агачлар белән тегермән генә чекрәеп кала. Зирексәр иң күлегендәге басу өстенә сирень төсле күкселлек иңә.
Ул һаман куера, куера. Көне буе алтын кебек саргаеп утырган иген кырлары хәзер әкияттәге кебек шәмәхә томанга күмелә баралар. Тик уртада Симетбаш юлының көрәнләнеп торган юл сызыгы ярылып кала. Юлдан сыры тузан томаны күтәреп, көтү кайта. Алда сәрви куаклары, шымырт, миләш агачлары эченә күмелеп утырган Кырлай. Матур да, соклангыч та соң Кырлай. Җире белән дә, күге белән дә. Яңа бистәдә Габдулланың үз тормышы, олы кешеләрнең аңа мөнәсәбәте әйбәт. Әмма бистә табигате аңа үги иде. Өчиленең табигате матур, әмма кешеләре кырыс иде. Кыскасы, моңарчы Габдулла кешеләр белән килешсә, табигать белән килешә алмыйча, һәм киресенчә, табигать белән килешсә, кешеләр белән тыныша алмый яшәде. Кырлайда ул икесен дә тапты. Өйдән чыкса, матур һәм юмарт табигать кочагы, өйгә кайтса, ягымлы чырай, җылы сүз. Олы кеше дә бәхетсезлекне тиз оныта, һәм яңа уңай шартларны шулай булырга тиеш гади хәл итеп күрә башлый. Бала бигрәк тә. Габдулла да яңа әти белән әнисенә бик тиз ияләште. Башта бик тансык күренгән семья җылысы аның өчен табигый бер хәл булып әверелде. Ләкин тормыш теге я бу вакыйга белән аңа үзен сиздерә торды һәм артык онытылып китәргә ирек бирмәде. Шикләвек вакыты иде. Габдулла иптәшләре белән Шикләвекнең оясына, Шәбәрде урманына китте. Урман балаларны үзенең җәйге мәхәббәте белән бик кунакчыл каршы алды. Кунакларны каршыларга хуҗадан алда йортның тышына ук аның балалары йөгереп чыга бит. Нәкъ шуның кебек, кечкенә кунакларны урман алдында үсеп утырган яшь миләш агачлары һәм сәрви куаклары каршы алды. Куаклык белән бераз баргач, аларны төз нарат егетләре белән оялчан каен кызлары бөгелә-сыгыла сәламләделәр. Аннан соң балалар алдына карагай катыш каенлык килеп басты. Ләкин әле бу да урман хуҗа үзе түгел, аның тирәсендәге кардәш ыруы гына иде. Эчкә кергән саен һава дымсу салкынчага әйләнде. Яфрак челтәрләре аша төшкән кояш шәүләләре сирәгәя барды. Ниһаять, алар кечкенә ачыклыкка чыктылар һәм күз алларына биек, калын, тәкәббер сынлы имәннәр, наратлар һәм чыршылар килеп басты. Андагы караңгылык үзенең серле тынлыгы белән Габдулланың кечкенә йөрәген кысып алды. Шул ук вакыт аны үзенә тартты. Кечкенә кунаклар урманның түренә керер алдыннан түгәрәк аланлыкның келәм булып җәелгән гаҗәп тигез яшел үлән хәтфәсе өстеннән киттеләр. Габдулла урман куелыгына башта каушап кына керде. Ләкин тора-бара ияләште һәм бик тиз үзен иркен тота башлады. Урманның агач һәм яфрак черекләреннән туган дымлы, салкынча исенә күнекте. Очраган бер гөмбә үзенең сәерлеге яки матурлыгы белән аны кызыксындырды. Ул тау-тау булып өелгән кырмыска өемнәре янына тукталды. Гомерендә беренче тапкыр ул бик ире сары кырмыскалар күрде. «Тиен! Тиен!» дип кычкырды, һәммәсенә караганда үткенрәк күзле Әхтәри.
һәммәсе өскә, Әхтәри күрсәткән якка карадылар. Габдулла агач кайрысы белән бер төсле үк тиенне бер юлы гына аера алмады. Балалар җирдән нарат күркәләре алып, тиенгә ыргыттылар. Тиен кинәт янәшә агачка сикерде. Шунда гына Габдулла аны күреп алды һәм шатлык катыш кызыксыну белән, үзе дә сизмәстән: "Тот! Тот! Җибәрмә!" дип кычкырды. Малайлар көлешеп куйдылар. Ниһаять, алар чикләвеклеккә җиттеләр. Менә кайда кинәнделәр малайлар чикләвеккә. Йодрык-йодрык булып укмашкан чикләвекләрне берәмләп тә, ботаклары белән дә өзделәр. Туйганчы ярганнан һәм ашаганнан соң, буш кул белән кайтмас өчен, итәкләрен бөрмәләренә кыстырып, чикләвекне күлмәк эченә тутырдылар. "Эшкә кермибез инде, җитте" дигән тәкъдим ясады Сафуш. "Аннан чыга алмый адашып йөрербез." Малайлар кайтырга борылдылар. Сафуш дөрес әйткән икән. Урманнан бер юлы гына чыгу җиңел булмады. Алар кояшка карый-карый, башта дөрес кенә бардылар. Әмма бер вакыйга аларның юлын чуалтып ташлады. "Каравылчы!" дип кычкырды кинәт Тимри. Бар да тынып калдылар. Урман эчендә коры чыбыклар сынгалаганы ишетелде. Ул тынды, аннан тагын нидер кыштырдады. Балалар куркуга төштеләр. Каравылчы сагалап тормыймы? Тотып алса, ул аларның бөтен җыйганнарын бушатып алып калачак һәм өстәвенә исемнәрен сораячак. Шуннан соң бер вакыт Алпавыт урманында чикләвек ашап йөргән өчен авылга штраф килеп төшәчәк. Авыл малае мондый вакытта атасы кебек уйлый һәм штрафка ул җаны тәне белән дошман. Әхтәри кинәт пышылдады. "Дәшмәгез. Каравылчы түгел, бу пошый. Менә күрәсезме? Олы имәннән уң якта, чикләвек белән миләш арасында." Балалар Әхтәри күрсәткән якка карадылар. Анда чынлап та сыер шикелле зур гәүдәле һәм көрән йонлы, агач ботагыдай тармакланып торган зур мөгезле пошый үзенең матур һәм моңсу күзләре белән балаларга карап тора. Аның бу каравы "Сез нигә минем юлымны кистегез әле" дигән шикелле тоела иде. Әмма балалар туйганчы карап, сокланып өлгермәделәр, пошый "Ягез инде сез мине тотыгыз" дигән сыман, шаян гына сикереш ясап, кире борылды һәм урман куелыгы эчендә юк булды. Малайлар кайтырга борылдылар һәм бераз адашып йөргәннән соң, кырлай юлына чыктылар. Габдулла өенә урманга баруыннан бик канәгать калып кайтып керде. Өй эчендәгеләр аның җыйган чикләвеген күреп, һичшиксез, каян таптың бу кадәр чикләвек дип кызыксынырлар, җентекләп сорашырлар. Мин аларга тиен һәм пошый вакыйгаларын сөйләрмен дип уйлаган иде Габдулла. Алай булып чыкмады. Йортка килеп керү белән үк, өйдә ниндидер күңелсез бер хәл барлыгын сизеп алды. Өй алдына күрше хатыннар җыелганнар. Йөзләрендә ниндидер борчылу катыш кызыксыну. Өй эчендә әрнүле үкерү һәм "Тот! Тот, чыгарма! Сәкегә сал! Кызым! Кызым!" дигән тавышлар ишетелә. Габдулла ишекне ачып өйгә керде. Шунда аны сәкедән сикереп ишеккә атылган Сабира апасы чак кына бәреп йыкмады.
Сәгъди абзый белән Зөһрә апа килеп таза гәүдәле Сабираны тотып алдылар һәм көч-хәл белән аны кире сәкегә китереп яткырдылар. Ләкин ул тыпырчынып, яңадан сикереп торырга теләде. Аның аяк-кулларын тотып, сәкегә терәп торыр өчен шактый көч кирәк булды. Бераз тыпырчынганнан соң, Сабира хәлсезләнеп тынды һәм йөрәкләргә шом сала торган әрнү тавышы белән ыңгырашырга тотынды. Габдулланың күзе апасының йөзенә төште. Сабираның күзләре чытырдап йомылган, кипшенгән иреннәре ачылган, тешләре кысылган, борын турыннан маңгаен аркылы кисеп, ике тирән җыерчык ярылып менгән. Үзе һава җитмәгән сыман авыр һәм еш-еш интегеп сулый иде. Олыларның сөйләшүеннән Габдулла шуны белде. Басуда Сабираның кишәрлеге җир уртасына, урманнан ерак урынга туры килгән икән. Ул, үз өлешемне бетерим дип, ял итми, эссе кояш астында сусыз, күләгәсез урган да урган. Ләкин эшен барыбер бетерә алмаган. Әллә нигә башым бик чатный дип, чүмәлә янына барып яткан. Шуннан башы тагын ныграк сызлый башлаган. Авыртуына чыдый алмый иңрәгән, кычкырган. Иреннәрен чәйни-чәйни, урынында ята алмый куркыныч тавышлар чыгарып, кыр буйлап йөгереп киткән бу. Аны көч-хәл белән авылга, өйгә алып кайтканнар. Күршеләре бу хәлне җиргә бисмилла әйтми яткан, зәхмәт кагылган, җен суккан дип аңлатканнар. Бу төн Сәгъди абзый өендә йокламадылар. Габдулланың кайтып керүенә берәү дә игътибар итмәде. Аның белән берәү дә кызыксынмады. Шуңардан файдаланып, Габдулла йортка чыкты да, печәнле арба өстенә менеп ятты һәм рәхәт йокыга талды. Иртән иртүк Зөһрә апа аны йокысыннан уятты. Нишләп ятасың? Тор. Сабира апаң вафат булды, диде. Шул көнне Сабираны каршыдагы зиратка җирләделәр. Шуннан берничә көн үтте. Бер көнне өйдә иртә белән Габдулла уяныр-уянмас ята иде. Колагына Зөһрә апаның тавышы керде. Зөһрә апа сукранган тавыш белән Сәгъди абзыйгамы, Саҗидәгәме сөйли иде. Менә шул инде. Үксез бозау асрасаң, авызың борының май итәр. Үксез бала асрасаң, авызың борының кан итәр дигәннәр. Сабираның үлеме шуның шомлыгыннан гына булды. Шуның шомлыгыннан гына. Габдулла сүзнең үзе турында икәнлеген төшенеп алды. Күзеннән йокысы качты. Кинәт ул үзен бик-бик гаепле. Шуңа күрә бик-бик бәхетсез тойды. Зөһрә апа сүзенә җавап булып төшә торган, ятимнең авызы ашка тисә, борыны каный дигән мәкальне ул әлбәттә белми иде әле. Аңа бары 6 гына яшь иде. Шомланучан Зөһрә апаның Габдуллага булган җылысы кимегәннән кими барды. Моңарчы ул Габдулланы үз улы кебек сөеп, күршеләре алдында «Зур үсте инде минем улым, йомышка йөри башлады инде» дип мактана торган иде. Хәзер әлеге ятим бозау турындагы мәкальне еш кына кабатлау өстенә кергән бер кешегә булмас йортка бөкре туган шулдыр инде.
Берәр йомышыңа яраса икән дип сукранды. Һәм Габдулланың кечкенә күңеленә кагыла торды. Күңеле сынык чакларда Габдулла өйдәгеләрдән Нәфисә апага килеп сыена торган иде. Нәфисә апа үзе дә йортсыз-җирсез дигәндәй кеше өстендә үскән кыз булгангамы, Габдуллага һәр вакыт бер тигез җылы булды. Ниһаять, аның ире Фәйзрахман авыл читеннән бер мунча сатып алып, шуны вакытлыча гына рәтләп, Нәфисә белән күчеп китте. Бу өйдә Габдулланың бердән-бер үз кешесе булып Сәгъди абзый гына калды. Сәгъди абзый Габдуллага булган карашын кызы үлгәннән соң да үзгәртмәде. Хатыны Габдулланы битәрләгәндә ул яклап чыкты. Әмма күп вакыт ул ике якны килештерергә, аларны бер-берсенә яхшы итеп күрсәтергә тырышты. Шул ният белән үк ул икесен бер юлы тотып орышкалады да. Аның орышуы булайрак булып чыга торган иде. «Я инде, син дә хатын юкка чәпчемә. Сабыйның кулыннан килә торган эшмени ул. Карбазының капкачын мин булып, мин ике куллап күтәрәм. Ә син малай яктыгы бер дә юкка мышкылдама. Олы кеше әйткәнгә түзә белергә кирәк. Синең башыңда бер кайгы, олы кешедә мең кайгы. Әнә терә ничек ул?» Ә бер вакыт булай булды. Габдулланың яңа бистәдән киеп кайткан күлмәге белән кәзәкиенең тәмам тузганын күреп, Сәгъди абзый сандыгын ачты да, үлгән улы Садринның күк киндер күлмәге белән бишмәтен алып, Габдуллага киертергә теләде. Шунда Зөһрә апа киемнәргә килеп тотынды. «Кит, кит, бирәмме соң? Үз улымның төсе итеп саклыйм да, тотып кешегә бирим имеш» дип, ире белән тарткалашты ул. Сәгъди абзый аңа: «Я, хатынлыгыңны куй әле, зинһар. Үзеңнән тумаган бала дип аны шыр яланга чиртер идеңме әллә?» диде. Һәм киемнәрне көчләп диярлек Габдуллага алып кидертте. Зөһрә апа мич алдына барып, ярсуыннан табак савытларны гадәттәгедән ныграк шалтыратты һәм балавыз сыгып алды. Габдулланы киендереп торган җиреннән Сәгъди абзый эшне төзәтер өчен кызып киткәндәй итте. «Ә син, малай яктыгы, әниеңнең сүзен тыңламыйсың, вәт нәрсә? Ул сиңа моны киемне кызганудан әйтми, сүз тыңлатудан гаҗиз булып әйтә. Аның да 40 эш белән башы әйләнгән бит, бичараның». Үзенә каратылган мондый кайгыртучан сүзләрне ишетеп, Зөһрә апаның ярсуы бер юлы басылды. Ул шактый йомшап: «Ягез, утырыгыз табынга, сиңа әйтәм. Утыр, Габдулла улым, карыннарыгыз ачкандыр» дип дәште. Сәгъди абзый шул вакыт хатынына сиздерми генә Габдуллага карап хәйләкәр генә күз кысып алды. Янәсе, моның белән ул «Сиздеңме, сөйләшә белүнең хикмәтен» димәкче булды инде. Шуннан соң Габдулла үзе дә әнисенең кәефен мөмкин кадәр бозмаска, аның күңелен табарга тырышты һәм йомышка ул хәзер күндәмрәк йөгерде. Ул арада урак та бетте, кешеләр бакчага бәрәңге казырга чыктылар. Өй эче җәмәгате белән бергә Габдулла да чыкты. Аңа казылган бәрәңгеләрне чүпләп, капчыкларга тутырырга куштылар. Иртәләрен кыраулар төшә башлады. Габдуллага ялан аяк кие капчык янында кыраулы туфрак өстендә утырырга туры килде. Туңмасыннар өчен ул аякларын балчык эченә күмеп утырды. Бер көн иртә белән Габдулла бакчада аякларын гадәттәгечә туфракка күмеп бәрәңге чүпли иде. Көрәге белән казый-казый, аның янына Биби Саҗидә килеп җитте. Элекке көзләрне таза беләкле Сабира бу эшне сеңлесенә бирми, үзе эшли, ә Биби Саҗидә менә хәзер Габдулла үтәгән хезмәтне генә үти иде. Апасының үлүе аңа авырга килде.
Авырткан аяклары белән ул хәзер бәрәңге казырга тиеш. Җиңел эш түгел. Ул кинәт кулын көрәктән бушатып, яулык чите белән күзен сөртеп алды. Апасы үлгәч, ул бөтенләй елакка әверелде. Ләкин ул үзенең яшен кешегә күрсәтергә гарьсенә иде. Шуңа күрә аны сизеп алган Габдуллага йөрәгеннән чыгарып, әммә тыйынкы тавыш белән ул: «Алдыңа карап чүплә, кешедә эшең булмасын», диде. Һәм ачуланып, көрәгенә тотынды. Көрәкнең туфракка шомарып кайралган йөзе Габдулланың аяк тирәсендә ялтырады. «Алла!» дип кинәт кычкырып җибәрде Габдулла һәм бөгәрләнеп төште. Саҗидә апасы көрәген ыргытып Габдуллага ташланды һәм аның каны аккан аягын күреп, нишләргә белми аптырап калды. Икенче очтан Сәгъди абзый йөгереп килде һәм яра өстенә йомшак туфрак сипте. Ләкин кан туфрак эченнән бәреп чыкты. «Син бар, пәрәвез алып чык тизрәк», дип кычкырды Сәгъди абзый Зөһрә апага. Габдулланың ярасы өстенә пәрәвез яптылар. Кан бераз тукталгандай булды. Ул көн Габдулла авырткан аягы белән урын өстендә ятты. Кичен Зөһрә апа тагын ни өчендер сукранып, тегесен төртеп, монысын ыргытып йөрде. Габдулла моны үз хисабына кабул итте һәм уйлады: әни бер үзе җитешә алмый шул. Саҗидә апа аның кул астына керә алмый. Аягы юк. Шуның өстәвенә мин аяксыз ятам. Шуңа күрә ул яңа бистәдәге әнисе өйрәткәнчә теләк тели башлады. Иртәгә терелсәм иде, иртәгә терелсәм иде, иртәгә терелсәм иде. Ятим ярасының ямавы да өстендә. Габдулла чынлап та икенче көн аягына басты. Аксавын әнисенә сиздермәскә тырышып, ул тагын бәрәңге чүпләргә чыкты. Бүген алар төшкә кадәр генә эшләделәр. Төштән соң Габдулла ярасы бәйләгән аягы белән аксап, Нәфисә апаларына барды. «Нишләдең, җаным?» дип каршы алды аны йомшак күңелле Нәфисә апа. Габдулланың әйтергә теләгән сүзе тамагына утырып калды. Өйдә күрсәтергә курыккан яшен ул инде монда тыймады. Нәфисә әнисе янына эшчелегә барып кайтты. Анда ул Габдулланың бабасына кереп, Габдулланың көрәк белән яралануын һәм гомумән Зөһрәнең аны үгәйсетүен сөйләп бирде. Шул уңай белән Зиннәтулла Кырлайга килеп чыкты. «Тәрбиясе бик авыр күренерлек булса, алып китим», диде ул Сәгъди абзыйга. Сәгъди абзыйның Габдулланы әлбәттә җибәрәсе килми. Шул ук вакытта ул балага хатынының мөнәсәбәтен дә бик яхшы белә иде. Ул нинди карарга килергә белми аптырап торганда, көтелмәгән бер хәл мәсьәләне шиште. Зөһрә апа чыбылдык артыннан сүз катты. Габдулланы кире бирүгә теше тырнагы белән каршы төште. «Хатын-кыз ирләр сүзенә тыкшына дип гаеп итмә, хәзрәт. Габдуллага өйрәнеп, күнегеп беткән идек. Алып китсәгез, безнең өчен үкенече зур булыр. Минем аңа тырнак белән генә чирткәнем булса, әнә үзе әйтсен», диде һәм яшенә буылып, тынып калды. Ул арада чыбылдык артыннан ап-ак таза күлмәк кигән, бите башы юылган Габдулла кулына шактый зур шикәр кисәге тотып килеп чыкты. Бабасының «Кайтасыңмы безгә, улым?» дип соравына ул «Юк» дип кырт кисте. Шуннан соң Зөһрә апа
Габдулла белән бик тату яши башлады. Үз баласы итеп җитәкләп, ул Габдулланы быел мәптеккә илтеп бирде. Бу болай булды. Бер көнне кич белән Габдуллага иртәрәк ятарга куштылар. Иртәгәдән алып, абыстайга сабакка йөри башлыйсың, диделәр аңа. Зөһрә апа Бикҗан әбидән калган иске кызыл камзулны утырып юнәтеп алды. Биби Саҗидә үзенең абыстайга йөргән чагындагы букчасын табып алып, аның ишенә читләре кимерелгән һәм битләре коелган иман шартын салып куйды. Иртән иртүк, караңгыдан торып, ашык-пошык кына чәй эчтеләр. Габдулла Бикҗан әбинең юнәтелгән камзулын киеп, букчаны муеныннан аркылы асып алды. Зөһрә апа ашъяулыкка 2 бөтен икмәк төреп бәйләде һәм мич кырыннан зур бакыр бер тиенне алып учына кысты. Төенчекне тотып, Габдулланы җитәкләде дә, ул бисмилла укып ишектән чыкты. Сәгъди абзый алар артыннан Аллага тапшырдык дип калды. Зөһрә апа белән Габдулла капкадан чыгып уңга борылдылар һәм 2 йорт узып, мулла абзый йортына барып керделәр. Мәптек дигәннәре шушы йортның түрендә тәбәнәк кенә агач өй. Анда инде ут алынган, малайларның гөш килеп сабак укулары ишетелеп тора. Габдулланың гаҗәпләнүенә каршы, Зөһрә апа анда кермәстән, аны мулла абзыйның үз өенә алып кереп китте. Алар 6 почмаклы өйнең аш-су хәзерли торган ягындагы киң сәкеле зур гына бүлмәгә керделәр. Алар кергәндә, сәке өстендә абыстай кулына озын чыбык тотып утыра. Аның тирә-ягында эреле-ваклы кызлар һәм 1-2 кечкенә малай алларына салынган китапка карап, бер туктаусыз иелә-иелә кычкырып, һәрберсе бер үк сүзне кабатлыйлар иде. Кәлимәтен тайбәтен, ла илаһа илляллаһ, әлифсен, бисен, бигә сәкен, кәлимәтен тайбәтен. Зөһрә апа белән Габдулланы күреп, һәммәсе аларга төбәлде һәм тавышлар тынды. Сабакка китердеңме, биби Зөһрә, дип сорады көчкә генә борылып, калын гына тавышы белән остабикә. Юанлыгына һәм авыр кузгалышына карап, Габдулла аны ташып утыра торган апара чиләгенә охшатты. Шулай дигән идек, абыстай, диде бераз каушабрак Зөһрә апа. Кабул күрсәгез. Бу шул Өчиле хәзрәте кызының улымы инде? Бик кечкенә түгелме соң? Быел язын 6-сы тулып, 7-нчегә чыкты инде. Аның буе гына кечкенә. Аннан соң ир балалар белән укытырга иртә икән. Шунда сезнең янга, кызлар янына йөри торсын дидек инде. Шул арада Зөһрә апа ашъяулыкны чишеп, икмәкләрне алды да, менә сәдакасы итеп алып килгән идем, абыстай, диде. Икмәкләрне абыстай кушуы буенча киштәгә илтеп куйганнан соң, Зөһрә апа әлеге бер тиенне абыстайның кулына илтеп төртте. Абыстай догага кул күтәрде. Аның артыннан Зөһрә апа һәм сәкедә тезелеп утырган бөтен кызлар кулларын күтәрделәр. Аллаһы әкбәр, диде сузып кына сабак абыстайы һәм куллары белән битен сыйпап куйды. Ярар, Алла разый булсын. Атнага бер тапкыр 2 пүлән утын, 1 шешә кәрәчин китерер. Калганын тагын үзегез белеп бирерсез. Әнисе чыгып китте. Габдулла мәптектә калды. Баланың тормыш китабында өр-яңа бит ачылды. Габдулла шәкерт.
Икенче кисәк. Әнисе артыннан ишек ябылу белән, Габдулланы абыстай үз янына чакырып алды. «Кая, китабың бармы?» дип сорады ул. Габдулла букчасыннан әлеге битләре коелган иман шартын алып күрсәтте. Абыстай үзенең баш тирәли җеп белән әйләндереп бәйләгән күзлеген маңгаеннан күзләренә төшереп куйды да, китапны кулына алды. Башын артка ук чөеп, китапны киресе белә тотмаганмы икәнен аерырга тырышты. Берничә тапкыр әйләндергәләгәннән соң ул, ниһаять, китапның бисмилласын табып, чама белән шуның астындагы юлларның берсенә бармагы белән төртте дә, «Менә монда кара, күрәсеңме?» дип сорады. Габдулла аның төртеп күрсәткән җиренә карады. Бармак кәкре-бөкре ниндидер билгеләрдән торган юлларга түгел, бәлки бөтенләй буш урынга күрсәтеп тора иде. Шуңа күрә Габдулла табигый рәвештә «Юк, күрмим» дип җавап бирде. «Нәрсәне күрмисең? Күзеңне ачыбрак кара», диде тавышын күтәребрәк абыстай. Аннан тагын тынычлана төшеп дәвам итте. «Укып бар минем арттан, я? Әлиф, би, ти, си, җим, хи». Габдулла каушабрак, акрын гына тавыш белән абыстай әйткәнне үзенчә кабатлый барды. «Әлпи, тиси, җимхи». Ул арада кызлар, абыстайның Габдулла белән мавыгуын күреп, үзара нидер чыш-пыш сөйләшә һәм көлешә башладылар. Абыстай кинәт аларга әйләнеп: «Менәвәрә, менә бу егетне яныңа утырт та, сабагын өйрәт» дип, ул Габдулланы 11-12 яшьләр чамасындагы бер кызга тапшырды. Менәвәрә дигән кыз бик канәгатьләнеп, Габдулланың өйрәтүчесе булырга риза булды һәм аны янына утыртып, китапка карар-карамас өйрәтеп алып китте. «Әлпи, тиси, җимхи, ыхызал». Гаҗәп! Габдулла бу кызны тизрәк төшенде һәм аның артыннан бик иркен ияреп китте. Ыхызал, дәл, рәзи, синшин, сатзат, фиқап. Тик ул бер нәрсәне генә аңламады. Ни өчен бу сүзләрне әйткәндә китапка карарга кирәк? Китапка карамый гына әйтү җиңелрәк бит. Шулай итеп, Габдулла гыйлем дөньясына аяк басты. Унике битлек нәни генә иман шарты Габдуллага кыш буена җитте. Иң элек балалар әлпи-тисине 2-3 атна чамасы такмакладылар. Аннан соң тагын бер ай узды. Балалар әсен бигә сәкен би дип 2 юллык әбҗәтне һәм иман кәлимәләрен шактый йөгерек һәм шома иҗекли башладылар. Ләкин күбесе такмаклаган чагында китапны ни өчен күз алдында тотып торырга кирәклекнең мәгънәсен һаман төшенмәде һәм төшенүнең кирәген дә тапмады. Китап һәм аның эчендәге кәкре кара билгеләрнең сере һаман сер булып кала бирде. Әмма берничә бала, шулар эчендә Габдулла, такмаклана торган сабак белән китаптагы кара билгеләр арасында ниндидер бәйләнеш барлыгын сизеп алдылар. Тора-бара бу аларга тавышны шушы кара билгеләргә каратып үзгәртергә һәм алар арасындагы аерманы белә башлауга, ягъни хәреф аерырга ярдәм итте. Ләкин моның серенә балалар үз акыллары белән ирештеләр һәм абыстайның монда бернинди катнашы булмады. Ник дисәң, язу-сызуны абыстай үзе үк белми иде.
Ул үзе шундый ук мәктәптә укыган һәм иман кәлимәләре белән намаз укый торган догаларны ятлап алганнан соң, аны укудан туктатканнар. Җитте. Шуннан артыгының кызлар өчен кирәге юк. Кызларны уку язуга өйрәтсәң, егетләргә хат яза башлыйлар алар. Китап тану һәм яза белү ул фәкать мулла булырга җыенган галимнәр өлеше. Инде язарга өйрәнүгә килгәндә, аның кирәклеге турында балаларның да, олыларның да хәбәре юк иде. Шуңа күрә Габдулланы берәү дә язарга өйрәтмәде. Аның иләп куйган он өстенә бармагы белән язган беренче язуы үз-үзеннән килеп чыкты. Анысы булай булды. Бер көнне сабакның иң кызу вакытында абыстайны ашыгыч рәвештә өшкерергә чакырдылар. Сабакларыгызны укый торыгыз, мин хәзер кайтырмын дип ул чыгып китте. Үзләре генә калган кызлар, китапларын бер якка куеп, утырган җирләреннән арка сугыш уйнарга керештеләр. Әмма бер нәнирәк кызның аркасы авыртуга чыдый алмый елап җибәрүе бу уенның шунда ук киселүенә һәм икенче уенга күчүгә сәбәп булды. Фәйрүзә исемле 14 яшьлек усал гына кыз абыстай урынына барып утырды. Һәм яулыгын нәкъ абыстайча маңгаена төшереп бәйләде дә, кулына аның чыбыгын тотып, тавышын аныңча калынайтып, сабак тыңлатырга кереште. Гомуми көлеш астында икенче кыз аңа сабагын тыңлатты. Кәлимәтен тайбәтен, безнең әни бай хатын, изүе тулы тәңкә, борыны тулы. Сәкедәге кызлар һәм малайлар йыгыла-йыгыла көлештеләр. Кызык моның белән генә бетмәде әле. Ике кыз Габдулланы мич алдына алып кереп, аңа корым белән мыек сыздылар, башына сөлгедән урап чалма кидерделәр. Кулына комган тоттырдылар да, үзләре тиз генә кереп, «Мулла абзый кереп килә» дип, сәкегә менеп утырдылар. Бу хәйләне сизгәне дә, сизмәгәне дә, һәммәсе китапларын кулларына алып, укыганга салыштылар һәм куркынган сыман күз кырыйлары белән генә ишеккә төбәлделәр. Мич артыннан мулла абзыйча, ләкин нәзек кенә тавыш белән кемдер тамак кырды. Шуның артыннан ук аралыктан комган күтәреп, зур чалма кигән кечкенә гәүдәле, корым белән мыеклар сызган Габдулла килеп чыкты. Сәкедәгеләрнең алданганнары да, алданмаганнары да шаркылдап көлә башладылар. Габдулла комганын куеп, нәкъ хәзрәтчә әшһәдесен укый-укый, җиңнәрен сызганды да, абыстай булып утырган кызга карап, «Кара әле син, комганга җылы су салып бирче, тәһарәтемне яңартып алайым» диде. Тыелгысыз көлеш астында комганга су салынды. Аннан соң кызлар, «Хәзрәт, хәзрәт, акылың бармы әзрәк» дип, аның киеменнән һәм чалма койрыгыннан тарткаларга тотындылар. Габдулла бүлмә буйлап аларны куып йөрде, чәч толымнарыннан эләктереп тартты. Уен тагын белмим нинди төсләргә кергән булыр иде. Әмма шунда абыстай кайтып керде. Һәммәсе дигәнче сәкегә менеп утырдылар һәм бер ни дә булмаган төсле иелә-иелә сабакларын такмаклый башладылар. Габдулла әлбәттә үзенең кыяфәтен алыштырып өлгерә алмады. Ул абыстайны башындагы сөлге чалмасы һәм кап-кара мыеклары белән каршылады. «Бу нәрсә бу?» дип кычкырып җибәрде абыстай һәм ачулы күзләре белән кызларга карады. Кызлар Габдулланы яңа гына күргәнгә һәм бер ни дә белмәгәнгә салыштылар. Нәтиҗәдә, бөтенесе өчен Габдулла үзенең колагы белән җавап бирде. «Икенче тапкыр борып кына калмам, өзеп чыгарырмын колагыңны» дип кисәтте абыстай. Ләкин борган хәтлесе дә Габдуллага артыгы белән җитте. Ул колагының әрнүенә түзә алмый, үртәнеп,
өенә китте һәм юл буе абыстайны үзенчә каргап кайтты. Апара, апара, апара. Әмма бу ут булып кызып торган колак белән ничек өйгә кайтып керергә? Кем борды дип сорарлар. Кем икәнен әйткәч, ни өчен икәнен әйтеп бирергә туры килер. Шуңа күрә ул колагының кызуы бераз суына төшсен өчен ындыр артыннан уратып кайтты. Ләкин бу саклыкның кирәге булмады. Ул ишекне акрын гына ачып, өйгә килеп кергәндә, анда беркем дә юк. Әнисе куна өстенә иләп куйган онын сәкедә калдырып, үзе каядыр чыгып киткән иде. Габдулла букчасын элеп куйды да, ни өчендер куна янына килде. Иләнгән онның чит-чите тип-тигез булып, такта өстенә җәелә төшеп тора иде. Габдулланың шул тигезлек өстенә бармагы белән сызасы килде. Һәм ул үзенең теләген шунда ук җиренә дә җиткерде. Ул сызган сызыгына бераз карап торды да, аның өстенә очып барган кош сыман бер кечкенә сызык сызып куйды. Бу иман шартында күрсәтелгән калын әлифкә охшап чыкты. Юл буе кабатлап кайткан сүзнең баш хәрефе шушы бит инде. Аннан соң Габдуллага П хәрефе кирәк булды. Ул уйланып калды. Китапта андый хәреф юк иде. Ниһаять, Габдулла аны Ф хәрефе белән алыштырды. Р һәм А хәрефләре үз-үзләреннән язылдылар. Афра дигән сүз килеп чыкты. Зөһрә апа килеп керде. Ул он өстенә язылган язуны күреп, бу нәрсә? Ни яздың булай дип сорады. Апара дип җавап кайтарды Габдулла. Бер көнне Габдулланы мәктәптән кайтуына өйгә кертмәделәр. Ишекне ачуга эчтән күрше Җаббар хатыны Миңлебикә йөгереп килде дә, аны җиңел генә күкрәгеннән этәреп: "Габдулла, күгәрченем, бар әле син безгә кереп тор, монда керергә ярамый" диде. Һәм ишекне ябып, хәтта бикләп куйды. Әллә Сабира апаның җене әйләнеп кайтты микән дип курыкты Габдулла һәм тиз-тиз Җаббар абзыйларга йөгерде. Җаббар Сәгъди абзый йорты белән янәшә генә. Үзенең җир идәнле кечкенә алачыгында хатыны һәм берсеннән-берсе вак 5 баласы белән бик ярлы көн итүче кызык кына холыклы кеше иде. Саргылт җирән мыегына һәм кашларына карап, аны авылда Сары Җаппар дип йөрттеләр. Гомер буена ул җирсезлек һәм атсызлык белән интекте. Шулай да ия башның Әсәд бай ялчылыкка чакыргач, ул бармады. Чакыруыңа рәхмәт, Әсәдулла абзый. Әмма бара алмыйм. Әти картның васиятен тотам дип җавап кайтарды ул тегенең тәкъдименә. Аның атасы чынлап та кышкарда кытат суккан җирдә тамак ялына эшләгән. Сәламәтлеге бетеп, үзенең атасы Сәйет карт йортына кайтырга теләгәч, бай аны җибәрмәгән. Яллаган чакта мин сиңа 17 сум акча бирдем. Шуны түлә дигән. Каян алып түләсен? Эшләгән дә эшләгән бу. Ниһаять, Сәйет карт ничектер акча табып, улын байдан түләп алган һәм байга бармагыз, кайта алмассыз, чабата тукыгыз дип, балаларының балаларына васият әйтеп калдырган. Җаббар ялкау булмаган. Ул чабатасын да тукыган, чана табанын да бөккән, киянтәсен дә, тик һаман да дөньясына җиткерә алмаган. Бер көн моның өенә атасы белән бер туган тутасы, кибет тотучы Сәхип Җамал, авылда аны Юан Сәхип дип йөртәләр, килеп чыккан. Моңарчы туган итеп бер килеп карамаган Сәхипнең кинәт килеп чыгуына Җаббар һәм аның хатыны аптырап калганнар. Тутасы белән энесе арасында шундый әңгәмә булып алган.
Я ярар, белмәгәнгә салышып, бозау кебек мөгерәп утырма. Җизнәң мине өеннән куып чыгарды. Ярар, хәерле булсын, әллә ни үпкәм юк. Үземнең дә катымша белән тору тәкатем калмаган иде. Менә бүген, менә иртәгә китәм дип тора идем. Эш анда түгел. Эш менә нәрсәдә, туганкай. Миңа үз башыма бер оя корып кереп утырырга кирәк. Шулай инде, тутакай, шулай. Син быел иманаңның яртысын Хафизга уҗым көйе саткансың дип ишеттем. Саттым шул, анысы дөрес. Нигә саттың? Нәрсә ашарсың? Менә шул. Ашарыма булмаганга саттым. Ашарына булмаган кеше җир сатамы ни? Сезнең кебек акчалы, икмәкле кешеләр сатмый шул. Җир бит ул. Күк түгел инде. Мин әле мөлкем булса, җирем өстендәге күкне дә сатар идем. Әнә син ниләр сөйлисең? Сөйләрсең шул башыңа төшкәч. Нигә сиңа минем җирем кирәк булды әле? Син тәкәббер кеше. Авылда сине бер дә юкка ярлы тәкәббер дип атамаганнар. Ярлы шул. Тәкәббер шул. Ярар, мин синең белән талашырга килмәдем, Җаппар. Мин сиңа агайыны итеп, яхшы ният белән килдем. Килгәнсең икән, төкле аягың белән. Җаппар, карале, игенең, мал-туарың булмагач, сиңа ындыр белән абзар каралты нигә? Ә ул сиңа нигә кирәк? Сат миңа ярты урыныңны, каралтылары ниләре белән. Күпме сорыйсың? Хак ярым хак, пот ярым борчак. Үзеңнең чама ничек? Мин булай уйладым, Җаппар. 10 сум акча, малайларың ыштансыз йөри, шуларны бөтәйтеп бирим. Хатыныңа шәл яулык, үзеңә 5 гөрәнкә шикәр, 1 такта чәй. Булдымы? Алдын-артын уйламый, күп әйтеп ташладым ахры. Шушы урында Җапбарның хатыны Миңлебикә түземсезләнеп сүзгә катыша. Юк, сатаммысың? Шулар өстенә яңадан 5 пот он кушып бирсәң дә сатасым юк. Җирдән дә колак как. Инде килеп, йортыңны пранзаран китер. Ул ни дигән сүз? Кит тузга язмаганны. Шул сөйләшүдән килеш алмый, Сәхип чыгып китә. Һәм табакка аслы-өсле 2 кат кәрәзле бал салып, староста хатынына бара. Ирең өйдә юк икәнне белеп килдем, Миңлекамал. Әйдә әле, аулак өй итеп, бер чәй эчеп алыйк, ди ул. Бер табак балны күргәч, Миңлекамал йөгерә-йөгерә самавар куеп йөри. Чәй янында бар да хәл кылына. Староста волостьтан кайткач, беренче эше итеп Җапбарга килә һәм аңа түләнми калган иманы акчасы белән страховойны иртәгә үк китереп түләү шартын куя. Югыйсә, эшнең волостька җитү ихтималы бар. Эшең шәптән булмас, арка тиреңне суеп алырлар, ди ул. Җапбар тегендә йөгерә, монда йөгерә, Сәхипкә барып җитә, каралтыларын сатарга була. Әмма Сәхип инде кире уйлаган. Көч-хәл белән Сәхипнең бер көн биргән бәясенең яртысына төшеп, Җапбарның нигезендәге ярты урыны абзар каралтылары белән сатыла. Җапбар көч-хәл белән бурычтан котыла. Елама, хатын, ди ул Миңлебикәне юатып. Сер бирмә. Баш исән булса, мал табылыр. Шуларның чыбыгы астына ятаммысың? Аллам сакласын. Каралтысыннан колак каккан Җапбар кәҗәсе белән кош-кортны да өенә кертә. Менә хәзер бөтен хуҗалык күз алдында, дип ул хәтта бу хәлне үзенчә аклап та куя.
Кырлайның мәзәкчесе Заһид Жаббарның өйен күреп: «Жаббар күрше, әйт әле син миңа, бу кош-корт синең өеңдә яшиме, әллә син аларның кетәклегендә яшисеңме?» дип сорый. «Тәкъдирең шул булса, тавык кетәклегендә дә яшәрсең», ди Жаббар. «Ярый әле, патша хәзрәтләренең мәрхәмәте киң. Менә бу көн нурына имана түләргә боерык чыгарса, нишләрсең? Әнә кала җирендә суны сатып ала башлаганнар ди инде». Өйе тар булса да, күңеле киң Жаббарның. Балалар белән сер бүлешүгә хәтле кеше күңелле ул. Авылның бер баласы аның өенә килеп кердеме, ул аны шәй эчерми җибәрми. Габдулланың да аңа кереп бер-ике тапкыр шәй эчеп чыкканы бар. Бу юлы да ул Габдулланы күптән көтеп алган кунагы шикелле итеп каршылады. Әбделкәрим, ни хәл? Әйдүк, түрдән уз, диде. Ул Әбделкәрим түгел, Габдулла, дип төзәтте улы Тимри һәм көлеп җибәрде. Тимринең сеңлесе Әсмә белән энесе Гыйлемхан өчен дә бу кызык булды. Алар Габдуллага юри: «Әбделкәрим карале, Әбделкәрим кил әле» дип берничә тапкыр дәштеләр һәм үзләреннән үзләре кызык табып көлештеләр. Аларга кушылып Габдулла да елмайды. «Әйе ләбаса, Габдулла», диде таркау гына елмаеп Жаббар. Аның мәзәк якларыннан берсе кешеләрнең, бигрәк тә бала-чаганың исемен бутавы иде. Заһид мәзәк итеп сөйлиме, чынлапмы, Жаббар абзый үзенең кызына Тимерхан дип, улына Әсмәбикә дип, балаларының исемнәрен ялгыштырып дәшә имеш. Кечкенә кунагын түргә менгереп утырткач, Жаббар абзый Габдулланың исемен шунда ук оныткан хәлдә сорау бирде. «Я, Әбделкәрим, кем синең туган? Малаймы, кызмы?» Габдулла үзенә төбәлгән сорауны төшенмичә, Жаббар абзыйга карады. Әле син белмисеңме? Менә син өеңә кайтуга, әниең сиңа энекәшме, сеңелкәшме әзерләп куя инде», диде Жаббар. Һәм хәйләкәр генә елмаеп, күзен кысып куйды. Аннан соң җитди генә итеп нәтиҗә ясады. «Энекәш булсын инде, шулай булсын. Ир бала анасы губернатор, кыз бала анасы пысып ятыр дип белми әйтмәгәннәр». «Кайда пысып? Нигә?» дип кинәт кызыксынып куйды Габдулла. «Пысып ятыр» дип әйткән сүз ул, ягъни кыз бала җирсез калыр. Нигә дисәң, хатын-кызга закон буенча җир бүленми. Алар ирләрнең сул кабыргаларыннан яратылганнар. Сугышка бармыйлар янәсе. Менә ничек бит ул. Син инде бәлкем, ни өчен кызларга җир чыкмый? Алар ашамый торамыни дип сорарсың. Бусына инде мин сиңа берни әйтә алмыйм. Моны сиңа шул законны чыгарган патша хәзрәтләр дә әйтә алмый. Шулай улым. Яле, менә бу чәйне эчеп җибәр». Габдулла өенә кайтып кергәндә, чыннан да түр башына кабык бишек асылган. Аның эчендә Габдулланың энекәше вә дип, авызы белән ияген бер итеп елап ята иде. Ниһаять, кыш та үтте, укулар да бетте. Үзенең матур килүе белән күп нәрсә вәгъдә иткән яз кешеләрнең күңелләрен күтәреп җибәрде. Алар сабан туена хәзерләнә башладылар. Иң элек, быел наборга керәсе никрутлар өй сайын бүләк җыеп, сабан туе өчен махсус ашытылган балны эчеп, күңел ачып йөрделәр. Иртәгә сабан туе дигән көнне кичкә таба малайлар Миркәйләр тыкрыгы янындагы бүрәнәләр янына җыелып, йөгерешеп һәм көрәшеп карадылар. Монда яшьтәшләре Әһли, Тимри, Гариф белән бергә Габдулла да катнашты. Ул җиңнәрен сызганып, нечкә генә беләкләрен малайларга күрсәтеп мактанды. «Минме?
Моның белән суқсаммы, теләсә кемнең җенен өзәм, йөгерешсәм, сезне 1 чакрым артта калдырам. Көрәштә дә, йөгерештә дә ул әлбәттә иң артта булмады булуын. Әмма шул ук вакыт берәүнең дә җенен өзә алмады һәм берәүне дә 1 чакрым артта ташлап килмәде. Ләкин шулай да малайлар Габдулланың мактануыннан көлмәделәр. Алар аның уены-чыны бер, мәзәкчел, шуның белән бергә акыллы малай икәнен беләләр һәм аңа ниндидер эчке мәхәббәт саклыйлар иде. Сабан туе дигән көнне әнисе Габдулланы гадәттәгедән иртәрәк уятты. Улым, әнә малайлар сабан туе котлап чыкканнар инде. Син дә чык дип, ул Габдуллага авызын бөрмәләндереп бау белән тарттырган кечкенә капчык тоттырды. Габдулла күкәй җыюны тегермән янындагы урамнан башлады. Иң элек ул яңа гына башка чыгып, кечкенә өй салып кереп утырган Бикшәнтәй Миргалименең коймасыз өенә керде. Кыяр-кыймас кына баскычка якынлашкан Габдулланы Миргалимнең яшь кенә хатыны өй эченә чакырып алды. Өй эчендә җиһаз әле юк дәрәҗәсендә аз. Әмма булган кадәресе кечкенә калай самавар, җиз комган белән ләгән һәм киштәдәге 1-2 савыт-саба бик якты итеп тазартылган, 2 тәрәзәнең берсе өстенә башы чуптарлы бирнә сөлгесе атландырып эленгән иде. Әлеге хатын күптән таныш кешеләр сыман ягымлы чырай белән Габдулланы сәкедә киез өстендә аяк бөкләп чәй эчеп утыручы ире Миргалим янына табынга чакырды. Габдулланың тартынып утырырга теләмәвен күреп, аны артык кыстамады. Киштәдәге буяп куйган берничә күкәйнең берсен алып, Габдуллага китереп тоттырды. Башка көннәрне дә кил. Сыебыз булмаса, ачык чырайыбыз булыр дип, килен кеше һәм аның артыннан Миргалим Габдуллага елмаеп карадылар. Бу карауда яңа гына бергә яши башлаган 2 яшьнең Габдулла кебек кечкенә, матур гына ул булдыру теләге чагылып тора иде. Әмма аларның якты чырае йомырка җыярга беренче ел гына чыккан Габдуллага кыюлык бирде. Икенче йортка инде ул батыррак керде. Дөрес, бөтен өйләрдә дә буялган йомырка булмады. Кайберсе бармак сыман озынча кызыл билле прәннек, кайберсе сәдака итеп ярты тиен яки 1 тиен бакыр тоттыргалап чыгардылар. Әмма бөтенесеннән бигрәк Габдулланы кергән бер өйнең үзенә башкалыгы, аның төрле кешеләре һәм аларның бәйрәмгә мөнәсәбәтләре кызыксындырды. Күп кенә өйләрдә бүген җанлылык, күтәренкелек күзгә чагыла. Кешеләр гадәттәгедән кычкырыбрак, көлешебрәк сөйләшәләр, бер-берсенә җыр сүзләр әйтешәләр. Өйләрдә шаулап утырган самавар белән мичтәге коймакның таба өстендә майга кызып четердәү тавышлары бергә кушылалар. Кайбер өйләрдә башка авыллардан килгән кунаклар сәкет утырып, чәй эчеп утыралар. Ирләр сабан туе өчен махсус ачытылган балдан авыз итеп куйганнар да, кызарышып та өлгергәннәр. Ләкин бу бар өйдә дә түгел. Үткән көзне тимер юл сала торган җиргә эшкә киткән Хәйрулланың өендә анасы карчык кына калган. Ул улыннан килгән азмы-күпме акча белән авылда шактый авыр гомер кичерә. Сабан туе шатлыгы аның өенә килеп җитми. Нәрсә аңа сабан туе? Габдулла аның хәлен белмичәрәк килеп керде. Карчык аның ни өчен килгәнен дә аңламады. Күзенең зәгыйфлеге өстенә ул колакка да катырак иде. Ни дисең, улым, дип каршылады ул әле берни дә дәшергә өлгермәгән Габдулланы. Әниең җибәрдеме? Бирәсе тозым бар иде шул. Теге чүпрәк җыючы килеп чыкса дип, җыеп куйган чүпрәкләрем бар инде барлыкка. Шуларны сатсам тозлык кына булыр иде. Әниеңә шулай дип әйтерсең инде, яме? Ачуланмасын. Нишләсен? Габдулла я дип башын селекте дә, карчык өеннән чыгып китте. Аннан ул хуҗалары каядыр читкә эшкә чыгып киткән
һәм тәрәзә ишекләре бөтенләй кадакланган берничә өй яныннан узды. Авылның яңа бае белмим Хафиз йортына килеп җиткәндә, Габдулла иптәше Әһлине очратты. Әһли шулай ук күкәй җыярга чыккан һәм Хафиз өе янында тукталып, керергәме юкмы дигән сыман аптырап тора иде. Габдулланы күргәч, ул шатланып китте һәм аның икеләнүе дә бетте. «Әйдә керәбез», диде ул. «Үткән ел ул безгә бал ашатып чыгарган иде. Былтыргы балы бетмәгәндер әле аның». Ике иптәш белмим Хафиз йортына кереп киттеләр. Хафизның йорты чынлап та башка йортларга караганда иркенрәк, мал-туар белән тулы, биек нигезле кара-каршы ике өй, бакча, аның эчендә ак мунча, өйләре дә, мунчасы да таза эре бүрәнәләрдән салынган, келәтләре дә шулай ук. Келәт ишекләрендә икешәр бик, икешәр йозак. Йозаклары да ниндирәк, һәр берсе яртышар потлы гер ташлары кебек асылынып тора. Ләкин шул гынамы? Казанның Ибраһим бай йортын һәм аның бакчасын күргән Габдулла өчен бу аз. Бәлки Хафизның шаккатырлык байлыгы ындыр артындагы бакчасында һәм умарталыгындадыр. Габдулла моны уйлап бетерергә өлгермәде, келәтнең лапаска караган ишеге янында кемнәрдер шаулашып алдылар. «Сала төш, Хафиз абзый. Булды, менә киртләштән дә узып китте. Капчык исәбенә дә бераз. 10 ярым гөрәнкә, китер капчыгыңны». Балалар тавыш ягына борылдылар. Келәтнең ачык ишеге алдында, зур гына бизмән янында, бит-куллары онга буялып беткән берничә кеше он үлчиләр иде. Арадан ак яулык бөркәнеп, аның өстеннән киез эшләпә кигән карт кына хатын сукранган сыман. «Ярар, Хафиз, Алла разый булсын. Тарттыру белән китереп тапшырырбыз. Көттермәбез, Алла насыйп итсә. Әҗере белән бергә», диде дә, капчыкны тотып, капкадан чыгып китте. Битенә һәм борынына он буялган, шуның аркасында мәзәк сыйфатка кергән Хафиз бай, карчыкның рәхмәтенә җавап биреп тормастан, икенче бер кара сакаллы кеше белән он үлчәргә тотынды. Шуңа күрә аның Габдулла һәм Әһли белән мавыгырга вакыты булмады. Габдулла иптәшенә карап алды. Ягъни, нишлибез? Әһли аның җиңеннән тотып ак өй баскычына тартты. Ләкин ул арада бер хатын, хезмәтче хатын булса кирәк, ялт итеп торган җизләгән күтәреп, баскычтан ашыгып төште дә, аны-моны күрмәстән, юл өстендә торган Әһлигә килеп бәрелде. «Йөрмәгез әле монда комачаулап», дип, ул җитез генә сукранып алды һәм балаларны бер якка тибәреп, келәткә таба узып китте. Габдулла белән Әһлигә бер генә нәрсә калды — чыгып китү. Һәм алар капкага таба борылдылар. Ләкин шунда бер хәл аларны кызыксынып, тукталып калырга мәҗбүр итте. Келәт белән капка арасындагы койма ашыгыннан кемдер тәкәрлек тавышына охшатып, шыпырт кына «тырр-тырр» дип куйды. Балалар борылып карадылар. Анда койма күләгәсенә кертеп туарылган һәм керт-керт печән ашап торган ат, аның янында зур гына тарантас. Тарантас эчендә кырын яткан килеш 20 яшьләр чамасында бер таза гына егет малайларга карап көлеп тора. Егетнең хәйләкәр генә елмаеп кысылган, шул ук вакыт яхшы ниятле күзләре балаларны бер юлы үзенә тартты. Габдулла белән Әһли бер-берсенә карашып куйдылар. Ягъни, бу кешегә без нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш? Ул арада егет бармагы белән изәп, тегеләрне үз янына дәште. Малайлар тарантаска якынлаштылар. Егет кесәсеннән бер уч чикләвек алып, аны малайларның учларына салып чыкты.
Сез бүген Хафиз абзый тирәсендә йөрмәгез, диде ул шыпырт кына. Аның бүген күзенә ак-кара күренми. Ник дисәң, ул бер юлы әллә ничә төрле эш алып бара. Йорт тулы кунак, аларны хөрмәт итәсе, сыйлыйсы бар. Монда алыш-биреш, сәүдә. Җитмәсә, Ак өйдә Зимләмир белән урман караучы утыра. Әнә никадәр эш әйләндерә Хафиз абзагыз. Уен эшмени. Аннан соң ул бөтен әйткәнен мәзәккә әйләндереп, тагын бер тапкыр тәкәрлек тавышы чыгарып куйды. Егет Габдулланың тәмам күңеленә ятты. Һәм ул ихтыярсыз: "Абый, син кем?" дип сорады. "Минме?" диде егет һәм рәхәтләнеп бер көлеп алды. "Мин шундый бер кирәкле кишер яфрагы." Алар өчәүләп көлештеләр. Аннан егет чынын әйтеп бирде. "Казанның Сәгыйтҗан байны ишеткәнегез бармы? Булса менә шул. Мин аның кучеры идем. Үз авылыма каралырга дип кайттым менә. Аннан соң монда Сөнгать дигән шәкертне алып килдем. Сәгыйтҗан байның якын кешесе ул. Бик укымышлы кеше югыйсә. Бай мәдрәсә салдыра. Бу инде шуның хәлфәсе. Хәзер ул авыл сайын йөреп шәкертләр җыя. Шәкерт булырга теләсәгез, пожалуйста, ул сезне утырта да алып китә. Ул аңа сабан туеннан да җиңел. Менә мине дә алар бер тапкыр шулай шәкерт итәбез дип алып киткәннәр иде." "Иттеләрме соң?" "Иттеләр. Кызларга хат язарлык та укып булмады." "Укытмадылармы?" "Кая?" Аннан соң алар тагын бер тапкыр очрашырга булып аерылыштылар. Габдулланың капчыгы күкәйләр белән тулган, аннан Хафиз бай йортыннан соң аның башка йортларга кереп йөрү теләге дә сүнгән иде. Ул чатта дусы Әһлидән аерылды да, инеш буйлап өенә таба юнәлде һәм үз урамнарына чыгу өчен Җаббарлар тыкрыгыннан борылып менеп китте. Юл буе ул үзенең Сәгыйтҗан бай күчере белән очрашуын һәм аның әйткәннәрен уйлап кайтты. Сөнгать шәкерт. Кем икән ул? Шәкерт булгач, ул инде мөгаен безнең теге сәхаби төсле күзләрен йомып бәйет укый беләдер. Тик менә аның кебек күзләрен борын төбенә китерә яки колакларын селкетә белә микән? Сәгыйтҗан бай? Туктале, тукта. Теге кышны Әптелбәрне сеңлесе Нәсимә белән чанага утыртып алып киткән кеше дә Сәгыйтҗан бай иде бит. Юк, Сәгыйтҗан бай түгел. Аның күчере иде. Күчере? Әллә шушы абыймы? Юк, Габдулла аны хәтерләми. Дөресрәге, ул аңа анда әһәмият бирмәгән. Дусы Әптелбәр белән аерылышу кайгысына тарган иде ул анда. Туктале, кем? Әбделкәрим бит әле син, дип дәште шул вакыт кемдер. Габдулла уйларыннан айнып китте һәм тавышка таба әйләнде. Үзенең капкасы төбендә бишмәтен иңенә салган, башындагы кәнәтилле иске кәләпүшен кырынайтып кигән Җаббар басып тора һәм сөйләнә иде. "Әгәр дә мәгәр минем өйгә дә кагылып китсәң, Җаббар абыеңның сиңа биреп чыгарырлык күчтәнәче булмас идемени. Ярамый алай, бер дә ярамый. Үзең мәхзүм кеше. Әйдәле." Габдуллага керергә туры килде. Өйдәгеләр кайсы кая таралып беткән, әмма өйдә бер җан иясе дә калмаган дип әйтеп булмый. Ябык кына хәйләкәр һәм усал күзле кәҗә бәтие мич башында ал аякларын ике якка аерып баскан хәлдә керүчеләргә карап тора иде. "Һайт сине, кая мендең анда?" дип кычкырды аны күрүгә Җаббар. Бәти шунда ук тиз генә кире борылып, мич артына төшеп китте һәм әледән-әле кабыргасына төшкәли торган каен таякны чамалап булса кирәк, ябык кына сыртын җыера төшеп, ишектән чыгып качты.
Син минем турда алай начар уйлама, кем Әптелкәрим дип сүз башлады Җаппар. Әйтик, Әсәд байныкы яисә белмим Хафизныкы хәтле дәүләтем юк минем. Ансы дөрес. Әмма ләкин мин байларның бәхетен көнләмим. Нигә дисәң, байның үз карунлыгы үзен ашый бит. Аждаһаның эчкән саен сусыны кабара дияне. Бай бит ул бирән йоткан кебек. Ашаган саен ашыйсы, эчкән саен эчәсе килеп азап чигә. Мин алай интекмим бит, Әбделкәрим. Ул рәхәтләнеп бер көлеп алды һәм өстәп куйды. Дәшмә инде, әйдә, шым бул. Теләсә нишләсеннәр үзләре. Җаббар мич алдына тезелгән 5 күкәйнең икесен алып, Габдуллага сузды. Ал менә бу күкәйләрне. Җиңгәң үзе ашамый тозга алыштырыйм дип җыйган күкәйләр бу. Ләкин мин әйтәм, Миңлебикә, пешереп куй әле син аларны миңа. Тозны нәрсәгә алыйм ди бу? Мин әйтәм, бераз гына тозсыз да түзәрбез. Әмма Сабан туе көнне малайларны сөендермәгәч, мин әйтәм, бу нәрсәгә ярый? Ягъни, Хафиз байдан минем кай җирем ким? Ярлы тәкәббер син ди миңа җәмәгатем. Юк, мин әйтәм, бу тәкәбберлек түгел. Мин тегеләр төсле капйот түгел. Менә шул гына. Алар якынлашканда, мәйдан халык белән тулып килә. Шау-шу, җыр, гармун тавышы белән гөрләп кайнап тора. Тик бер читтә хатын-кызлар гына үз башларына бер чуар төркем булып, тын гына диярлек басып торалар иде. Халык артындарак бер читтә Кырлайның үзеннән һәм күрше авыллардан арбалар, тарантаслар тезелгән. Алар белән янәшә сәүдә рәте тезелеп киткән. Кырлайның үзенекеннән тыш арча һәм ашыт сәүдәгәрләре арба өстендә яки җиргә чыпта җәеп, көнбагыш, чикләвек, кәнфит, прәнник, кипкән өрек, кәҗә мөгезе кебек әйберләрен күрсәтеп куйганнар. Алар янында бик кызу сәүдә бара иде. Кемнәр күкәйгә йөгерә дип кычкырды шунда десятник Шәвәли. 2 дистәгә якын малай аны шунда ук сырып алды. Габдулла белән әһли дә шулар эчендә иде. Ләкин десятник аларны сез әле кечкенә дип айырып калдырды. Булар ризасызлык белдерү теләге белән авызларын ачканнар иде ачуын. Әмма Шәвәли абзыйның йөзендәге гаять эшлекле җитдилекне һәм аяусызлыкны күреп, авызларын кире яптылар. Улым, Габдулла дип дәште Сәгъди абзый Габдулланы табып, һәм аны сәүдә рәте буйлап алып китте. Күрәсеңме, диде ул Габдулланың игътибарын сәүдә рәтенә юнәлдереп. Ни хәтле мал диген? Әтнә базары хәтле бар бу. Акчаны җыеп алып китәләр инде булар. Аның акчага кагылган соңгы сүзләре Габдуллага ни өчендер сыкранып чыккан сыман тоелды. Һәм ул әтисенең Сабан туе күчтәнәче алып бирүеннән өметен үк өзеп куйды. Ләкин Сәгъди абзый табигате белән саран түгел. Шуның өстенә ул бала җанлы иде. Тик азмы-күпме акча чыгар алдыннан бераз гына сыкранып алу аның икенче табигатеннән, крестьянлык табигатеннән килеп туган бер гадәт иде. Габдулланың шатлыгына каршы Сәгъди абзый шунда ук аңардан: "Я, нәрсә алып бирим үзеңә?" дип сорады. Һәм бу юлы Габдулла аның тавышында үзенә карата иркәли торган җылылык сизде. "Чуклы кәнфит", диде Габдулла күп уйлап тормастан. Бу аның Казанда Ташъяк ярминкәсендә күргән, ашый алмый калган кәнфите иде бит. "Чуклы кәнфит димсең?" дип кайтарып сорамый булдыра алмады Сәгъди абзый. Чөнки ни дисәң дә кәнфитнең чуксызы яки кызыл билле прәннек тегеңәрдән арзанрак иде. Шулай да ул бер генә төймәсенә каптырылган тунын, бу аның бердән-бер яхшы киеме булганга, ул аны язгы һәм хәтта җәйге бәйрәмнәрдә дә кия торган иде. Ычкындырып җибәрде дә,
муенына бөти шикелле итеп тагылган күк янчыгын изүеннән тартып чыгарды һәм ике ягын чукландырып, укалы кәгазьгә төргән шәм сыман озынча кәнфитне сатып алып, Габдуллага тоттырды. Аннан соң, булган булсын дигәндер инде, ярты грәнкә әрбет чикләвеге төрдереп алды да, шуннан бер учны Габдулланың түбәтәенә салды. Кинәт төрле җирдә таркалышып торган кешеләр хәрәкәткә килделәр һәм мәйдан буласы урталыкка йылыштылар. Анда көрәш башланган икән. Сәгъди абзый Габдулланы мәйдан янына алып килде дә, аны өелешеп баскан кешеләр аша мәйдан эченә, балалар тезелешеп утырган җиргә кертеп җибәрде. Бар, тик мине күздән югалтма, тапталан итә күрмә, дип калды ул аның артыннан. Габдулла тезелешеп утырган балалар ишеннән әһли белән Гарифны күреп алды һәм алар янына барып чүгәләде. Түбәтәе белән чикләвекне уртага куеп, ул иптәшләрен сыйлады, әммә кәнфитне сүтмәде. Аны матур итеп төргән укалы кәгазе белән тотып утырасы килде. Мәйданда Габдулладан аз гына калку ике малай, яулыклар белән бер-берсенең билләреннән алышканнар да, олы кешеләр сыман ашыкмый гына йөрешәләр иде. Әхтәри белән Тимри бит, карале, дип гаҗәпләнеп алды Габдулла. Эй, Әхтәри ул көрәшә дә белми, дип, моңа бәя чыгарып куйды әһли. Яулык өчен генә көрәшә ул, дип өстәде Гариф. Габдулланың бая Әхтәригә оттырган күкәе исенә килеп төште. Ул гел хәрәмләшә, дип куйды ул. Ул арада көрәшүче малайлар кызып киттеләр. Тирә-якта тавыш купты. Аяк чалма, хәрәмләш малай. Кемдер акрынрак тавыш белән өстәп куйды. Бик старысты малайымын дигәч тә. Бу сүзләр Әхтәригә юнәлтелгәннәр иде. Көрәшүчеләр кинәт икесе бер юлы йыгылдылар һәм берсен-берсе өстерәп, җирдә бер-ике тапкыр әйләнеп алдылар. Әхтәри белән көрәшүче ябык, әммә сыгылмалы Тимри тегене җирдә калдырып үзе сикереп торды. Аның артыннан Әхтәри дә сикереп торды һәм тегенең өстенә яңадан ташланмакчы булган иде, тирә-яктан кычкыра башладылар. Бер йыгылга җитте, кая әтәчләнәсең? Якты, Җаббар малае якты. Бүләкләр биреп торучы кылгадан кечкенә бер яулыкны алып, Тимригә сузды. Әммә Әхтәри алдан өлгереп, кыргый бер сикереш белән яулыкны эләктереп өлгерде. Тагын тавыш купты. Нишли ул? Бир яулыкны. Ник бирдегез? Бүләк бирүче Әхтәридән яулыкны ала алмады. Шуңа күрә ул Тимригә аның анасыннан алган янчыкны чишеп алып бирде. Тимри малайлар янына килеп утырды. Аның күлмәге шыбыр тиргә баткан, үзеннән җылы пар бәреп тора. Ул кулындагы янчыкны әйләндергәли. Аның күзләре сөенеп карамыйлар. Безгә инде шуннан артыгы тимәс дигән сыман үгәйсенеп карыйлар. Тимри, мә дип, үзенең чуклы кәнфитен сузуын Габдулла юньле башлы искәрергә дә өлгермәде. Рәхмәт, кирәкми, дип тартынды Тимри. Биргәч ал инде, дип кыстадылар малайлар. Тимри кыяр-кыймас кына кәнфитне сузылып алды. Габдуллага кәнфиттән аерылу кинәт бик кызганыч тоелды. Ни дисәң дә, бу 2-3 ел буе ашыйсы килеп, хыялланып йөргән әйбер иде бит. Ләкин Тимринең йөзендә балкыган балаларча шатлык Габдуллага да тәэсир итте. Шуның өстенә малайлар да хуплап тордылар. Кара, кызганмады, әй? Юмарт икән. Кәнфитне кызгану хисе бер дә булмагандай җуелды. Аның урынын Тимрине сөендерүдән туган шатлык хисе биләп алды. Кемдер йөгерешчеләр килә дип кычкырды. Кешеләр аланлыкның читенә авыштылар. Габдулла шулай ук
әтисенең мине күздән югалтма дигән сүзен оныткан хәлдә, шикләвекле түбәтәен күтәреп, иптәшләре белән аланлыкка йөгерде. Мәйданга иң элек күкәйгә йөгергән малайлар чабышып килеп керделәр. Габдулланың шатлыгына узучыларның берсе аның өлкән иптәшләреннән Сафуш булды. Сафуш аңардан 2 яшькә өлкән булуга карамастан, үз ишем түгел дими, аңа дуслык күрсәтә һәм тиешле очракта һәрвакыт аны яклап чыга иде. Бу юлы да үзенең җиңү шатлыгын аның иң элек Габдулла белән бүлешәсе килде. Өлкән йөгерешчеләр килгәнне көтмәстән, ул Габдулланы сәүдә рәтенә алып китте. Анда ул җиңеп алган бүләген көнбагышка алыштырып, аны түбәтәенә салдырып алды да, яртысын иптәшенә тәкъдим итте. Әмма Габдулланың түбәтәендә әтисе биргән эрбет шикләвеге бетмәгән иде әле. Шуңа күрә ул шикләвекне иң элек көнбагышка кушарга, аннан бүлешергә киңәш итте. Һәм бу шулай эшләнде дә. Җиңү белән күңеле үсеп киткән Сафушның һич шиксез көрәшкә дә катнашып җиңәсе килде. Һәм алар көрәш барган мәйданга юнәлделәр. Син ничек җиңәсең? Берәр дугасын беләсең, име? Дип сорады Габдулла өлкән иптәшеннән. Сафуш андый дуганың барлыгын да белми. Әмма сер бирәсе килмәү аркасында беләм дип җавап кайтарды. Габдулла аңа ябышкак кебек ябышты. Миңа да өйрәт, миңа да. Ул Сафуштан бер вакыт эт куркыту дугасы өйрәнеп алган. Һәм шуннан соң эт аның үзен инде берничә тапкыр куркыткан булуга карамастан, дуганың файдасы булуына өметен өзмәгән иде әле. Аннан соң көчле булу аңа староста малае Әхтәрине йыгып салу өчен һәм аның хаксызлык белән алган яулыгын кире алып Тимригә бирү өчен кирәк. Менә нинди уй белән янып, кабынып киткән иде Габдулла. Ләкин Сафуш Габдуллага җиңү дугасын өйрәтә алмады. Шулай да үзенең андый дуганы белмәвен сиздермәс өчен булай диде. Аны берәүгә дә әйтергә ярамый шул. Нигә? Ул күчеп йөри бит. Минем көч сиңа күчә дә, үземдә калмый. Бу бөтенесен җиңә торган әфсүнле дуга Габдулланы шул кадәр кызыктырды, ул ничек кенә булмасын, аның серенә төшәргә булды. Казандагы Ибраһим бай бакчасында яшәүче бәхет кошы һәм аны бай малаеннан бер капчык алмага алышып алу планы аның исенә килеп төште. Сафуш, карале, диде Габдулла. Миндә каладан алып кайткан пәке сабы бар. Сөягендә шундый кызыллы яшелле сәдәп. Эй матур, күрсәң исең китәр. Әйдә алышабыз. Нәрсәгә? Мин сиңа шул пәке сабын бирәм. Син миңа көчеңне. Юк, ярамый. Әңгәмә ни белән ышланган булыр иде, анысы билгеле түгел. Әмма көрәш мәйданына җитеп, анда 2 олы көрәшченең бик нык тотынышуын күреп алган 2 дус шым булдылар. Һәм түгәрәк ишенә кереп чүгәләделәр дә, көрәшне күзәтергә тотындылар. Көрәшүчеләрнең берсе Хафиз йортында күргән әлеге кучер егет булуы Габдулланы бигрәк тә кызыксындырды. Аларның урыннары хатын-кыз төркеме алдына туры килгәнгә, хатын-кызның тыйнак һәм шыпырт сөйләшүе аларга аермачык ишетелеп торды. Алла, үтерде. Бигрәк югары күтәреп ыргытты. Ай-һай көч үзендә. Быел каралырга керә диме үзе? Шулай ди, әнисе бик киеп тора иде. Әнисе бер хәл, Гөләнвәр ничек икән? Көзгә туйлары буласы дигән сүз кызның аталары чыгарган имеш-мимеш кенә икән. Белмим тагы. Гөләнвәрдә моның каладан язган сәлам хатлары бар ди түгелме? Аны кем күргән дә кем укыган? Бу сүзләр Габдулланың әлеге танышы Хәдичә апаның олы улы Фазыл турында бара иде. Ул Казанда Сәгыйтовта кучер булып хезмәт итә. Ел сайын 1-2 көнгә сабан туйларына кайта иде. Көрәшләрдә катнашып, бу авылда гына түгел,
Тирә-як авылларда да атаклы көрәшче булып танылган егет иде үзе. Ул хәзер дә менә таза-таза ике көрәшчене күтәреп алып салган иде. Инде тыйнак кына елмаеп, үзенә каршы чыгучыны көтеп тора иде. Ул арада мәйданның бер ягында ниндидер ыгы-зыгы купты һәм култыгына гармунын кыстырган бик таза бер егетне мәйдан уртасына этәреп чыгардылар. Хатын-кыз тагын шыш-пыш килде. Әсәд Галимҗанын чыгардылар. Көрәшәсе килми бит. Көрәшәсе килер иде, курка. Көрәштә ул Фазылдан кайтыш түгел инде югыйсә? Таза нәрсә инде, катышкыч. Ул арада этәреп чыгарылган егет кулындагы гармунын иптәшләренә тапшырды да, өстендәге кәзәкиен сала башлады. Чыга, билләһи чыга. Чыкмас иде, Гөләнвәр чыгарта. Әйе, Фазыл белән шул турыда сүзгә килешкән ләбаса. Я Гөләнвәр минеке була, я исемем Әсәд бай малае Галимҗан булмасын дип әйткән ди бит. Ике таза егет мәйдан уртасында әллә ничек ятсыныбрак. Фазыл тегеңә карап кыюсыз гына елмайган килеш, Галимҗан моңа хәтере калган сыман турсаебрак очраштылар. Көрәшчеләр буй һәм сын ягыннан тигез түгел. Галимҗан Фазылга караганда киңрәк җилкәле һәм буйга да 1-2 артыграк иде. Сөлгеләр белән эләктерешеп алганнан соң алар бер-берсен сынашып озак кына әйләнделәр. Тегесе дә, бусы да берәр тапкыр бер-берсенең биленнән алырга теләп, сөлгене тартып куйды. Әмма билләрнең берсе дә бер юлы гына бирешергә теләмәде. Ниһаять, көрәш үзенең хәл иткеч минутларына килеп җитте. Галимҗан бу егетне гади генә рәвештә күтәреп алып салу мөмкин булмавын төшенгәч, эшне хәйләгә борды. Ул Фазылны кысып алырга теләп сөлгене тартты. Фазыл сынын катырып билен бирмәде. Ләкин куркыныч үтү белән ул шунда ук сеңерләрен үз җаена куйды. Галимҗанга шул гына кирәк иде. Ул көтелмәстән билне яңадан эләктереп алды һәм аны кинәт тартып, Фазылны күкрәге өстенә күтәрде. Фазылның аяклары җирдән аерылдылар һәм шунда ук ул зур гәүдәле Галимҗан кулында үз ихтыярыннан мәхрүм көчсез бер әйбергә әверелде. Ләкин менә аны Галимҗан бөтен көче белән җиргә атып бәрде. Фазыл сөлгесен тегеңәрдән ычкындырмый, аны да үзе белән бергә ияртеп алып китте. Ике котышкыч таза гәүдә гөрс итеп җиргә ауды һәм 1-2 тапкыр җир өстендә тәгәрәп алганнан соң, икесе дә бер юлы җиргә торып басты. Мәйдан ике егетнең көченә һәм сәләтенә сокланып булса кирәк, бер күкрәктән ихтыярсыз «һай» дип куйды. Хатын-кыз үзенең нәтиҗәсен чыгарып өлгерде. Җан тиргә төшсә төште, кызны тегеңә бирмәде. Егет икән. Чынлап та Фазылның йөзеннән шыбырдап тир ага. Ул аны киндер күлмәгенең җиңнәре белән алмаш-тилмәш сөртә. Әмма сөрткән саен тир атылып чыга тора. Егетнең күлмәк аркасы манмасу. Ләкин ярсыган Галимҗан камзулын сала. Ул Фазыл белән алышны дәвам иттерергә тели. «Җитте, җитте!» дип кычкыралар кешеләр. «Шәл Фазылга тиеш!» Галимҗан староста янына килеп, кулларын бутый-бутый, аңа нәрсәдер төшендерергә тырыша. Мәйдан читендә аның гармунын һәм киемнәрен тотып торган иптәшләре «Алышсын, алышсын! Ике якның берсе җиңсен! Малышту!» дип аңа куәт биреп торалар. Габдулланың Галимҗанга бер үче дә юк. Хәтта ул аның урамнан гармун уйнап узганын тыңлап калырга ярата. Ләкин шәлне аның Фазылга бирдерәсе килә. Шулай булмый ни. Фазыл көрәште дә бүләксез калды. Бу ничек? Бу нәкъ теге Тимринең Әхтәрине йыгып, яулыксыз калуы төсле була түгелме?
Ул арада халык гөж килеп алды. Бер як кулларын бутый-бутый көрәштермәүне, икенче як көрәштерүне куәтләделәр. Староста нидер ымлады. Көрәшчеләр яңадан мәйдан уртасына атладылар. Алыш яңадан башланды. Галимҗан тагын әлеге билдән алу хәйләсен сынап карады. Ләкин бу юлы Фазыл үзен алдатмады. Шактый гына әйләнеп йөргәннән соң, кинәт ике көрәшче арасында кискен генә хәрәкәтләр булып алды. Һәм Фазыл җиргә тезләнеп алганнан соң чәчрәп сикереп торды. Мәйдан гөж килде. Галимҗан аяк чалды. Чалды, чалмады. Яңадан, җитте. Тавышлар кинәт тынды. Фазыл әллә каян килгән көч һәм ярсу белән Галимҗанны эләктереп алды да, ачу белән җиргә күтәреп бәрде. Галимҗан бөтен буена җиргә әйләнеп төште һәм тынсыз калды. Бу шул кадәр көтелмәгәнчә килеп чыкты, тирә-яктагы халык моңа нинди бәя бирергә белми, аптырап бераз тын калып торды. Аннан кешеләр килеп, җирдән Галимҗанны тартып торгыздылар һәм аны җитәкләп алып китмәкче булдылар. Ләкин ул җитәкләүчеләрне бер якка этеп җибәрде дә, аксый-аксый бер үзе китте. Куштан Гыймади старостадан алып, Фазылның башына зәңгәр шәлне китереп каплады. Мәйдан шау килде. Егет икән. Рәхмәт, сынатмады. Шыпырт кына сөйләштеләр. Акылга утыртты Әсәд бай малайын. Ни буш? Гөләнвәре күрми калды. Кайда ул? Күрше авылда кунакта. Күрмәсә, ишетер. Галимҗанның диңгелдәп төшкәне күрше авылга гына түгел, Казанга ишетелгәндер. Фазылның җиңүе Габдулла өчен әйтеп бетергесез шатлык булды. Фазыл бүләкне иңсәсенә салып, бөтен халыкның соклану карашлары астында мәйданнан чыгып китте. Шул ук вакыт аның масаюны белми торган гадилеге Габдулланың күңелендә тыйнак батырлыкның соклангыч шәүләсе булып сеңеп калды. Гадәттә, ут алмастан йокларга ята торган авылның тәрәзәләрендә бүген кичен озак кына утлар йылтырап торды. Егетләр урам буйлап гармун тартып уздылар. Һәр ел Сабан туе кичләрендәге кебек, авылның өстендә яңадан Фазылның иркен күкрәктән чыккан көчле моңы яңгырап үтте. Алты мыскал ефәк алдым, ялауларымны җөйләргә. Син җанкайга төшкән гыйшкымны мөмкин түгел сөйләргә. Беләзекләрең бөгелмә, бөгелмәдән килгән түгелмә. Сөямен дип син әйтәсең, сөюләрең хәйлә түгелмә. Фазыл җырлый дип, авылның яше карты тынып калды. Җырланган җырлар тукталды, өйләрдәге хатын-кыз тәрәзәләргә колаклары белән яттылар. Хуҗалар чит авылдан килгән кунакларга Фазылның нинди егет икәнлеген сөйләп, мактанып алдылар. Югары ырудагы комач сугучы Шәйхәттар байда эшләгән җырчы Габдулланы ишетеп беләсеңме? Моның бабасы бит. Шулаймыни ул, әйтәм җирле. Җырчы Габдулланы Шәйхәттар бай моңы өчен генә үзеннән җибәрми асраган ди бит. Аның җырын ишетергә 100 чакрымнан килделәр дип сөйли торган иде безнең бабай. Хатын-кыз пышылдашып алды. Гөләнвәрен күрергә өзелеп кайткан инде, бичара. Кыз өйдә юк шул. Менә нәрсәгә өзелә ул? Өзелде ди, өзелмини. Ул үзе әллә кемнәрнең үзәген өзәр әле. Фазыллар төркеменең тавышы тыну белән, инеш буеннан икенче төркемнең җырлап килүе ишетелде. Өй алдыма бөркет килгән, куркытадыр казларны. Кызыл билле ак прәннек кызыктыра кызларны. Сачыңны 5 тин үрмәсләр,
Сәни миңа бирмәсләр. Бирмәсәләр дә бирмәсләр. Сандыкка бикләмәсләр. Боларга инде кешеләр колак салып тормадылар. Тик ара-тирә генә шундый сүз булып алды. Ябашлар кайтып баралар. Әсәтнекеләр эчеп йөри. Галимҗанның эче сыза бүген. Бу вакыт Габдулла малайлар белән кулсыз Гайнулла өйенең алдында тора. Һәм алар белән ачык тәрәзә аша өй эчендә сөйләшеп һәм җырлашып утыручыларны күзәтә иде. Малайларны монда мәҗлеснең бераз гадәтчә булмавы, татарча һәм русча сүзләрнең, шулай ук җырларның кызык аралашуы тарткан. Алар бер-берсенә төртешеп, шыпырт кына сөйләшәләр иде. Шабра килгән бит, әй. Шул инде, ул тыңламас алпавытында эшли бит. Беләм инде, алар кулсыз Гайнулла белән солдатта бергә йөргәннәр. Гайнулла шунда кулын өздереп кайткан бит, сугышта. Өздермәгән шул. Аның кулын пычкы белән кискәннәр. Мин дә кискәннәр дим бит. Югыйсә, ул 25 ел хезмәт итәргә тиеш булган. Болай да ул 24 ел иткән. Белмисең икән әле. Кулсыз Гайнулланың кунагы чынлап та Кырлайдан 4 чакрымдагы тыңламас алпавыты җирендә торучы Ефим Кузьмич иде. Ул җае чыккан арада һәр вакыт шулай кулсыз Гайнуллага килеп чыга. Ә кайчагында, менә бүгенге кебек, Гайнулла аны үзе чакырып ала иде. Патша хезмәтендә ул Гайнулла белән бергә булган һәм анда мал докторы булып торган. Хәзер дә аны тирә-як авыллардан мал авыруын карарга яки кешеләр үзләренә сөлек салдырырга чакырып алалар. Озын гына буйлы, чандыр гәүдәле, чал кергән җирән сакаллы, ягымлы соры күзле Ефим Кузьмич тирә-як татарлары арасында бөтенләй үз кеше булып беткән. Юлда күрсә дә, зур базарларның берсендә очраса да, ул үз янындагы авылларның татарларын һәммәсен диярлек танып белә һәм һәр вакыт аларга «Нихәл Шабра» дип бүреген салып ала. Шул сүзе өчен аның үзен татарлар исеме белән атамый, Шабра дип атаганнар. Менә бүген ул дусы Гайнуллага Сабантуй мәҗлесенә килгән. Һәм алар икәүләп үткәннәрне, Балкан сугышында ярты кадак сохари белән атналар буе Шипка карларын йөреп йөрүләрен, төрекләргә каршы атакага баруларын, яралануларын искә төшерәләр. Икәү бергә очрашканда аларның шаярып җырлый торган җырлары да бар. Менә әле дә алар берсе башлаганны икенчесе ялгап, җырлап утыралар. Ай Дунай, вай Дунай, Ташкент город веселай. Шул Дунайның буйларында бер кулым калды бугай. Габдулла Миркәйләр тыкрыгында иптәшләреннән аерылып, өйгә кайтып кергәндә, сәке өстенә табын хәзерләнгән һәм җиделе лампа яктысында бик күңелле мәҗлес бара иде. Сәгъди абзый әлеге Сабан туенда аты алдан чыккан Сиражи һәм түбән очның көмешчесе Рәҗәп абзый белән бал эчеп утыралар. Рәҗәп абзый кулына бал белән җамъякны тоткан килеш, дусларына карап, авызын кәгазь сыярлык кына ачып җырлый иде. Басуларга җибәр акбүз атың, курпы башкайларын чүпләргә. Дип әйт син аны, Сәгъди кода. Дөньяларда булсын җан дусларың, әйткән сүзләреңне җүпләргә. Дип әйтеп куй, Сиражи күрше. Бу көн Габдулланың күңелендә аеруча бер эз калдырды. Соңыннан ул үз гомерендә бик күп Сабан туйлары һәм җыеннар күрде. Бүгенгедән зурраклары һәм кызыграклары булды. Әмма бу гомерендә беренче тапкыр күргән Сабан туеның гади генә кызыклары кечкенә апушның аңында әкияттәгечә бер үзенчәлек белән балкып, Салават күпере сыман янып калдылар. Көрәшче Фазыл аның күңелендә тау хәтле дию пәрien җиңгән алып батыр булып, тымырылып килүче чабышкы атлары канатлы дилделләр булып, аларның ялларына ябышып яткан малайлар
искиткеч һәм кыю батыр егетләр булып гәүдәләнеп калдылар. Өченче кисәк. Габдулла быелгы җәйне дә нәкъ үткән елгы кебек кызык итеп, алай гына да түгел, тагын да кызыграк итеп уздыру өмете белән алдан ук куанып йөрде. Эш уйлаганча барып чыкмады. Зөһрә апа быел уракка чыкканда, бала карарга дип, Габдулланы да алып китте. Зурлар уракларын тотып, урман кырыендагы җирнең башыннан төшеп ура башладылар. Габдулла урман читендәге бер агач күләгәсендә кечкенә кабык арба эченә салынган энесе Садретдинне карарга калды. Башта бу Габдулла өчен бер дә ул хәтле авыр эш сыман тоелмады. Биек булып уңып күтәрелгән арышның талгын гына дулкынлануына сокланып, ул башакларның бер-берсенә иркә генә кагылуларыннан туган зыңлауга колак салып торды. Күкрәп үскән игеннең ашлы-туклыклы исе аның борынын кытыклады, сулышын рәхәтләндерде. Әнисе үз кишәрлеген урып кереп киткән җиреннән бөтенләй арыш эченә күмелде. Әтисе белән апасы гына башта көен таба алмагандай, эшләрен үрчетә алмый тордылар. Ләкин тора-бара алар да күренмәс булдылар. Тик учмаларны урак белән алып көлтәгә китереп салганда күтәрелгән куллары гына эш урыннарының тәңгәлен билгеләп күрсәтеп торды. Габдулла үзен ялгыз тоймады. Арбасы эчендә икмәк чәйнәп салган чүпрәген суырып ятучы кечкенә Садри үзе бер җан иясе иде. Аннан соң тирә-як басу бер күтәрелеп, бер төшеп, җәһәт-җәһәт очучы тургайларның куанычлы җыры белән, күзгә күренмәс кыр чикерткәләренең коры камыш кырыккан сыман бердәм тавышы белән яңгырап, аллы-гөлле күбәләкләр, инә караклары белән чуарланып яши, хәрәкәтләнә һәм сулыш ала иде бит. Бу җанлылык Габдулланы бик тиз үз эченә бөтереп алды. Хәрәкәтсез генә шаһит булып торган җиреннән ул кузгалып куйды. Һәм үзе шыкланган агач тирәсендә йылкылдап әйләнеп йөри торган кипкән кылмак сыман аксыл-сары канатлы күбәләккә түбәтәе белән җибәрде. Түбәтәй күбәләккә тимәде. Күбәләк бу кинәт һөҗүмнең куркынычын сизеп булса кирәк, агачтан ерагайды. Габдулла түбәтәен тиз генә җирдән алып, күбәләк артыннан китте. Һәм аның җиргә якыная төшүен сагаларга тотынды. Әмма шул вакыт кабык арба эчендә Садри «Үә-үә» дип кычкырып җибәрде. Габдулла күбәләкне күздән ычкындырырга теләмичә, артына карый-карый Садри янына килде. Һәм аның авызыннан төшкән имезлеген яңадан каптырды. Садри тагын тынды. Габдулла янә түбәтәен кулына тоткан хәлдә күбәләк ягына борылды. Тик инде күбәләк югары ук күтәрелгән һәм агачлык эченә таба очып кереп бара иде. Габдулланың аңа исе китмәде. Якын гына чирелтәп куйган чикерткә аның игътибарын үзенә тартты. Чикерткә тотуның узган елгы тәҗрибәсен исенә төшереп, ул түбәтәен чикерткә тавышы килгән якка ыргытты. Моңарчы камыл эчендә күренми яткан чикерткә бер якка сикерде. Һәм Габдулла аның кая барып төшкәнен күреп калды.
Инде әкрен генә сагалап барасы да, шикерткә өстенә егылып, аны түбәтәй белән каплыйсы гына калды. Габдулла шулай итте дә. Аннан соң ул түбәтәйне сак кына күтәрә башлады һәм шикерткәнең аягымы, мыегымы күренү белән аны җәһәт кенә тотып алырга әзерләнде. Түбәтәй һаман күтәрелде, ләкин аның астында шикерткәгә охшаган әйбер һаман күренмәде. Ниһаять, Габдулла түбәтәйне бөтенләй күтәрде һәм гаҗәпләнүенә каршы, түбәтәй астыннан котылып турайып куйган камыллардан башка берни күрмәде. Ауның уңышсыз чыгуына эче пошып, ул җиргә төкерде һәм нәкъ Сәгъди абзыйча җиңел генә сүгенеп куйды. Авызын кырт-чаккырә. Габдулланың ымсынып каласы килмәде. Шикерткә урынына ул бер зур гына инә карагын куып тотып алды. Бу уңышын кем белән генә булса да бүлешергә теләп, ул инә карагын Садрыйга китереп күрсәтте. Менә кара, күрәсеңме абзаң нәрсә тотты? Хей! Садрый эсседән кызарып сергәкләгән күз кабакларын күтәреп, күзләрен инә карагына төбәргә тырышып карады. Әмма кызыксынуы җитенкерәмәдеме, әллә төбәлеп җиткерә алмадымы, күзләрен Габдулланың җиңендәге бер дә кызыгы булмаган сүтегенә күчерде һәм нигәдер дип көрсенеп куйды. «Эй, син нәрсә беләсең соң, аңгыра бүкән!» диде Габдулла, сабак абыстайы шикелле ачуланып. Шулай да аның Садрыйга аңлатып бирәсе килде. Бу беләсеңме нәрсә? Бу шундый, әйтимме нәрсә? Сәмрәү кош бу. Менә хәзер мин аны синең арбага җигәм. Аннан соң ул беләсеңме сине кая алып китә? Теләсәң өстерәп Каф тауы артына, теләсәң очырып 7 кат күк өстенә. Габдулла түбәтәйенең чигешеннән җеп сүтеп алды да, инә карагын арбаның көймәсенә, Садрыйның нәкъ башы турысына биленнән бәйләп куйды һәм ычкынырга теләп төрле якка сугылучы бөҗәккә карап кычкырды. «Тукта, тукта, очмый тор әле, кучер менеп утырмаган!» Һәм ул тиз генә арба тоткасына килеп атланды да, ат куалаган сыман телен шартлатты. Аннан соң арбаның кузгалып китмәвенә гаҗәпләнгән сыман Сәгъди абзыйча иттереп: «На, малкай, на дим! Кара әле!» дип куйды. Габдулла бу кечкенә кабык арбаны, әлбәттә, үзенең хыялында туган Сәмрәү кошка җигеп җибәрә алмады. Киресенчә, аның үзенә җәй буе шул арбага җигелеп тартырга туры килде. Урман янындагы җирне урып бетергәннән соң, Сәгъди абзыйлар тыңламас алпавыты белән янәшә уйсулыкка күчтеләр һәм алпавыт белән уртак чәчкән җирне урырга керештеләр. Тирә-як крестьяннарының тыңламас алпавыты дип йөрткән кешесе фон Глен дигән немец булып, ул үз җирен крестьяннардан эшләттерә һәм хезмәт хакы итеп җыеп алынган игеннең яртысын крестьянга бирә дә, шул җиргә чәчелергә тиешле орлыкны чигереп алып кала иде. Алпавыт җире Кырлайдан шактый ерак булганга, аннан соң Бояр болыныннан бераз печән салып кайту нияте белән Сәгъди абзый монда ат җигеп килде. Кыр уртасында атны туарып, ул арбаның тәртәләрен бастырып куйды да, арбадагы элен салыннан әмәлләп, күләгә ясады. Габдулла белән Садрыйны шул күләгәдә калдырып, олылар урак урырга керештеләр. Менә кайда Габдулла чилләнең нәрсә икәнен тәмам төшенде. Шикерткәләрнең чирелдәүләре берән-сәрән генә ишетелә башлады. Тора-бара ул да тынды. Габдулла арба күләгәсенә йылышты һәм тирә-якка колак салды. Тынлык. Тик иксез-чиксез басу кызу сулышы белән авыр гына тын алган төсле. Еракта, күк читендә, җемел-җемел килеп рәшә уйный.
Тирә-якта бер җан иясе юк дияр идең, әнә бер ак сыртлы кызыл бозау, челләгә чыдаша алмый, койрыгын чәнчеп, инеш ягына чаба. Габдулланың исенә кылт итеп инеш буе килеп төшә. Анда хәзер әһлиләр су керәләрдер инде. Аның хәзер инешнең күпер төбендәге комлыгына барып чишенәсе һәм туйганчы суда йөзәсе килә. Ул ихтыярсыз үзенең күләгәсенә күз төшерә. Күләгә әле бик кыска. Габдулла белә. Өйгә кайтканчы аның күләгәсе 2, 3, 5, 10 өлеш озынаерга, ниһаять, кичке иңгер күләгәсендә бөтенләй бер дә булмаган кебек юкка чыгарга тиеш. Әле аңарчы. Габдулла бүген өенә кайтканда, аның башы әллә ничек дүңкеп авыртырга тотынды. Ул моны берәүгә дә әйтмәде. Сәкедәге үз почмагына әкрен генә менеп ятты да, уйларга тотынды. Сабира апаның да җенләнүе менә шулай башына эссе кабудан башланган бит. Аның кебек котырып китсә нишләр? Бер вакыт әнисе иртүк әтисен: "Син тор әле, Габдуллабыз вафат булды бит", дип уятса. Әти кинәт сикереп торса һәм: бичара ятим бала, гомерле була алмады шул мескен", дип күзләрен сөртеп куйса. Аңа кушылып әни дә балавыз сыгып алса һәм күзләрен алъяпкычы белән сөртеп, юкка гына үзен кырга өстерәп йөрдек. Былтыргы кебек өйдә генә калдырасы калган, тик уйнап йөрсен иде бичара дисә. Әнисенең шушылай кызганып алу ихтималы Габдулланы кинәт рәхәт кенә юатып куя. Әмма шунда ук бик ачы бер тойгы йөрәкне кисеп үтә. Ул үлгән ләбаса инде. Әнисенең бу тикле үрсәләнүен ул барыбер күрми дә, ишетми дә бит инде. Аның керфекләре ихтыярсыз килеп тулган яшь бөртекләре белән дымлана. Аннан соң кинәт аңарда үлемгә каршы ачу, нәфрәт, дошманлык тойгысы кузгала. Юк, аның үләсе килми. Ул иртәгә тагын әти-әнисе белән бергә торып, сау-сәламәт көе басуга китәргә, челләгә нигә карамый, Садрины кабык арбасында тартып йөрергә риза. Кичке шәфәк күк читендә һаман нечкәрә. Әмма ул өзелеп өлгерми, икенче яктан нәзек кенә булып, җәйге таң шәфәге сызыла башлый. Һәм авыл тагын аякка баса. "Габдулла, тор улым, соңга калабыз", ди Зөһрә апа тавышы. Габдулла уяна. Аның башы авыртмый, ул исән-сау. Яшәү шатлыгы аның йокысын җиңә. Габдулла сикереп тора. Бүген кырда кабык арба тарткан тагын бер малай аңа иш була. Тимри. Аның атасы Җаббар абзый Иябашның Әсәт байга уракка ялланып, аның ура торган җире Сәгъди абзый эшләгән җир белән янәшә туры килә. Малайлар бергә калалар һәм узган елгы су керүләрне, чикләвеккә баруларны искә төшерәләр. Мин синнән шәбрәк йөзәм, дип Габдулла сүзне бәхәскә кертеп җибәрә. Исеңдәме? Мин сине былтыр узып киттем. Уздаңдый, узмый тор, дип каршы төшә Тимри. Әхтәри су астыннан минем аякны тотып алмаган булса, мин иң биек нарат башына тә итми менеп китәм. Син? Мендең ди, менми тор. Менә мин. Әңгәмә бәхәсле булган саен кызыграк. Бу аларның дуслыгына инә өче хәтле дә зыян китерми. Тора-бара алар үзләре үк уртак фикергә киләләр һәм киләсе җәйне ничек уздыру турында сүз куешалар.
Ул арада янып пешеп әниләре килеп җитә. Казып куйган чокырдан шүлмәкне алып, алар җиргә чүгәлиләр һәм бисмиллаларын укып алганнан соң, шүлмәкне авызларына китереп, туймастай булып әйрән эчәргә тотыналар. Йотлыгып, күзләрен йомып, бөтен дөньяларын онытып эчәләр алар. Зөһрә апаның маңгае өстеннән чәч толымы төшеп, күзен каплый. Әмма Зөһрә апа аны күтәреп куймый. Аның кайгысы менә әле монда. Эчеп бетергәч, алар сусыннары басылуга ышанмаган сыман, шүлмәкләрен тоткан хәлдә бераз тынып калалар. Ниһаять кузгалып, арбадагы балаларын кулларына алалар һәм аларны имезергә утыралар. «Әни, әнә без теге уйсулыкка гына барып киликче», дип сорый Тимри үзенең әнисеннән. Аңа әнисе түгел, Зөһрә апа җавап бирә. «Барыгыз, тик озак юанмагыз. Без менә имезеп бетерәбез дә китәбез». Шуны гына көтеп торган сыман, ике яшьтәш дәррәү кузгалып, уйсулыкка таба чабалар. Аяклар күз ярмәслек кызу эшли. Үзләре ихтыярына бирелгән аз гына вакытны балаларның юлга әрәм итәселәре килми күрәсең. Уйсулык — бу кипкән инештән калган урын. Аның уртасында элекке инеш изе чокыр булып сузылып ята. Аның сазлыклы төбендә бакалар яши. Ике кордаш аларны куркытырга тотыналар. Тирә-якта таш мазар тапмагач, алар җирне куптарып, чокыр төбенә каткан туфрак ыргыталар. «Әнә сикерде, күрдеңме?» дип кычкыра Тимри. «Күрми ни, әнә таш өстенә менеп утырды», ди Габдулла. Һәм ул кинәт серле тавыш белән әйтеп куя. «Әнә шул ташның асты казна бит». Тимри Габдуллага күтәрелеп карый. «Уйнап әйтәме?» «Юк», Габдулланың күзләре җитди. Шуннан соң Тимри үзе үк ышанып: «Бу бака түгел бит, иеме?» дип куя. «Ие», ди Габдулла, мәсьәләне тәмам хәл итеп. Һәм ике бала үз хыялларына үзләре үк гаҗәпләнеп, бакага карап тынып торалар. Габдулла бакага ишеттермәскә тырышып, шыпырт кына: «Бу бит безнең күзгә генә бака белән таш булып күренә. Аларны кемдер сихерләп киткән», ди. Тимри шулай ук шыпырт кына: «Ә нәрсә соң ул?» дип сорый. «Беләсеңме?» ди Габдулла. «Таш ул патша сараеның капкасы бит. Син аны ача алмыйсың. Бака капканың сакчысы булып тора. Аларны үз төсләренә кайтара торган әпсен бар бит. Син беләсеңме? Тиле, аны безнең мулла абзый да белми. Ул әпсенне белер өчен Әбүгалисина булырга кирәк». «Каян беләсең?» «Сәхаби әйтә. Ул Казанда Күлбуе мәдрәсәсендә укый. Әпсенне белер өчен Әбүгалисина кебек 1 ел тау тишегенә бикләнеп укып ятарга кирәк. Шуннан, кем дә кем шулай укып, әлеге әпсенне өйрәнеп чыкса, аның күзен берәү дә буа алмый. Мин ул әпсеннең 1-2 сүзен беләм. Я, әпсен төпсен, бүрәнә батсын, күзе чыксын, тынчыксын. Кара, җир упсын, әй! Нәрсә? Син укыганда бака селкенеп сикереп куйды. Әйттем бит, бу бит әле аның башы гына. Әйдә төшеп ташны күтәреп карыйбыз. Казна тапсак уртак, яме? Я, син әпсенне укый төш, әйдә. Әпсен, төпсен». «Габдулла!» дип кычкыра ул арада арба яныннан Зөһрә апа. Балалар чокырга төшеп барган җирләреннән кире борылалар һәм арба ягына йөгерәләр. Алар янә кыр уртасында арба саклап, икәүдән икәү калалар.
Кояш баеганда Сәгъди абзый хатыны белән бала-чагасын атка утыртып, өйгә кайтарып җибәрде дә, үзе Тыңламас алпавытының имениесенә Александровкага юнәлде. Ни өчен? Олылар сөйләшкәндә ишетелеп калган бер-ике сүз генә Габдулланың аңына күп нәрсә бирми. Шулай да ул белә. Бу яхшылыкка түгел. Габдулла басудан ашыгып кайткан иде. Ул утырып бер тамак ялгап алу булыр әле дип көтте. Көтү бушка чыкты. Утырып тамак ялгап алу берәүнең дә башына килмәде. Әйтерсең, һәммәсе ураза. Зөһрә апа Садрины йоклатып утырган җиреннән үзе дә уеп киттеме? Әллә авыр уйга чумдымы? Дәшми. Биби Саҗидә дә әллә ничек мыштым гына мич артына, үзенең йоклый торган урынына кереп тынды. Габдулла бүген үзе барып икмәк кисеп алырга базмады. Аңа кемдер «Бирәнең тыгылдымы» дип кычкырыр төсле тоелды. Садри туганнан соң аның моны бер-ике тапкыр ишеткәне бар иде инде. Энесе туу Габдулланың бу өйдә гомумән кадерен киметте. Сәгъди абзыйның карашы элеккечә калса да, Зөһрә апаның алышынучан кәефе Габдуллага гел кырыс килеп торды. Аның аналык җылысы үз баласыннан артмады. Биби Саҗидә Садрины кулына алып сөйгәндә, «Садретдин җаным, үз энекәшем» дип, үз дигән сүзгә басым ясап әйтте. Бик соң гына Сәгъди абзый кайтып керде. Зөһрә апаның кинәт башын күтәреп, «Син, нәрсә булды?» дип соравына ул, аякларын сала-сала теләр-теләмәс, «Әйлә» дип куйды. Һәм шуннан башка берни әйтмәде. Аннан соң «Алла» дип сыкрана-сыкрана, коры буыннарын шыртлатып, сәкегә менде һәм урынына сузылып ятты. Өй өчен тынлык басты. Икенче көн эшкә чыгар алдыннан Сәгъди абзый җәһәт-җәһәт кенә күршеләргә кереп чыкты. Ул арада күршеләрдән бер-ике кеше үзләре Сәгъди абзыйны сорап керделәр. Ниһаять, алар аны капка төбендә очратып, кызу-кызу сөйләшеп алдылар. Бүген Сәгъди абзый уракка хатын бала-чагасын утыртып җибәрде дә, үзе мужиклар төркеменә кушылып, хуторга китте. Эш шуннан гыйбарәт иде. Имение белән Иябаш чигендә, баганалы юл белән урман арасында тар гына, ләкин тасма сыман озын җир бар. Шуның печәнен Иябаш һәм Кырлай крестьяннары элек-электән чабып килделәр. 61 елгы Мөнәфистан соң җир аерганда Алпавыт бөтен көче белән шул җирне үзендә калдырырга тырышты. Иябашлар белән Кырлайлар борыннан казна крестьяннары булып, Тыңламас алпавытына баш имәгәнгә күрә, җир бүлгәндә бик нык аяк терәп сөйләштеләр. Эш именига ут төртү белән янауга кадәр барып җитте. Шуннан соң дус землемерның киңәше белән бояр шундый хәйләле килешү ясауга иреште. Болын белән община файдалана, кәгазьдә җир Алпавытныкы булып кала. Старосталар да үз крестьяннарына «Болыны булгач, безгә кәгазе нәрсәгә? Әйдә, килешик булмаса. Эш судка калса, бәлкем анысы да эләкмәс» дигәч, тегеләр риза булдылар. Суд дисәң бит, крестьянның коты оча. Аның аңардан бер вакытта да игелек күргәне юк. Шуннан бирле Иябашлар үз өлешләрен, Кырлайлар үзләренекен ел сайын чабып, файдаланып килделәр. Инде кичә Кырлайныкылар шунда барып, үз печәнебез дип чалгы салулары була. Алпавытның болын каравылчысы килеп чыга да, буларны тота. Печәннәрен бушаттыра, исемнәрен штрафка язып ала. Шулай итеп,
Моңарчы тын гына яткан әлеге кәгазь үзенең бөтен хөкем көче белән кузгалып килеп чыга. Уракка барганда һәм межа буенда хатыннар шау килде. Ел сайын шуннан үлән чабып ташыдык лабаса. Баяры да, эте дә сүз кара әйтүче булмады. Этлеген итә. Югыйсә син аны пешәнгә мохтаҗлыгыннан шулай эшли дип беләсеңме? Өйеп куйган бугылларына күмелеп баралар бит үзләре. 10 еллык пешән өйеп куйганнар бит, бирәм булгырлары. Аларга тагын ни кирәк? Син аны әйтәсең. Безнең кәҗәләрне, казларны ызаннан тотып алып китәләр бит. Җирләренә кермәгән булса, юри куып кертеп алып китәләр, мур кыргырлары. Үләт тә тими үзләренә. Үз җирең өстендә йөргән үстерлегең өчен штрау түлә имеш. Бу кайда бар? Сәгъди абзый именидан кырга төш узгач кына әйләнеп кайтты. Хатынының сорауына каршы аның саран гына бер-ике сүз белән биргән җавабыннан шул мәгълүм булды. Кырлайларның хуторга барулары пешән өчен штрау салу алпавытның үзеннәнме, әллә приказчигыннан гынамы? Шуны белү. Үзеннән булса, олы юл буендагы болынлыкның соңгы рәвез буенча кемгә аерылуын, аның күпчие кем кулында икәнен сорау өчен иде. Алпавыт үзе өйдә булмады һәм көтеп тә кайтмады. Крестьяннар приказчикка кычкырдылар. Тегесе кыза буларга нидер аңлатты һәм ахырда кулындагы әлеге кәгазьне һавага күтәреп селтәнде. Менә закон. Аңардан югары сикерергә сезнең дә, минем дә хакым юк, диде ул. Тавыш басылмады. Приказчик кулын селтәп китеп барды. Дүртенче кисәк. Болын мәсьәләсе тагын кузгалды. Моның янына урман мәсьәләсе дә килеп кушылды. Урман буендагы болыннан чабылган пешән өчен авылга волостьтан штраф килеп төште. Аннан соң киселгән агачын арбасына салып, аны пешән белән каплаштырып, Шәбәрде урманыннан чыгып килгән Фәхрине стрелок тотты. Крестьян тагын шаулап карады. Әмма бу ерак күкрәү сыман саңгырау гына күкрәп куйды да тынды. Крестьянның күбесе, ярлысы һәм урта хәллесе, теге я бу рәвештә байга йомышлы һәм бурычлы булып өлгергән иде инде. Әүхәди үтешкә дип Әсәд байдан чәчү орлыгы алган. Рәҗәп абзый Ущып белән уртак җир чәчкән. Сәгъди абзый Ишмуратовның болыныннан заводына аты белән пешән ташырга ялланган. Заһидулла тунын Хафизга илтеп, заклад салган. Тегесе тегеләй, бусы булай иткән. Байлар хезмәткә яллау, бурыч бирү, заклад алу юллары белән авыл кешеләрен акча пәрәвезенә эләктереп чолгап бетергәннәр. Шуннан соң бар, җәдәшеңне киереп, кычкырып, даулашып кара. Әсәд бай, Габдрахман бай белән бергә без бу болынны сатып алдык. Менә күпче өстенә каракош сүрәтле патша пичәте сугылган. Сез бу пичәткә каршы икән, моны волостька барып әйтегез. Нигә миңа киләсез, диде.
Староста да аны куәтләде. Анысы шулай инде. Сатып алган кешене гаепләп булмый дип, картлар бу хәлгә күнәргә өндәделәр. Югыйсә, чынлап та кара кош сүрәте төшерелгән патша пичәтенә каршы килеп карале син. Болын хуҗасы Әсәд байда, урман хуҗасы Учып та авылга җиңеллек ясадылар. Печән белән тотылган Сәгъди абзый, Җаббар, Гарәфи, агач белән тотылган Фәхри һәм башка крестьяннар штраф урынына болын һәм урман хуҗаларының күпмедер печәнен һәм утынын ташып бирергә тиеш булдылар. Моңа кайберәүләр бөтенләй каршы килмәделәр. Хәтта штраф акчасының янга калуы аларны сөендереп тә алды. Әмма Гарәфиләр төркеме үзенекен ярып барды. Бу нәрсә бу? Алпавыт китте, инде үз кешеләребез алпавыт кебек өскә атлана башладылар. Үз җиребездән печән чабып алган өчен байга барып битең белән җир сөр имеш. Бусы булмас инде. Староста аларга кычкырды. Я, бугазыгызны киермәгез юкка. Алпавыт булса, юкә өздегез дип кайыш түләтер иде. Ярый әле штраудан котылдык. Каян алып түләриең? Менә үз мөселманың булгач. Ниһаять, мәсьәлә бәхәссез дә шишелде. Инешнең теге ягында ут чыгып, 6 йортны себереп алып китте. Башка йортларны көч-хәл белән саклап алып калдылар. Ут ярлысын да, хәллесен дә кызганмады. Һәм авыл өстенә зур гына афәт булып төште. Янгын Гарәфи өеннән башланды. Бу башта Мәннән агай кебек хәллерәк крестьяннарның Гарәфигә каныгуына сәбәп булды. Гарәфи юри төрткән, страховой алыр өчен эшләгән. Иресенә сыеша алмый йөридер иде шул. Кайда үзе? Үрәтниккә тотып бирергә кирәк. Үзен тотып утка ыргытырга кирәк. Мәннәннәр төркеменең бу кытырынуы бәлки аянычлы нәтиҗәләргә сәбәп булган булыр иде. Әмма шунда ук Гарәфинең инде 3 көн өйдә булмавы, Мәзекәү урманына Учыпка урман төпләргә китүе мәгълүм булды. Шунысы гаҗәп. Гарәфинең балалары да ут чыкканда инеш буенда су кергәннәр. Әбиләре алар янында кир чайкау белән мәшгуль булган. Учакта да, мунчада да утның онытылып калу ихтималы булмаган. Шуннан соң кырлай кешеләре арасында фикер бөтенләй киресенә үзгәреп, төрле сүзләр китте. Гарәфигә ут төрткәннәр. Дошманнары бар. Теле бик озын шул. Кем төрткән? Мәннәннәр төркеме дисәң, аның кайнагасы да янды бит. Тикшерә торгач тагын мәгълүм булды. Гарәфи өе яна башлаганда җил булмаган. Җил янгын башлангач кына чыгып, утны авыл өстенә аудара башлаган. Димәк, ут төртүче өчен җил күтәрелү көтелмәгән хәл булып чыккан. Менә бит. Ни генә булмасын, Гарәфи Мәзекәүдән кайтып, үз өенең көлен генә тапты. Өендә калган карчыкны һәм балаларны Җаббар үзенең булай да тыгыз куышына алган икән. Гарәфи шунда килде һәм Җаббар белән әңгәмәсендә булай диде. Хәерле каза булсын. Шәшкән хәтле икмәгем белән ничек тә кыш чыгып, язын кала җиренә эш эзләп китәргә иде исәп. Булай булгач инде язны көтеп булмас. Кемдер ашыктырды эшне. Әмма бер кайтмасак, бер кайтырбыз. Кайберәүләрнең исләренә төшерербез әле без моны. Аның кесәсендә урман төпләп алган аз-маз акчасы бар иде. Шуның өстенә ул янгыннан котылып калган сарыгы белән кәҗәсен сатып, бераз акча ясады да,
Анасы карчыкны һәм 2 баласын алып, Казанга китеп барды. Көзге наборлар башлангач, җырчы Фазылның солдатка каралу хәбәрен Габдулла бөтенесеннән ныграк, әрнүлерәк тойгы белән каршы алды. Менә инде Фазыл китәр. Җәйге кичләрне яшьләр уенга җыела торган какылы алан буеннан аның скрипкага кушылып җырлаган көчле моңы инде яңгырамас. Урамнарда очраганда сиңа карап елмаеп үтүче, олыга кешегә һаман бер төрле кече күңелле, җыр сүзле Фазыл булмас. Ә алдагы язның сабан туе Фазылсыз бик күңелсез булыр. 60 чакрымнан аның көрәшен карарга килүчеләр инде быел булмаслар. Кемнәрдер аны сагынып, көрсенеп куярлар. Аның исемен үзенең моңлы җырларына кушып тын гына җырлый торган Гөләнвәр нишләр инде? Нишләр? Габдулланың күңелендәге ямансулыкка ярсу килеп кушыла. Беләсезме, каралып кайткан никрутлар ни сөйлиләр? Юк, моны Фазыл сөйләми. Һәр вакыттагыча кызлар кебек тыйнак ул үзе. Сыңар кулы белән сугып таза атны аягыннан егарлык егет. Фазыл өчен әрнүчеләр сөйли моны. Гаделсезлек белән кырдылар Фазылны. Әсәд малайы Галимҗаннар китәргә тиеш иде. Юк, алар волость писаре белән шыш-пыш килеп, әллә кемнәргә акча төртеп, әллә кемнәрне эчереп, беләсеңме нишләгәннәр? Алдан ук җиңнәренә әзер жирәбә яшереп кергәннәр. Менә бит явызлар. Менә бит акча нишләтә, Көчле түгел. Акчалык түгел дип әйтәм, Көчле түгел. Акчалы көчле. Димәк, сабан туенда аяк чалуы бер хәл, монда да Фазылга аяк чалган Әсәд бай малайы. Габдулланың кечкенә йөрәгендә зуп-зур Галимҗанга каршы әйтеп бетергесез ачу кабына. Әнә Галимҗан солдаттан калган башка егетләр белән Кырлай урамыннан гармун тартып узып бара. Уйнау һәм җырлавының рәвеше үк әйтеп тора. Егетнең кәеф шәп, күңел күтәренке, тәкәббер тавышында ниндидер мактану. Янәсе, күрдегезме? Кемнәрнеңдер борынына чирттекме? Нигә үз авылында йөрми? Нигә Кырлайга килеп урамга сыймый йөри ул? Билгеле нигә? Гөләнвәр, Кырлай кызы бит. Менә алар зират урамыннан борылып, тыкрык белән уңга төшеп киттеләр. Анда Гөләнвәр тора. Галимҗанга әлбәттә аны күрү насыйп булмас. Кыз аңа күренәме соң? Әмма ул барыбер үзенең тавышын ишеттереп, кызның тәрәзәсе алдыннан гармун тартып узар. Гармун тавышы тынды. Ачуыннан тыны кысылып, аларның тизрәк узып китүен көтеп утырган Габдулла иркенләп сулыш алды. Гаҗәп. Узган елны ул Галимҗанның гармун уйнаганын шундый ләззәт белән тыңлый иде. Шәп гармунчы бит ул үзе Галимҗан. Әмма менә быел, менә хәзер аның гармун тавышын ишетмәс өчен Габдулла колакларын томаларга әзер. Шул кадәр ят, чит һәм хәтта чиркәнеш хәзер ул тавышлар. Ниһаять, Фазылның авылдагы санаулы көннәре дә узып китте. Һәм китәр көннәр килеп җитте. Иртәгә китәбез дигән көнне ул иптәшләре белән авылны бер итеп, гармун һәм скрипка белән җырлап әйләнде.
Бер-берсенең җилкәләренә тотынышып ясалган ике тыгыз саф, бер-берсенә каршы баскан хәлдә, инешнең теге һәм бу як урамнарыннан җырлап үттеләр. Егетләрнең Гөләнвәр торган тыкрык күпереннән узмый, югары күпердән узулары Рәҗәп абзыйларның күршеләрен бераз гаҗәпләндерде. Әллә үпкәләштеләр микән? Булса да булыр, Галимҗан дошманлыктан берәр сүз чыгаргандыр. Аларның аралары Галимҗан бозарлык кына түгел шул. Әммә Фазылның югары урамнан узганда, авыл өстендә яңгырап үткән һәм бик күп йөрәкләрне иңрәтеп алган җыры күп нәрсәне әйтеп бирде. Былай дип җырлады ул. Күгәвәй дә күлмәк, бурлат кештәк. Ак укадан үргән бәйләвеш, урамнардан килсәм, кеше күрә. Яр астыннан килсәм, әйләнеш. Олы юлкайларның ай тақыры, өзәнгекәйләрнең бақыры. Айрылмабыз диеп йөргән идек. Айрылабыз инде ахыры. Егете дип әрнеп куйдылар аның җырын ишеткән кешеләр. Хатын-кыз ир-аттан яшереп кенә балавыз сыгып алды. Икенче көнне Зөһрә апа мич ягында камыр баса. Биби Саҗидә каба алдында орчыгын шыңгырдатып җеп эрли. Габдулла бишек янында Садрины тирбәтеп, әкрен генә эчке тавыш белән әлли-бәллине көйләп утыра иде. Капка келәсе шалтырады. Йортта арба тәгәрмәчләрен майлап йөргән җиреннән Сәгъди абзый: "Әйдүк, Фазыл туган, хуш киләсең" дип, Фазылны каршы алды һәм аны өйгә алып керде. "Бүгенме сәфәр?" дип сорады ул, алъяпкычы белән кулларын сөртә-сөртә. "Бүген, Сәгъди абзый. Менә, күрешеп чыгыйм дип кердем. Әйтеп калдырасы сүзләр дә бар иде." "Рәхмәт инде, әйдә, чишен, түрдән уз." Зөһрә апа да ягымлы гына итеп өстәп куйды. "Утыр, Фазыл, әзер камырым бар, кабартма ясап бирим. Абзыегыз белән чәй ишәрсез." Биби Саҗидә кабаларын бер почмакка этәреп, орчыктагы җебен йомгакка чорнарга тотынды. Габдулланың үкенеченә каршы, Фазыл чишенмәде һәм иркенләп утырырга җыенмады. "Рәхмәт, Кодача апа", диде ул. Ул хатын-кызның һәммәсенә дә яшенә карап я Кодача, я Кодача апа дип дәшә иде. "Озак утырып тора алмам. Олау хәзерли калдылар. Әле тагын Дәү апайлар белән күрешеп чыгасым бар." "Алай килешми инде ул", дип, аңа каршы төште Зөһрә апа. "Күрше була торып, болай да кайтканнан бирле бер кереп чыктың. Иркенләп, теш йылтыратып сөйләшеп тә булмады. Рәҗәп кодаларда без дә очрашкан сайын сине иң якын туганыбыз кебек күреп сөйлибез. Әле менә бөтенләй кардәш булырбыз дип тора идек." "Анысы насыйп булмады, күрәсең, Кодача апа." "Ник алай дисең, Фазыл? Кайтмаска китмисең бит. Ризыгың шушында булса, кайтмый кая барырсың?" "Кайтуында кайтырсың, туфрагың тартып. Әммә соң булыр." "Бер вакытта да соң булмас. Юкны сөйләмә. Үзең генә анда туган җирне, үз кешеләреңне онытып, читкә китеп барма. Рәҗәп кода да, кодагый да, Гөләнвәр үзе дә син дип өзелеп торалар. Юкны сөйләмә." "Агай-эне, дус-иш бар, Кодача апа, әлхәмдүлилла. Әммә дус игез, дошман сигез дигәндәй, Әсәд байныкылар әнә чебеш сагалаган тилгән кебек әйләнәләр бит. Кайгырма, Гөләнвәр чебеш түгел. Рәҗәп абзый ачык авыз түгел. Әле аның тирә ягындагы кешеләр
Менә без ни хәтле? Анысы дөрес дип сүзгә катышты Сәгъди абзый. Дошманнар да күп. Әмма авызың тулы кан булса да, дошман алдында төкермә дигән сүз дә бар бит, Фазыл туган. Син борчылма. Менә Алла бирса, кайтып килерсең. Дөбердәтеп туй ясап җибәрербез. Менә булыр безнең урамда да бәйрәм. Ул үз сүзенә ышанган хәлдә бик күңелле генә көлеп куйды. Аның өметле сүзләре Фазылга да йогынты ясады бугай. Ул да шатлыгын яшерә алмый, ихтыярсыз елмайды. Авызыңа балдамай, Сәгъди абзый, диде ул. Сөенчесе туйда булыр. Кодача апа, шулай күз колак булып торсагызла. Ул кузгалып, өй эчендәге кешеләрнең барысы белән дә күрешеп чыкты. Габдуллага килеп җиткәч, аңа аеруча елмаеп дәште. Я хуш, Габдулла дус. Без синең белән кемнәр әле? Кирәкле кишер яфраклары бит, шулаймы? Онытма, хат яз. Һәм ул китте. Олауны затырга бөтен урам чыкты. Ирләр олауга якынлаштылар. Хатын-кыз яулыкларын тешләп капка яннарында басып калды. Малайлар арбалар тирәсендә шәүкәләр күк кайнаштылар. Габдулланың кәефе иптәш малайларыныкыннан бөтенләй башка булганга күрә, ул йөрәгенә якын кешене бимазаламыйм дипме, оялыпмы, тыйнак кына бер читтә басып торды. Хәдичә апа, улы менеп утырган арбаның кузгалып китүеннән курыккан сыман, аның читенә тотыныр-тотынмас тора. Үзе һаман улының йөзенә күреп бетерә алмастай булып карый. Бу һәрбер кечкенә тамырына хәтле үтә таныш, йөрәккә якын йөз һәм тыйнак кына матур күзләр хәзерге минутта дөнья бәясеннән кыйммәт. Менә хәзер арба кузгалыр да, бу йөз белән бу күзләр ераклашырлар. Һәм ниһаять, бөтенләй күздән югалырлар. Кем белә? Яңадан күрерме ул үзенең улын? Әллә юкмы? Насыйп булып, бәлки, кайтып та килер улы. Әмма менә үзе бик картайды бит. Йөрәге начарайды. Бәлки бу аның улының күзләренә соңгы мәртәбә карап торуыдыр. Карчык еламый. Әйтерсең, ул үзен баскан гаять зур кайгыны оныткан. Хәтта ул үзе юк. Бәлки дөньяда аның бердән-бер улы гына. Улым, изүеңне каптыр. Бүген бик яман кырау төшкән көн. Бияләеңне ник салдың, карале, ди карчык. Һәм улының оекларын, киндерә бәйләүләрен тагын бер кат кулы белән капшап, тикшереп чыга. Я, егетләр, кузгалдык алайса, Аллага тапшырып, диде юлаучыларча ак алъяпкыч бәйләп алган, кулына чыбыркы тоткан Рәҗәп абзый. Атлар кузгалды. Алга арбада Фазыл белән янәшә утырган иптәше Сәет гармун тартып җибәрде. Калган олаулардагы никрутлар аны җыр белән күтәреп алдылар. Бу вакыт кече күпер тыкрыгында Рәҗәп абзыйлар болдырында Гөләнвәр басып тора иде. Ул озатыр өчен олы урамга менәргә кыймады. Аннан соң бу озату аның өчен бик авыр иде. Күрмәсә дә озатуны ишетеп, тыңлап каласы килеп, ул урамга чыкты. Никрутларны алып китәсе атлар тыкрык белән менеп уңга борылгач та,
каравыл өе янында иде. Шуңа күрә китүчеләр һәм озатучыларның тавышы Гөләнвәргә шактый ачык ишетелеп торды. Шулар арасында ул Фазылның тавышын аерырга тырышты. Бер генә һәм соңгы тапкыр Гөләнвәрнең аңа күзен тутырып карыйсы һәм җылы гына озату сүзе әйтәсе килде. Тормышта бик аз очраштылар бит алар. Быел Фазыл кайтканнан соң алар 2 тапкыр гына күрештеләр. Берсе кырда, урак өстендә, икенчесе өмәдә. Анда да күзләр белән генә очраштылар алар. Һәм 1-2 сүз генә алышып өлгерделәр. Ни хәл, Гөләнвәр? Бик күңелле, Фазыл абзый. Үзегез ни хәл кебек гади генә, тыйнак кына әйтелгән сүзләр иде алар. Ләкин шулай булуга карамастан, ул сүзләр икесен дә ут кебек көйдереп алды. Кыңгыраулар шылтырап, атлар кузгалуы Гөләнвәргә күп уйланып торырга ирек бирмәде. Йөрәгенең иң кыйммәт кисәген өзеп алып киткәндәй булды бу. Гармун һәм җыр тавышы ераклашканнан ераклашты. Гөләнвәрнең йөрәген буган кайгыны сулышы белән кысып чыгарасы, кайгысын һавага кычкырасы килде. Ләкин шунда ук үз-үзен тыеп, шәл чугын авызына капты һәм тешләрен кысты. Нинди авыр икән бу яшьне эчкә йоту. Малайлар олау артыннан авылны чыгып, тегермәнгә хәтле бардылар. Габдулла бармады. Олау кузгалу белән ул ни өчендер капка артына яшеренде һәм китүчеләрне кыйма ярыгыннан күзләре белән озатты. Олау күздән югалгач, дөнья аңа ничектер буш һәм төссез булып калды. Бишенче кисәк. Озак та үтми, мәктәп тормышы Габдулланы үз эченә бөтереп алып кирип китте. Быел аны абыстайга түгел, мәдрәсәгә бирделәр. Мәдрәсә дигәне шул ук мулла йортының ишек алдында инешкә төшә торган сөзәк яр өстенә нәзек кенә бүрәнәдән салынган бер катлы иске өй иде. Монда Әфтия кижеге белән сүрәсен, Бәдәвам һәм Кисекбаш китапларын Хәбри хәлфә укыта, Әфтияктән узып Коръәнгә күчкән шәкертләргә дәресне мулла абзый үзе бирә иде. Габдулла Хәбри хәлфәгә утырды. Әфтиякнең ижеген һәм сүрәсен тизрәк үтеп, Габдулланың олырак шәкертләр, Сафушлар, Әхтәриләр янына утрасы, Бәдәвам белән Кисекбашка тизрәк күчәсе килде. Ул китапларда аңлайышлы, кызыклы сүзләр бар. Ижек белән сүрә шикелле ялыктыргыч та түгел. Ай ярым эчендә ул сабакташларын артта калдырып,
Әфтиякны ижекләре-ниләре белән укып бетерде. Хәлфә аның зирәклегенә бәя бирде һәм сабакташлары белән тигезләнгәнче тик утырмасын дип, мәдрәсәгә яңа кергән берничә малайның сабакларын өйрәтүне аңа тапшырды. Ә кайвакыт хәтта аны мәктәптә үз урынына калдырып чыккалады. Менә шунда Габдулла һәм бигрәк тә аның шәкертләре өчен кызык минутлар туа иде. Ярым чынлап, ярым шаярып, шәкертләр хәлфәләренә төрле сораулар бирәләр. Алай бик тиз генә белә торган булгач, ул сабак та булмый. Бераз укыгыз әле, ди Габдулла, һәм Хәбри хәлфә кебек эре генә тамак кырып куя. Малайлар йыгылып көләләр. Габдулла малайларның сабан туенда күкәй сугыштырып йөргән үз эшләренә Сәгъди малае Апушка әйләнә. Әйдәгез, әкият сөйлибез дигән тәкъдим ясый ул иптәшләренә. Ишекләр бикләнә, тәрәзә янына хәлфә килүен күзәтеп торучы куела. Китә әкият сөйләү. Кышкы суыклар башланды. Габдулла Сафушлар янына күчеп, бәдәвам белән кисек баш укырга тотынды. Булар инде ижеге белән сүрәсе эт эчәгесе шикелле озын әфтияк түгел. Монда сүзләрне баш ватып, тырышып уйлап табасы юк. Сүзләр китаптан үзләре кычкырып, менә мин дип торалар. Туфраклары зәгъфран, ташлары инҗү мәрҗән, нигъмәтләре әлвән-әлвән, Алла дигел бәдәвам. Дөрес. Яки менә җылы туннар киярләр, пыракларга менәрләр, хур кызлары кычарлар. Дөрес. Монда пырак, бәдәвам кебек әбҗәттәгечә аңлаешсыз сүзләр дә бар. Әмма алар аңлаешлы сүзләр арасында сизелми үтә бирәләр. Кисек баш. Менә бусы һәммәсеннән дә шәп. Габдулла бу кызык хикәяне мәдрәсәгә хәтле үк өлкән малайлардан ишеткәне бар. Гали Батыр 1000 диюне кырып сала да, җир асты төрмәсендә утырган ничәмә йөз мөселманны кисек башның сөйгән хатыны белән баласын коткарып ала. Искиткеч. Әмма тагын да искиткечрәк. Дию белән көрәшергә баргач, Гали яны йоклап яткан вакытында үтерүдән баш тарта. Йоклаган диюне үтереп, минем әдәм көлкесе буласым килми, ди Гали Батыр. Һәм уяу дию белән генә көрәшәсе килеп, аны уята. Гали көч белән генә түгел, намус белән дә дошманнан өстен. Сиздеңме? Менә бу ичмасам Батыр. Мәдрәсәдә ниләр белеп кайттың, улым, дип, Сәгъди абзый бик канәгать кенә елмайган хәлдә Габдулладан сорады. Габдулла шунда ук үзенең белгәннәрен ярып салды. Кисек башны ул баштан аяк көйләп укып бирде. Сәгъди абзый сакалын күтәрә төшеп, Зөһрә апа яулык почмагын авызына капкан хәлдә башын бер якка иңкәйтеп, Биби Саҗидә күзләрен Габдуллага моңсу гына текәп, бик канәгатьләнеп тыңладылар. Илә орды дию ул дәм гөрзине, кем Гали батты җиргә төзе тиңе дигән җирдә, Гали Батырны кызганыпмы, ни өчендер Зөһрә апа хәтта яулык читен кайтарып, күзләрен сөртеп куйды. Тыңлаучыларда мондый тирән тәэсир тудыра алуы Габдуллада шатлык һәм горурлык хисе тудырды. Ул бәдәвамны да укып бирде. Кемдер намазын куйган, әдәмдәгел ул шайтан, эт дуңгыздан ул яман. Алла дигел бәдәвам дигән урынга җиткәч, Алла Ходаем дип куркып куйды Зөһрә апа. Һәм авыз эченнән нидер укынырга тотынды. Сәгъди абзый бөтенләй аптырап, күзләрен мөлдерәткән хәлдә әрле-бирле йөрде.
Ул үзен хәзер гөнаһның зур диңгезендә йөзеп йөргән кебек тойды. Һәм бөтен дөнья аның өстенә шайтан, эт, дуңгыз дип кычкырган сыман тоелды. Өй авыр, ямьсез тынлыкка чумды. Аннан соң Сәгъди абзый кинәт урыныннан кузгалды да, җиңнәрен сызгана башлады. Син кая? Җылы су сал әле булмаса комганга. Ястигымны булса да укып алыйм, диде ул. Һәм үз алдына көрсенеп куйды. Эй Алла! Зөһрә апа аңа су хәзерләгәнче, ул сәкегә утырып үз-үзенә уйланды. Менә бит, Габдулла кайтып бу сүзләрне укып күрсәткәнгә чаклы, аның җаны тыныч иде. Гыйлем ул шундый җан борчый торган әйбер микәнни? Әллә без кара халык аны аңлап җиткермибезме? Нәрсәдә соң хикмәт? Буталчык уйлар томаны эченнән кинәт бер якты күренеп китте. Сәгъди абзыйның күзләре хәйләкәр генә очкынланып куйды. Улым, диде ул шунда ук Габдуллага. Син укыган кисек башта хәзрәте Гали дөнья хәтле эшләр эшләп ташлый. Кай арада гына ул анда намазын укып өлгерәсең? Габдулла шунда аның өстеннән авыр бер йөкне алып ташлаган җавапны кайтара. Әти, китапта аның намаз укуы язылмаган. Язылмас шул, дип, җиңеләеп үк китә Сәгъди абзый. Шул кадәр эшләр эшләү өстенә ул нинди намаз укып өлгерсен ди? Кеше ышанмас сүзне. Зөһрә апа да ирен коткарыша. Бак, әгәр дә мәгәр ул 5 вакыт намазын калдырмый укып барса, җиннәрне үтереп, мөселманнарны коткару түгел, тышка чыгарга да вакыт тапмас иде. Сәгъди абзый гөнаһ диңгезеннән аның ярына ябышып менеп килә. Биби Зөһрә, ишеттеңме? Арысланым дигән бит. Әнә, намазын калдырган дип бер дә шайтаным, этем, дуңгызым дип сүкмәгән, ә? Ул гөнаһ диңгезеннән чыгып, тәмам ярга менеп утыра. Шулай инде. Рабби Тәгаләнең бөтен гөнаһларыбызны кичерим дисә, полный рәхмәте киң. Бик рәхмәт, улым. Юкка йөрмисең икән мәдрәсәгә. Сабагыңны тырышып укыйсың икән. Я, ярар. Май бетереп утырмыйк, анасы. Иртә торасы, Арча базарына солы илтәсе бар. Намаз тагын казага калдырылды. Утны сүндереп, йокларга яттылар. Сәгъди абзый бераз уйланып ятты да, үз-үзенә сөйләнгән шикелле әйтеп куйды. Тик тормас Гарәфинең атасы мәрхүм Шәяхмәт картны әйтәм. Шул сөйли торган иде. Иртә намаз, кичтә намаз, абзарыңда терлек калмас ди торган иде. Әстәгъфирулла, тәүбә. Сәгъди абзый мәкальне күңеле белән бик дөрес тапса да, теле белән аны үз сүзе итеп әйтергә кыймады. Хәтта шуның өчен әле Шәяхмәт картны битәрләп өстәде. Наданлык шул. Шуның артыннан ук ул гырлап йоклап китте һәм бастырылып сөйләнергә тотынды. Акчага күпме? Көнлөкләпме, бетерепме? Юк, тыгыз төягәннек ул. На, малкай. Әлпи, әбҗәд, иман кәлимәләре, әфтияк сүрәләре кебек җанга ятышсыз, аңлаешсыз сабаклардан соң, кисек баш кебек ярым-яртылаш кына булса да, халыкның үзенчә, өстәвенә кызыктыргыч хикәя төсендә язылган 8-10 битле кечкенә китап Габдуллага, әлбәттә, җитми калды. Әйтерсең, аңа үзе теләмәгән тозлы ашны бик күп итеп ашаттылар да, сусынны басар өчен бер генә йотым су бирделәр. Ул сусынны басмады, котыртты гына. Хәтта әгәр аны бирмәгән булсалар, бәлкем, җиңелрәк булган булыр иде. Габдулланың китап укуын үз колагы белән ишеткән апалар һәм җиңгиләр
сокланып һәм гаҗәпләнеп. Китапны су кебек эчә инде менә диләр иде. Су кебек үк эчмәсә дә, Габдулла тоткан бер китапны шактый иркен укый башлады. Гүя аның күз алдында моңарчы яшеренеп торган зур, яңа һәм кызыктыргыч дөнья өстендәге пәрдәнең бер чите күтәрелде. Әти, нигә шундый китапларны күбрәк язып чыгармыйлар, дип сорый Габдулла Сәгъди абзыйдан. Китап күп ул, улым, ди Сәгъди абзый. Ахыр заман, Бакырган, Юсуф Зөләйха бар әле тагын. Габдулланың күзләре йылтырап китә. Әти, алып кайт, ди ул бөтенләй түземсезләнеп. Авырып, урын өстенә йығылган Биби Саҗидә дә сүзгә катнаша. Юләр, әле Таһир Зөһрә, бүз егет китаплары бар. Терелсәм, яңа кишеттән ахирәт кызымнан сорап үзем алып кайтам әле. Габдулла зарыгып Биби Саҗидәнең терелүен көтә башлый. Аңа кадәр ул кисек башны тагын һәм тагын бер хәрефен, хәтта тышлыкка язылган сүзләрнең бер ноктасын калдырмый укып чыга. Тышлыкта булай язылган. Ошбу китап Казанда Кукубин табгыханәсендә басма улынмыштыр. 1875 елда. Спас иязе Түбән Салман авылының Хәйретдин мулла Хәлит угылының хәрәҗәте илән. Бәдәвам Шәриф китабының тышлыгына язылганы тагын да кызыграк. Басма улынды Казан университетының табгыханәсендә. Казан мишчаны Фәтхулла җәмәгате Хөсни Җамал Бикбау кызының хәрәҗәте илән. 1884 елда. Басмасына рөхсәт бирелде Петербургта. 1883 елда. Буларны нигә язалар икән? Моның 300 дию үтерде ул Көнгали дигән сүзләр белән нинди бәйләнеше бар? Шулай да кызык кына. Ниндидер Фәтхулла абзыйның җәмәгате Хөсни Җамал абыстай бу китапны ничек итеп һәм кай арада язып яки басып өлгергән икән? Ул арада Габдулла сабакка хәзрәткә утырды һәм Коръәнгә төште. Ул тагын йөрәккә ятышсыз, аңлаешсыз сүзләр караңгылыгына кереп батты. Вакыт-вакыт хәзрәт Сүбател Гаҗизин дигән калын бер китапны алып кереп, аңардан ярым гарәп, ярым фарсы телендә язылган мөнәҗәтләр һәм кыска-кыска риваятләр укыды. Бу дәресләрне бераз җанландырып җибәргәли. Әмма ни генә әйтсәң дә, кисек баш кебек кызыклы түгел. Уеннар да уйналып бетә. Сөйләнәсе әкиятләр дә сөйләнеп тәмам була. Әйтелмәгән такмак, табылмаган табышмак калмый. Балаларның кызыкка сусаган шук йөрәкләре яңа азык сорый. Менә шундый кичләрнең берсендә Габдулла иптәшләренә карап: "Малайлар, әйдәгез, Фәсқиныкы төсле скрипка ясыйбыз", ди. Малайлар гөр килеп моны эләктереп алалар. Ясыйбыз да ясыйбыз. Әмма ничек? Скрипканың төзелеше, аңа ниләр кирәклеге уртак киңәш белән хәл ителә. Берәү такта алып килә, икенче берәү үткер пәке таба, өченчесе ат кылы китерә, ясау эшен Габдулла белән Сафуш үз өсләренә алалар. Ул көнне кич ишеккә каравыл куела һәм ике оста утны тәрәзә турыннан җәмәгать сәкесе өстендәге почмакка күчереп, эшкә тотыналар. Тирәләй тезелгән 30-40 күз эшне күзәтәләр, киңәшләр бирәләр. Вакыт-вакыт мәдрәсә тын була. Тик күзәтү белән артык мавыгу аркасында йомшап киткән борыннар гына чырт-чырт итеп шикерткә сайратып куялар. Скрипка ясый башлаган кичне
Мендәр өстендә Габдулланың күзләренә йокы керми. Скрипканың булачак формасы, аның нәзегәеп килгән билләре, каз муены сыман озын муеннары, тырпайып торган колаклары аның күз алдына килеп басалар. Аның күңелендә булачак скрипканың моңнары, әле уйналмаган көйләре сызылалар. Тышкы кыяфәте белән фәсқи скрипкасына җитеп бетмәсә дә, эчке моңы белән аныкыннан шәбрәк яңгырар шикелле тоела ул. Ниһаять, юнылган, пыяла кисәге белән шомартылган, чит-читләре кыйгачлап киселгән скрипканың башына тишек-тишеп, 3 колак тыгыла. Буйдан буйга 3 саплам ат кылы тартыла. Кыллар алаша дигән агач киерге белән киертелә. Нәзек таяк итеп юнылган икенче агачка шундый ук ат кылы тартылып сызгыч ясала һәм скрипканы тотып уйныйсы гына кала. Икенче көнне балалар кичен тәрәзәне томалап, ишеккә каравыл куеп, скрипка тыңларга җыендылар. Скрипканың да, сызгычның да кыллары бик нык сагызланды. Габдулла скрипканы алып күкрәгенә куйды, сызгычны кыллар өстенә салды. Балалар бу гаҗәп музыканы ишетми калудан курыккан сыман тын да алмый. Кайберәүләре ачылган авызларын ябарга ук онытып, тыңларга хәзерләнделәр. Шул вакыт кинәт ишек ачылып китте. Мәдрәсәгә калын таягын тоткан карт хәзрәт, аның артыннан Вазих белән Әхтәри килеп керделәр. Кайсыгыз уйлап тапты бу иблис коралын? Кем бу вәсвәсәле әйберне догалы мәдрәсәгә алып керде? Фәрештәләрне качырып, шайтан сөендереп дип кычкырды карт хәзрәт. Һәм скрипканы Габдулла кулыннан тартып алды да идәнгә күтәреп бәрде. Калын тактадан корыштырган скрипка моңа гына бирешмәде. Тик аның бер колагы һәм алашасы чәчрәп читкә очып китте. Өзелгән кыл зәгыйф тавыш белән кызганыч кына иңрәп куйды. Хәзрәт Вазихка һәм Әхтәригә балта алып скрипканы туракларга һәм мичкә ыргытырга кушты. Вазих һәм Әхтәри бу буйрыкны хәзрәтнең күз алдында җиренә җиткерделәр. Габдуллада һәм аның иптәшләрендә бу вакыйга нинди авыр кичереш тудырганны сөйләп тә торасы юк инде. Әхтәри алдан ук эшнең ничек буласын сизенеп, хәзрәт белән чыгып китте. Малайлар Вазихка ташландылар. Элекче, шымчы, астан чагучы, юха! Вазих малайлардан селтәнеп сәкегә менде һәм акланырга тырышты. Китегез әле, валлаһи мин әйтмәдем, Әхтәри әйтте. Дөрнә сугабыз дип кычкырдылар малайлар. Бу мәдрәсә гадәтенчә Вазихны аяк кулларыннан тотып, арты белән стенага бәрү дигән сүз иде. Вазих чынлап куркуга төште. Китегез әле, мин әтигә әйтсәм, ул үрәтникне чакырып беләсезме сезне нишләтер? Үзе алай да саклык өчен өстенә калын сырмасын киеп алды һәм юрган эченә кереп йомылды. Малайлар, беләсезме нәрсә, диде Сафуш. Чынлап та кагылмыйк. Сасысы чыгар. Бар да көлештеләр. Юк, диде скрипка өчен бөтенесеннән ныграк әрнүче Габдулла. Бу эшне булай калдырырга ярамый. Ул юрган астында хәзер бездән көлеп ята. Беләсезме шуны? Малайлар тагын ярсып киттеләр. Ләкин Габдулла алар алдына басып: Туктагыз! Күп кешенең берәүгә ябырылуы егетлек түгел. Кисек башта әнә Гали Батыр бер түгел, 1000 диюгә каршы бер үзе бара.
Бу бәләкәй диюгә каршы мин үзем дә җиткән. Кая минем Гөрзи, диде ул. Һәм нәзек кенә беләкләрен чыгарып, җиңнәрен сызгана башлады. Малайларның ярсуы шунда ук шатлыклы шау-шуга һәм көлешкә күчте. Менә синең Гөрзи, дип, Габдуллага күмер соскычы китереп тоттырдылар. Вазыйх юрган астында җыерыла төште. Нигә сез миңа бары 5 батманлы Гөрзине китерәсез? Китерегез миңа 10 батманлысын, дип гайрәтләнде Апуш. Менә сиңа 10 батманлысы, дип, аңа бер малай кисәү агачы китереп бирде. Вазыйх юрган астында һаман тынгысызланды һәм куырылды. Ул үз өстенә ниндидер авыр бер нәрсәнең килеп төшүеннән курка иде ахры. Габдулла кисек баштагыча: «Я мин үләм, я дию башын кисәм. Хак гыйнаят кылыр ирсә, мин басам», дип укынды да, диюне уятырга боерык бирде. «Йоклаган дию белән көрәшеп, кеше көлдерер хәлем юк. Уятыгыз үзен». Малайлар шунда ук Вазыйхка ябырылып, аның өстеннән юрганын алып ыргыттылар һәм төрле яктан тотып, сырмасын салдырып ташладылар. Габдулла да, малайлар да шуннан соң Вазыйхны ни эшләтергә икәнен уйлап җиткермәгәннәр. Алар булган хәтлесе белән дә бик канәгатьләр иде. Ләкин качып киткән Әхтәригә үч итепме, күпчелек ягына авышырга теләпме, әллә турыдан-туры кыйналудан куркыпмы, Вазыйх кычкырып җибәрде: «Малайлар, тимәгез, валлаһи башка эшләмәм бу эшне. Әхтәри котыртты мине, явыз!» «Әтиеңә дә әйтмәссеңме?» дип сорады аңардан Сафуш. «Валлаһи әйтмәм!» дип ялынды Вазыйх еларга җитешеп. Балалар шунда ук Вазыйхның хыянәтен кичерделәр. Ләкин бәләкәй диюләр дигән кушамат Вазыйх белән Әхтәри өстендә калды. Балалар арасында таралган бәләкәй дию, өлкән дию кушаматлары хәтта сизелмәстән генә олылар арасына күчте. Һәм хафизлар, әсәтләр, староста белән урядниклар дәрәҗәләренә карап, авылда олы дию, бәләкәй диюгә әверелделәр. Алтынчы кисәк. Биби Саҗидә яңа кишеткә бара алмады. Аның авыруы көчәйгәннән көчәйде. Апа ни белән авырый дип соравына каршы Габдуллага: «Үпкә авыруы белән, синең әтине дөньядан алып киткән авыру», дип җавап бирделәр. Аннан соң Биби Саҗидә бөтенләй аягына баса алмас булды. Мунчага да аны әтисе күтәреп алып барды, күтәреп алып кайтты. Ниһаять, ул язгы кар сулары белән бергә дигәндәй, дөньядан ук китеп барды. Кызының авыруы һәм үлеме белән артык дәрәҗәдә борчылуы да булгандыр инде. Катлаулана барган тормыш мәшәкатьләре дә карт сөяккә җитә калгандыр. Бу язны Сәгъди абзый үзе дә түшәккә егылды. Дөньясына җиткерим дип, Ишморатовка аның болыныннан заводына печән ташырга аты белән ялланган иде. Бер көн эштән кайтып лапаста ат туарып торганда, аягына әллә нәрсә булды. Көч-хәл белән кереп сәкегә егылды. Ат җене кагылган диделәр. Йылдыз суккан диючеләр дә булды. Әмма сөяк утыртучы Нәгыймнең дә, им томчыларның да файдасы булмады.
Өйдә тупылдап йөрүче Зөһрә апа бер үзе калды. Ул Шабраны чакырып сөлек салдырып карыйк мәллә дигәч, Сәгъди абзый каршы төште. Ат тезеннән пычрак, батарсың, йөрмә. Инешнең дә котырган чагы, диде ул. Аннан ул үзе әкрен генә хәл ала башлады. Габдулла мәдрәсәдә быелгы укуын төгәлләп, баштан аяк өй эшләренә чумды. Караңгыдан торып морҗа ачты, мич сүрелгәч аны менеп япты, мичкә ягар өчен кечкенә салам көлтәләре бәйләде, туры алашаны инешкә сугарырга алып төште, сыерны көтүгә чыгарды, каршы алды. Буларның бөтенесен ул авырсынмыйча, хәтта үзенең зурлар эшен үти башлавы белән бераз горурланып, ялгыз калган әнисенә ярдәм итә алуына кинәнеп эшләде. Аннан соң бу аңа үзен өйдә һәр бәхетсезлекнең сәбәпчесе итеп каралудан, битәрләнүдән саклау өчен кирәк иде. Сабира апасы үлгәч ишеткән һәр шелтә, Саҗидә үлгәч тә һич шиксез кабатланачагын ул ятим йөрәге белән алдан сизеп торды. Урын өстеннән торып аксый-аксый йөри һәм эшләштергәли башлаган Сәгъди абзый Габдулланың йорт эшләрендәге сәләтен, аның шактый уңганлыгын күреп, бик кинәнде. Бер көн ул Сабирҗан малае Сафушны чакыртып алды да, аңардан Габдулланы үзе белән кырга алып чыгуын һәм тырмага өйрәтүен сорады. Сафуш үзенең дусы белән бергә кырга чыгарга бик канәгатьләнеп риза булды. Габдулла да шатланды һәм аның эшкә ярау горурлыгы тагы да үсә төште. Ул Сафуш белән тырмага чыкты. Иртә салкынча һәм томанлы иде. Ак мамык шикелле бу, җиргә сылашып ятып торганга, Иябаш белән кырлай җирен аерган межаны эзләп табу бер юлы гына мөмкин булмады. Сафушларның җире шул межадан кереп, урман култыгында иде. Ул арада Сафушлар күршесе Заһидулла аты белән буларны куып җитте һәм Габдулланы күреп: Габдулла энем, ни хәл? Тырмаларга чыктыңмы? Булмады инде булай булгач. Алайса, без синең белән бүген кырны айкап актарып ташлыйбыз икән, дип көлдерде. Аннан соң Сафушка эндәшеп: Җиреңне югалттыңмы? Әйдә, күрсәтәм, диде һәм малайларны үз артыннан ияртеп, ызанга кереп китте. Сафуш үз җирләрен эзләп тапты. Ул арада томан күтәрелә төште һәм тирә-як ачылганнан ачыла барды. Малайлар тырмалап җир башына барып чыкканчы, томан аша гаять зур кызыл шар булып кояш күтәрелде. Һәм ул дөньяны каплаган нечкә генә томан пәрдәсен, әйтерсең, җиңел генә элеп алып ташлады. Малайлар алдында иксез-чиксез кыр җәелеп китте. Сөрелгән кыр шакмаклары һәм яшел уҗым дүрткелләре корамаларга охшап, еракта зәңгәрәеп торган урман сызыклары һәм чокырга кереп югала торган уйсулыклар шул юрганның җиләре һәм җыерчыклары булып күренеп ята. Тегендә яки монда йылтыраган чык бөртекләре шул юрган өстенә ялгыш чәчелгән инҗе бөртекләре кебек җемелдиләр. Кышның тыгыз кочагыннан, мәдрәсәнең тар һәм сасы почмагыннан котылган малайларны кырның бу иркенлеге һәм матурлыгы, һаваның искиткеч сафлыгы һәм керсезлеге исертә куйды. Алар сихерләнгән күк бераз телсез һәм хәрәкәтсез тордылар. Кинәт межадан пырхылдап күтәрелгән һәм буларның баш очыннан гына зур канатлары белән җилпенеп узган ниндидер ят кош малайларны сискәнергә мәҗбүр итте. Алар урманга таба очып баручы кошка күзләре белән текәлделәр. Көртлек бу, валлаһи, дип сузып куйды кош тәмам күздән югалганнан соң Сафуш.
Мылтык булган булса. Сафуш әлбәттә моны чынлап та көртлек атасы килүдән түгел. Шундый вакытны, шулай итәсе калган, булай итәсе калган дип, крестьянча файдасыз үкенү гадәте буенча гына әйтте. Югыйсә, аның мылтыкны кулына тоту гына түгел, якыннан күргәне дә юк. Ник дисәң, авыл тирәсендә бердән-бер мылтык йөртүче урман каравылчысын күрү белән үк, авыл малае шүрәледән качкан кебек кача торган иде. Шулай да Габдулла аның бу үкенечле эндәшен аның өлкәнлегенә һәм үзенә караганда тәҗрибәлерәк булуына сылтады. Сафушлар җирен тырмалап бетерү өчен 2 көн җитте генә түгел, артып калды. Соңга таба Габдулла Сафуштан дилбегәне сорап алып, атны бер үзе йөртте. Туры җирән башта Габдулланы сансынмый, ялкау гына китте. Һәм йөртүчесеннән көлгән сыман күзләрен Габдулла ягына әйләндергәләп, һәм колакларын алмаш-тилмәш яткызгалап барды. Габдулла тавышын калынайтып, атка олыларча каты гына бер сүз әйтте һәм дилбегәне селтәп, атның сыртына суктырып куйды. Ат җитезли төште. Сөрелгән һәм өсте көлләнеп, кабыкланып ката төшкән туфрак тырма астында таркала һәм җәелеп төшә барды. Кара каргалар көтү-көтү булып бер алга, бер артка чыктылар. Тырмаланган туфрак өстенә ябырылдылар. Баш очында гына бер күтәрелеп, бер төшеп, тургай сайрап узды. Габдулла үзен чын мужик итеп, җирнең хуҗасы итеп тойды. Аның кинәт балалыктан чыгып, хуҗаларча сөйләшәсе килеп китте. Җир башына җиткәч, ул атны туктатты да, кулына бер уч туфрак алып, аны уалый-уалый әтисеннән ишеткәнен әйтеп куйды. Тиресе аз булган ахры, көлләнеп тора. Туфрак чынлап та борчагыны катыштырып пешергән карабыдай күмәче төсле, сырылы-аклы булып катлауланып тора. Һәм уалаган чакта бармаклар арасыннан кымланып коела иде. Сафуш олылардан ишеткән сүзен әйтте. Начар безнең җирләр, диде ул. Менә тау ягында Идел буйлап беләсеңме? Май кебек изелеп торган кара туфрак ди, билләһи. Габдулла да җир белемендә аңардан калышасы килмәде. Минем әтинең бер туганы Сәйфетдин абзый әйтә. Башкорт якларында менә шундый син әйткән уңышлы җир, беләсеңме, 100 дисәтинәләп бөтенләй игелми әрәм булып ята ди. Җир бар, игүче юк менә. Исең китәр. Күрдеңме? Безнең монда тояклап бүләләр җирне, ул да җитми. Кишетләр әнә арканлап бүләләр ди. Шуңа күрә алар бай. Имеш анда җирнең дисәтинәсен бер такта чәйгә сатып алып була. Кишеттәме? Нишләп кишеттә булсын, башкортта? Сафуш көрсенеп куйды. Агыйделнең ар ягында бер инәгә бер сыер, барып карасаң бер ни дә юк ди, беләсеңме? Малайлар атны кире бордылар. Габдулла үзенең бай җир турындагы хыялыннан айнып, Сафуш фикеренә кушылды. Кеше шанмас сүзне чын булса да сөйләмә, иеме? На, аткай! Икенче көнне тырмачылар Сәгъди абзый җиренә күчтеләр. Җир өстенә ябырылган урман күгәрченнәре малайларның игътибарын үзенә тартмаган булса, тырмалау бәлки көн ярымда беткән булыр иде. Сәгъди абзый чәчүен туктатып, булар янына килде. Төшкә хәтле бетерерсез, иншалла, диде ул малайларга. Мин кайтып атны арбага үзем җигәрмен. Тубал белән капчыкны алып китмәсеннәр. Арба өстендә калдырам.
карый торыгыз. Үзе йомыш белән ия башка китеп барды. Тырмалавы да күп калмаган иде калуын. Сафушның башына бер фикер төште. Әйдә, күгәрчен тотып алып кайтабыз. Ничек тотабыз соң? Тубал белән? Ул бик җиңел. Һәм Сафуш үзенең былтыр ничек күгәрчен тотуларын сөйләп бирде. Габдулла шунда ук кабынып китте. Әйдә! Алар атны җир башында калдырып, арба янына килделәр. Һәм аннан тубалны алып, арбадан бер читкәрәк җиргә капладылар. Аннан соң арбадагы иске чыптадан берничә мунчала суырып, аларны бер-берсенә бәйләделәр дә, аның бер өчен сөям ярым озынлыгындагы таякка бәйләп, тубалның бер читен шул таяк белән терәтеп куйдылар. Аннан таякка бәйләнгән мунчала бауның икенче очыннан тотып, аны арба астына сузып китерделәр. Хәзер эш күгәрченнәрне тубал астына алдап китерүдә генә калды. Моның өчен алар капчыктан бер уч орлык алып тубал астына сиптеләр. Ә кошларны анда китерер өчен тубалдан алып кошлар төркеменә хәтле булган арага орлыкны берәмтекләп сибеп чыктылар. Аннан соң үзләре тиз генә арба астына барып яшеренделәр дә, әлеге мунчала бауның очыннан тотып, тубал эченә күгәрчен кергәнне көтеп калдылар. Кошларның берничәсе чынлап та муен һәм канатларындагы аллы-гөлле төсләр белән йылкылдап, тубал янына якынлаштылар. Аннан чүпләнеп тагын бер читкә киттеләр. Тагын якынайдылар. Әмма тубал астына кермәделәр. Малайлар өметләрен өзмәй, менә керә дип тыннары кысылган хәлдә көтеп ята-ята, төш җиткәнне дә сизми калдылар. Сәгъди абзый кайтып дәшкәч кенә, малайлар ниндидер көтелмәгән хәл алдында калган сыман гаҗәпсенеп, арба астыннан чыктылар һәм җир башында калдырып киткән атлары аларның исенә килеп төште. Мин тагын эшләрен бетергәннәрдер булар дип, бүләккә маймалайлары алып кайтып киләм, диде Сәгъди абзый. Һәм кулындагы бүрекне күрсәтте. Анда икесе дә көрән, әмма түбәләренә сөт түгелгән шикелле берсе ак маңгайлы, икенчесе ак колаклы, яңа гына күзләре ачылган ике көчек, борыннарын көнгә күтәреп, әкрен генә чиныйлар иде. Кире илтеп куярга туры килә инде булай булгач, диде Сәгъди абзый мыек астыннан елмаеп. Әти, без хәзер тырмалап бетерәбез, кире илтеп куйма берүк, дип, Габдулла ат янына йөгерде. Әмма Сәгъди абзый аны туктатып кире кайтарды һәм бүрекне балаларга тоттырып, үзе тырма янына китте. Эш озакка бармады. Сәгъди абзый эшен бетереп арба янына килгәндә, малайлар күгәрченнәрне онытып, әлеге küçüкләр янында уйнап утыралар иде. Кояш кинәт сүрәнләнгән кебек булып китте. Бар да күккә карадылар. Ашытбаш ягыннан күгәреп болыт күтәрелеп килә иде. Яңгыр килә. Җыеныгыз тизрәк, балалар. Тубалны китереп салыгыз, диде Сәгъди абзый, атны тәртә арасына кертеп. Ул арада әлеге болыт ягыннан җиңел генә дөбердәп, күк күкрәп куйды. Ишеттегезме, балалар? Күк күкрәде бит, диде Сәгъди абзый. Беренче күкрәү, диделәр куанышып балалар, һәм йола буенча җиргә егылып, аунарга тотындылар. Сәгъди абзый балаларга көлеп карап торды да, түзмәде ахры. Кинәт үзе дә җиргә ятты һәм рәхәтләнеп аунарга кереште. Аннан соң, бәрәкәте белән килсен бу җәй, бәрәкәте белән генә килә күрсен берүк, дип, аягына басты. Бер көнне Габдулла өенә кайтып кергәч, аптырап китте. Гомеренә бу йортка аяк басмаган Хафиз түрдә, алдына тастымал салып,
шәй ишеп утыра. Сәгъди абзый аны өтәләнә кыстый. Мич ягында Зөһрә апа шыш-пыш ниндидер таба ашы пешерә. Әнә, шәкерт тә кайтты, дип сөенгән сыман кычкырып алды Хафиз һәм кулына тоткан чынаяк астын өстәлгә куйды. Сәгъди абзый бик коры тотарга тырышып, сәлам биреп кер. Шәкерт кеше бит син. Күрмисеңме, кунак бар. Бик кадерле, бик хөрмәтле кунак. Ие, Хафиз абыең, диде. Габдулла сәлам бирде һәм ни өчендер бу якта каласы килмәде. Әнисе ягына кереп китте. Әнисе аңа пышылдап: "Морҗа тазарттыңмы әллә? Кайдан болай каралып кайттың? Кунак алдында оят", дип чылатылган чүпрәк белән аның битен, муенын, колакларын авырттырганчы ышкып алды. Монда да ягымсыз каршы алынуын күргәч, Габдулланың бөтенләй чыгып китәсе килде һәм ул җәһәт кенә ишеккә юнәлде. Әтисе аны туктатты. "Кил әле, улым, сиңа сүзем бар." Габдулла гаҗәпсенебрәк бер әтисенә, бер Хафизга карап алды һәм теләр-теләмәс кенә әтисе янына килде. "Менә сиңа күчтәнәш", диде Хафиз. Габдуллага өстәлдән өсте кып-кызыл итеп буялган прәннек алып биреп. Үзе бер дә сәбәпсезгә кеткелдәп көлеп куйды. "Әнә Хафиз абыең сине ничек үз итә", диде Сәгъди абзый. "Ә син, юньсез малай, әллә нинди тузга язмаган сүзләр сөйләп йөрисең икән." "Әти, мин берни сөйләмәдем ич." "Тик тор, олылар сөйләгәндә. Син мин сораганга гына җавап бир. Ерак болынга ат белән кунарга барганда ниләр сөйләдегез?" "Төрлесе төрлене. Әүхәди Әптерие бик кызык сөйләде." "Нәрсә?" Борын заманда бар иде ди, юк иде ди, ач та түгел, тук та түгел бер кеше. Аның карчыгы таштан тары, боздан бодай чәчкәндә үк, аларны балталар белән урганда ук, орлыкны кашыклар белән җилгәргәндә үк үлгән иде ди. "Миңа синең Әптириең кирәк түгел. Йыланнар", дип кем сөйләде? "Нинди йыланнар, әти?" Аны әйтәсең. Ул бит йыланнар түгел. Юхалар дипме? Йылан 1000 ел яшәсә, аждаһага әйләнеп кешеләрне, терлекләрне йота. Аждаһа 1000-гә җиттеме, юхага әйләнә. Юхага әйләндеме, ул теләсә нинди сүрәткә кереп, әдәмиләрнең канын эчә башлый. Әти, ул бит безнең арада ук йөри ди. Ул мәче, ат, кеше, бай, хәерче төсенә кереп, әллә ниләр эшли ди. Чын, Әптери шулай сөйли. Хафиз кинәт сорап куйды. Хафиз бай әдәм сүрәтенә кергән юха түгел микән дип кем әйтте? Я, яшермә, яхшы түгел. Әйтсәң, тагын бер прәннек сиңа. Сәгъди абзый да кыстады. Нинди юньсез әйтте бу тузга язмаган сүзне, я? Әти, алай түгел. Берәү дә Хафиз бай әдәми сүрәтенә кергән юха дип әйтмәде. Аны мин сорадым. Нәрсә дип сорадың? Я, мин әйттем, йылан 1000 ел яшәгәч, аждаһага, аждаһа 1000 ел яшәгәч, юхага әйләнә. Ә менә юха 1000 ел яшәгәч, кемгә әйләнә дидем. Шуны берәү әйтте, Хафиз байга әйләнә диде. Кем әйтте шул акылсыз сүзне, я, дип кычкырды Сәгъди абзый. Әти, нигә ул акылсыз булсын? Ай, акыллы әйттең дип бөтенесе кычкырып көлде әле. Берәү әле өстәп тә куйды. Безнең Хафиз бай булдыра ул. Җаббарны йорты җире белән кабып йотты бит, диде. Хафиз бик нык тамак кырып куйды һәм алдына салган сөлге белән маңгаендагы тирне сөртеп алды. Аннан соң сөлгене бер якка ташлап, урыныннан торды да, янындагы кама читле бүреген алып,
башына кия-кия сөйләнде. Ярар, күрше, мин китим әле. Намазга соңга калам. Тәүфиксыз малай үстерәсең. Мәчеттә сирәк күренәсең шул. Ярамый болай, күрше, диде. Һәм ул авыз эченнән тагын нидер мыгырданып, җәһәт кенә чыгып китте. Сәгъди абзый Хафизның капкадан чыгып китүен тәрәзәдән карап торды һәм аның өйдән шактый ераклашканлыгына тәмам ышангач, анда да шыпырт кына шәпләнеп алды. Алдыңнан артың хәерле. Бик узынып йөрмәле монда, әллә кем булып. Ие. Габдулланы да сүзсез калдыруны килештермәде ахыры. Синдә малай яктыгы кем белән сөйләшкәнеңне белеп, артыңны чамалап сөйләшергә кирәк. Бай кешенең морҗасы кыек булса да, төтене туры йөри. Ә синең белән минем нәрсә? Эй, сиңа кая әле моны аңларга? Башың яшь әле синең. Габдулланың яшьтәш малайлар белән капма-каршы җырлашуда өстен чыгуы, күп уйлап тормый, теге я бу хәлгә карата җырмы, такмакмы әйтеп алуы кешеләрне сокландырды да, сискәндерде дә. Хафизның Сәгъди абзыйга килеп чыгуы бу сөм туймас кешенең дә үткен сүзгә каршы тора алмавын, туры гына әйткәндә, җиңелүен күрсәтте. Тора-бара авылда чыккан һәрбер тапкыр сүзне, җырны, такмакны Габдуллага сылтый башладылар. Шуның аркасында хаксызга бәйләнүләр дә булды. Бер егет бер кызны алам дип йөреп тә, алмыйча аның сеңлесенә күз төшерә башлагач, авылда бер бәет чыккан иде. Аклы ситсы күлмәгеңне карайтканчы ник кидең? Алырдай булып йөрмәгәч, саргайтканчы ник сөйдең? Бер көнне шул кызларның атасы Сәгъди абзыйга килеп бәйләнде бит. Синең малай гына чыгарган моны. Башка берәү дә түгел. Бик тел бистәсе малай, бик күпне белә. Әмма бу бәеттә Габдулланың бер катнашы да юк иде. Ләкин Сәгъди абзыйга һәм Габдулланың үзенә бу нахак гаепне кире кагу һәм шикне юкка чыгару җиңел булмады. Ләкин менә хат язу осталыгына килгәндә, Габдулла авылда беренче булып китте. Әссәламу галәйкем, вә галәмән ләдәйкем. Сез ки гыйззәтлү вә хөрмәтлү улып торгучы дип башланган хатларында, кемнәрдән сәлам төзеп китүне Габдулла хат яздыручылардан сорап тормый, үзе язып чыга. Әгәр дә бу сәлам хаты гына булса, хат шуның белән төгәлләнә. Әгәр дә анда берәр хәбәр, я берәр сорау кыстырырга кирәк булса, Габдулла аны мөмкин кадәр китап теленә охшатып, җентекләп язып бирергә тырыша иде. Әүхәди аңа килеп хат яздырганда, шунда бер җиренә сыерыбыз бозаулаганны да кыстырып куй дигәч, Габдулла аны: "Вә кәнә ул да мәгълүм булсын. Изге Гашура бәйрәме көнне үзегезгә мәгълүм ала сыерымыз бер бик матур һәм сәламәт теше бозау дөньяга китерде. Без һәммәбез, бигрәк тә балалар, Мәфтуха илә Вәлиәхмәт бик сөенделәр. Бәрәкәте белән туган мал булып, сөте мул булса иде, дәүләтебезнең артуына сәбәп булса иде дип бик зур теләктә калабыз. Амин дип, китапча матурлап язып бирде һәм Әүхәдинең исен китәрде. Тимер юл эшләренә китеп улаккан Хәйрулланың әлеге колакка каты анасы улыннан бер нинди җавап ала алмагач, инде 3нче тапкыр хат яздырырга килде. Ул хатына үз иманаларын сатуны кыстырып язарга кушкан иде. Габдулла аны: "Соңгы елларымызда җир ягыннан күп кысынкылыклар күрмәктәбез.
Шәшәргә орлыгыбыз юк вә һәм дә иманат үләргә хәлебездән килмәенчә, бүре чокыры янындагы җиребезне күршемез Хәбибуллага саттык. Ахыры хәерле булсын дип язды. Һәм җир сатуының сәбәпләрен үзе дә әле төбеннән аңлап җиткермәгән карчык, язганны тыңлагач, аптырап калды. Хат язуның остасы булып китүе һәм олы кешеләрнең бу мәсьәләдә үзенә мохтаҗлыгы әлбәттә Габдулланың аз булса да горурлыгын китерми булмады. Шул ук вакыт бу аңа кайчандыр Фазылның Гөләнвәргә хат яздырмакчы булып мөрәҗәгать итүен, үзенең әле ул вакытта яза белмәвен исенә төшерде. Һәм бу аны үкендереп, ачындырып куйды. Ләкин Габдулла моның да үкенечен калдырмады. Гөләнвәр аңардан Фазылга хат яздырып алды. Бу булай булды. Корбан гаете көнне Гөләнвәр Сәгъди абзыйларга керде һәм мич ягында Зөһрә апа белән нидер чыш-пыш сөйләшкәннән соң, Габдулланы үзләренә алып чыгып китте. Рәҗәп абзый белән Хөбәйбә апа башка авылга кунакка киткәннәр икән. Гөләнвәр өйдә бер үзе генә калган. Ул килеп керү белән Габдулланы олы кунакны утырткан кебек түргә үк менгезеп утыртты һәм аның алдына бәйрәм юашалары куйды. Ашый утыр, Габдулла җаным, үз өеңдәге кебек утыр. Тартынма, мин хәзер, диде ул, һәм тиз генә сандыкны ачып, аннан яңа күлмәкләр, яулыклар, эре гәрәбәдән тезгән муен төймәсе, яңа резина галош, бер кисәк исле сабын һәм бер-ике кечкенә тартма чыгарды. Сабынны алып ул комган янына килде һәм каядыр ашыккан сыман тиз-тиз сабынлап юынырга кереште. Юынып сөртенгәннән соң ул сандыктан чыгарылган киемнәренә барып тотынды. Һәм шулай ук ашыгып берсен сала, берсен кия башлады. Киенер өчен башка урынның юклыгы һәм эшнең гаять ашыгычлыгы аркасында аңа шунда ук киенергә туры килде. Һәм ул Габдулланы бәләкәйсетеп, аңардан тартынуны кирәк тапмады. Тик өстендәге күлмәкне яңасы белән алыштырган арада, Габдулла җаным, миңа карамый тор дию белән шикләнде. Гөләнвәр киенеп ясанып, җиңел генә кершән һәм иннек ягып, миң төртеп, өстәл алдына килеп утырды. Габдулла җаным, диде ул, язып бирче миңа бик матур итеп, бик матур сүзләр табып, өзелеп сагындырырлык хат. Беләсеңме ничек дип яз? Бер минутка ул иренен тешләп бер ноктага караган хәлдә, әллә нинди көчле уйга талды. Габдулла шунда гына аңа керфекләрен күтәреп карарга кыйды. Аның күз алдында гадәттә чабата киеп уракка йөри торган, я көянтәсен асып суга бара торган Гөләнвәр түгел. Җырларда кашларың нечкә әйләнгән, казаннарда бөккән дугадай, йөзең күркәм, буең зифа, банкаларда үскән кынадай дип җырлана торган матур һәм ят бер кыз утыра. Юк, ят түгел, үзе, Гөләнвәр үзе утыра. Ләкин нигә Габдулла аны моңарчы менә шундый итеп күрмәгән? Күрә белмәгән? Габдулланың кинәт Фазыл өчен йөрәге шеметеп, күңеле әрнеп куйды. Китте бит. Кайтырмы? Кайтып өлгерерме? Әллә Әсәд тилгәне бу матур кызны тибеп алырмы? Шуннан соң хат язылып беткәч, аны укыган чагында һәм укып беткәннән соң Габдулла үзенә үзе аптырап торды. Карале, ничек язылган булар? Ничек яза алган ул булай? Каян мондый сүзләр аның каләм очыннан түгелгәннәр? Ул бит хатны кемгә язарга, ниләр язарга дип сорап та тормады.
Тотты да баштан аяк үзе язып чыкты. Язган чакта аның кечкенә йөрәге ит типте. Аннан ул аны укып бирде. Тирәбездә кара тилгәннәр оча. Таң атканнарын көткән кебек, исән-сау йөреп кайтуларыңны көтәбез, дип битерде ул хатын. Һәм соңыннан бер җыр язып куйды. Туп-туп итеп баскан туры атның тубыклары яшел тут икән. Беребез генә анда, беребез монда. Сагыну түгел, сүнмәс ут икән. Гөләнвәр хат укылып чыгу белән бераз исенә килә алмый тып-тын утырды. Аннан соң ул иреннәрен бик нык тешләгән хәлдә күкрәген буган яшьләрен тыярга тырышты. Тавыш чыгармаска тырышып, тешләрен кысты. Калын чәч толымы белән авызын каплады. Яшь һәм елау тавышын тыярга теләгән саен, күкрәгенең эченнән нәрсәдер ныграк басты. Тышка атылып чыгуны сорады. Аны чыгармый күкрәктә тыеп калдыру авыр, бик авыр иде. Әмма Гөләнвәр аны җиңде. Күзләрендәге яшьне ашыгып сөртте һәм Габдулланы кочагына кысып, бик нык үбеп алды. «Рәхмәт, Габдулла җаным», дип пышылдап кына әйтергә көче җитте аның. Аз гына җылы сүз ишетергә мохтаҗ Габдулла өчен бу рәхмәт бик кыйммәт, бик кадерле иде. Габдулланы озатканда ул булай диде. «Акыллым, мин хәзер киемнәремне салып куям. Битемдәге кершәнне сөртеп ташлыйм. Син минем киенгәнемне, исле сабын белән юынып, кершән ягынганымны берәүгә дә әйтмә, җаным. Әтиләргә ишетелсә, яхшы түгел, яме?» Кырлай кызларының Сабан туеннан кайтканда инешкә төшеп кершәннәрен юып төшерүләре, калфакларын кесәләренә яшерүләре Габдулланың исенә килеп төште. Бу монда борынгыдан хатын-кызның кешеләр, бигрәк тә ирләр алдында матур күренергә хаклары юклыкны билгели торган табигый хәл иде. Әмма Сабан туенда я утырмада кызлар бер-берсенә бизәнеп-ясанып күренүдән тартынмыйлар иде бит. Бу берәү дә белмәсен, сизмәсен имеш. Олайса, нигә киенергә дә, нигә бизәнергә? Рәҗәп абзыйлардан чыккач, Габдулла шулай дип уйланды. Бу уй соңыннан ничәмә тапкыр аның башына килде. Фазылга хат язып утыру Гөләнвәр өчен сөйгәне белән кара-каршы сөйләшеп утырудай булуын. Фазыл өчен генә, үзенең югары мәхәббәте өчен генә аның шушылай киенеп һәм бизәнеп утыруын Габдулла күп вакытлар узгач кына төшенде. Җиденче кисәк. Кырлайга каладан Гарәфи кайтып төште. Бу авылда төрле сүзләргә сәбәп булды. Яхшы ният белә кайтмаган инде ул мөгаен. Йортының януын Хафиздан күрә икән. Имеш, аның колы уйнаган монда. Киткәндә янап киткән бит. Имеш,
бер кайтмасак бер кайтырбыз. Моны кайберәүнең исенә төшерербез әле янәсе. Аннан соң кешеләр белмим Хафизның өендә кичләрен утның гадәтчәдән элегрәк сүнүен, йорттагы гомергә ычкындырылмаган этнең төннәрен чылбырдан ычкындырылуын, юан таяк тоткан бер таза егетнең тәүлекләр буе диярлек Хафиз кибете алдында каравыл торуын күрделәр. Ләкин борчылу, тынгысызлану бушка чыкты. Гарәфи берәүнең дә өенә ут төртмәде һәм берәүнең дә якасына ябышмады. Ул гына да түгел. Үзе турындагы әлеге имеш-мимешләр колагына килеп җиткәч, кычкырып көлде. Аллам сакласын, диде ул. Селәгәй Хафизга кагылып, кулымны пычратаммы соң? Аларның берсе дөмексә, икенчесе синең җилкәңә менеп атланырга тора. Әүхәди өендә кич белән ут яктысында барды бу әңгәмә. Бу вакытны Җиһан апа мич алдында сәкедә әңгәмәгә колак салып җеберләп утырды. Ул миченә 2 зур һәм 1 кечкенә икмәкне әвәләп тыкканда, хәзер җеберләп шуларның йөзе килгәнне көтеп утыра иде. Әңгәмә аны шул кадәр кызыксындырды, ул ирләр сүзенә тыкшынмый булдыра алмады. Сөйләмә инде, Гарәфи. Син яхшы иттең, киттең дә котылдың бу этлекләрдән. Авыл халкының җәфа чиккәне. Ходай Тәгалә дошманыңа күрсәтмәсен берүк. Син алай димәле, кодача. Ашыкмәле син алай дип әйтергә. Кара сакалың кая барсаң да артыңнан калмый. Этлек дигәнең кала җирендә дә, әлхәмдүлилла. Ярты грәнкә икмәк сатып алыр өчен Маштировой халкы кара тиргә төшеп эшли. Бер караңгыдан икенче караңгыга хәтле эшләп алган акчасы ачлы-туклы яшәргә генә җитә. Әле шуннан фатир хакын штрафын ие белән тирене суйган кебек суеп алып кала хуҗа. Әгәр дә мәгәр шунда без ачык авызланып торсак, бердәмрәк тавыш күтәрмәсәк, өскә менеп таптарга гына торалар. Ә монда таптыйлар. Монда өстеңә менеп таптыйлар, Гарәфи. Схут җыярга кирәк. Күпнең сүзе тимер талкый. Җыеп та карадылар. Соң, Тиле Ваһабины Кырлайга кайтарырга булдылар. Шуның белән эш бетте. Соң нигә үз сүзегезне әйтеп карамадыгыз? Карадылар. Кулсыз Гайнулла әйтте. Җаббар, Заһид авызларын шунда ук тымаладылар. Становой белән генә куркыталар. Хафиз староста белән эшне үз якларына борды. Әүхәди кыска гына итеп сход турында сөйләп бирде. Гарәфи ачыну катыш көлү белән көлде. Һәм Ваһаби дигеңә, менә әйттем бит мин. Ваһаби, дип телен шартлатты. Башын чайкап куйды. Аннан соң ул шундый нәтиҗәгә килде. Башлап бирүчесе юк шул. Алып кайтыр идем мин монда безнең Гыргырий Иванычны. Кем соң ул? Гарәфи Алафузов заводына килеп йөри торган. Мастеровойларга авыр хәлдән чыгуның юлларын өйрәтә торган бер кеше турында сөйләп бирде. Тимринең әтисе Җаббар абзый Габдуллага җәй көне үк менә дигән мунчаладан чыбыркы ишеп алып кайтырмын дип вәгъдә иткән иде. Габдулла аның мунчала сала торган күлдән кайтканын ишетте һәм әнисеннән Тимриләргә кирип чыгарга рөхсәт сорады. Бәрәңгеләр казылып беткән, Зөһрә апа сәкегә корама, мамык, сүз кисәкләре җәеп, иске юрганны яңарту хәстәрен күрә. Садри аның янында уйнап утыра иде. Озак мавыгып йөрмәү шарты белән анасы Габдуллага иптәше янына кирип чыгарга рөхсәт бирде.
Габдулла Тимриләргә барып кергәндә, Җаббар абзый сәкедә авырып ята иде. Сап-сары булып саргайган, күзләре эчкә баткан, иреннәре күм-күк, үзе как сөяккә калган. Сәлам биреп сәлам алганнан соң, Габдулла тизрәк чыгып китү ягын караган иде. Чыбыркы кайгысы мени буларда хәзер. Ләкин Җаббар абзый ябынып яткан кирле сәләмә юрган астыннан башын күтәреп дәште. Бу синмени, Әбделкәрим дус. Тукта әле, утыр әле бераз. Үзенең Әбделкәрим түгеллеген төшендереп торуны Габдулла кирәк тапмады. Ул үзенең бу яңа исеменә күнегеп килә иде инде. Җаббар абзыйның кыставына күнеп, аңа утырырга туры килде. Шунда аның күзе почмакта яңа гына суелган сап-сары юкә тасмаларына һәм аның өстендә кашагага кыстырылган берничә яңа гына ишелгән чыбыркыга төште. Чабата туку белән бер рәттән чыбыркы ишу Җаббар абзыйның гадәтенә кирип киткән һөнәре иде. Аның ни өендә, ни йортында кулга тотарлык бер әйбере дә юк. Ә менә ишелеп ташланган иске һәм яңа чыбыркылар дисәң, әллә ни хәтле. Озын я кыска итеп ишелгән чыбыркылар, көтү чыбыркысы, ат куа торган, я билгеле бер хезмәткә яраштырып түгел, булай, ишәсе килеп ишелгән 2-3 чатлы чыбыркылар. Ул аларны сатарга дип тә ишми. Шулай да бөтен авыл аның чыбыркылары белән яши. Кичә базардан кайтканда чыбыркыны жуйдым. Җаббарга барып, бер чыбыркы сайлап алып кайтыйм әле. Җаббар күрше өйдәме? Чыбыркым өйдә онытылып калган. Кире әйләнеп кайтсам, юлым уңмас. Биреп торыгызчы бер чыбыркы. Мондый сүзләрне кырлайда еш ишетергә туры килә иде. Ә авызына иблис төкергән Заһид: "Җаббар агай, бу хәтле чыбыркы белән дөньяны чыбыркыларга була. Ничек алай дөнья сине чыбыркылый әле?" дип көлә. Яки: "Эх, Җаббар абзый, бу кадәр чыбыркың булып та атсыз яшәгәнче, бер атың булып, чыбыркысыз яшәү шәбрәк булмас идеме?" дип сорый иде. Җаббар да үзенчә җырланып, аңа җавап кайтара иде. "Чыбыркы булгач, аты да булыр, нигә? Юраган юш килә ди бит." Габдулланың авыруны борчыйм дип уңайсызлануы бер дә юкка булган икән. Җаббар абзый аның киреүенә шатланган сыман әңгәмә куертып алып китте. "Утыр әле, Әбделкәрим дус. Мин сиңа вәгъдә иткән чыбыркыны ишеп алып кайттым бит. Тимерхан, кая китер әле?" Тимри кашагага кыстырылган берничә чыбыркы арасыннан берсен суырып алды да Габдуллага китереп тоттырды. "Менә бу чыбыркы дигәндә дә чыбыркы", дип уйлап куйды Габдулла, аны кулына алып. Бу озын түгел, әмма төбеннән 5 чатлап ишелгән һәм бик үткер очлаеп бетә торган кыска гына калын саплы чыбыркы иде. Моның белән ялангачрак урынга берне ягып алсаң, дип торырсың инде үзеңдә. Габдулланы шунда ук шартлатып карамакчы иде, ләкин тартынып, тукталып калды. Аның тиз генә Тимри белән тышка йөгереп чыгасы һәм үз чыбыркысын аныкы белән узыштырып, шартлатып карыйсы килде. Ләкин Җаббарның күтәренке әңгәмәсе аны тотып торды. "Менә хәзер җиңгән кайтыр, чәй куеп җибәрер", дип дәвам итте Җаббар абзый. "Хафиз байга әҗер сорап китте әле ул. Хафиз миңа бик күп тиеш бит югыйса. Кечкенә арба тартып китте Миңлебикә җиңгәң. Бу әле булай гына, үзем кузгалганчы гына. Аннан без әле анда 2 арба тартып, өчәүләп барабыз. Тияп алып кайтырлык нәрсә бар инде барлыкка. Аллага шөкер. Ел ярым бит инде өчәүләп дигәндәй эшлибез Хафиз байга.
Мин мунчала салуда, җиңгәң белән Тимри монда. Алар урак урдылар, җитен йолыктылар, әвенгә көлтә ташыдылар. Күпме бәрәңгесен казып, аны икешәр потлы капчык белән җилкәләрендә илтеп, Хафизның келәтенә аудардылар. Уйлап кара син. Бу бит безнең кебек таза ирләргә дә таманга килә. Бу бит менә өрсәң егылырга торган мала яктыгы белән Миңлебикә җиңгәң эшләгән эш. 30 капчык бит ул. Уен эшмени? Мин инде Миңлебикәнең Хафиз бай җәмәгатенә кер уып, мал карап, сыер савып йөрүләрен әйтеп тә тормыйм. Дөрес, Хафиз бай бик каты, бик кырыс кеше. Ләкин бит син күпме кырыс булма, хезмәт бит. Күренеп тора, яшереп булмый. Җаббар абзый бу урында хәлсез генә, ләкин бик кинәнеп көлеп алды. Көләрлек нәрсә булды соң әле дип уйлап карады Габдулла. Әмма берни тапмады. Җаббар дәвам итте. Ә син беләсеңме, Әптелкәрим дус, мунчала сала торган күлне? Белмисең шул. Синең күргәнең юганы. Кирәкми. Күрмә. Без аны мунчала күле дип йөртәбез. Ә тирә-як аны зәхмәтле күл я бизгәкле күл дип йөртә. Аның янына килергә куркалар. Ник дисәң, бизгәк, зәңгелә, күкрәк авыруы, эт имшәге, тагын әллә нәмәстәләр мин сиңа әйтим, шул күлдән тарала икән. Аның пычраклыгы, аның сасылыгы мин сиңа әйтим. Ходай дошманыңа күрсәтмәсен. Кеше нигә керәсең анда дип сорарсың инде син. Мохтаҗлыктан керә кеше. Ашка үләсе килми кешенең. Тамак тәмухка кертер дип белми әйтмәгәннәр. Ай, белми әйтмәгәннәр йөзе караны. Менә егылып ятам бит. Нигә ятам? Дөрес, үзең дә керәсең барып. Керми чара юк. Әмма нигә ул Карун, Хафизны әйтәм. Кешене кызганмый икән бердә. Эшлим дисәң, җәйнең аяз көннәре дә күп бит. Җылы көннәре дә әлхәмдүлилла Ходай Тәгаләнең. Юк, имеш ул көнлекләп түләми, бетереп түли. Син дә аңа бетереп эшлә. Кортлап торган кап-кара сазлы су эчендә тәүлек буе лычкылдап йөз дә, чыккач утырып кибенерлек бер коры урының булмасын. Кәнишне, аякка да китереп суга, күкрәккә дә. Ә быел бит әнә нинди яңгырлар булды. Үзең беләсең. Ярыйла ятып, менә яңадан аякка торып басалсаң. Гарип булып калдың ди. Кемгә кирәк син? Хафизларга бит син тире, исән сау чагында гына кирәк. Җаббар абзыйның соңгы сүзләре аеруча тирән ачыну һәм эчке әрнү белән әйтелделәр. Шул вакыт капка ачып ябылган тавыш һәм йортка кечкенә арбаның шалтырап кирип туктавы ишетелде. Әнә, җиңгәң кайтты дип кычкырды Җаббар шатланган сыман. Һәм аның әрнүле тавышыннан берни калмады. Ул көч-хәл белән башын ишеккә борып, аннан хатынының килеп керүен түземсезлек белән көтәргә тотынды. Менә хәзер ишек ачыла да, аннан әйтерсең хатыны түгел, бәхет үзе килеп керә. Ишек ачылды.
Бер пот сыйышлы капчыкның яртысына нәрсәдер салып тоткан килеш, Миңлебикә апа килеп керде. «Я, булдымы?» дип, шатлык катыш кызыксыну белән сорау бирде Җаббар. Хатыны җавап бирү урынына сәкегә утырды да, битен куллары белән каплап, елап җибәрде. «Я, туктале, ни бар? Юньләп сөйләсәнә», дип кыза төште Җаббар абзый. «Әнә, ни бары? Эшләп тапканыбыз», диде яшенә буыла-буыла хатыны һәм сәкегә куйган капчыкка күрсәтте. Ике капчык борчагыны. «Әдәм рәтлегенә сөйләдем мин сиңа», дип шактый кызу һәм коры дәште аңа ире. «Тагын ничек сөйлим?» диде әрнеп хатыны. «Син белмисеңмени ул карунны?» Җаббар торып ук утырды. «Бәйнә-бәйнә сөйләп күрсәтә белмәгәнсең син, чүпрәк баш», дип сүгенде Җаббар. «Арыш урагы 2 дисәтинә, сабан ашлык, 7, 30 капчык бәрәңге, аттаң башы». «Бар, үзең барып сана. Ул синең белән миннән болайрак саный», диде хатыны. Аның елау тавышы ачуга әйләнде. «Нәрсә саный? Ничек саный?» дип аптырап сорады ире. «Нәрсә саный? Бөтенесен исәпкә тыга. Хатыны сәдака итеп биргән күкрәкчәләргә кадәр». «Анысын тыгар. Хафизны беләм мин. Я, күкрәкчә әллә нәрсә түгел. Күкрәкчә дә булдымы әйбер. Тагын нәрсә? Мунчала ташыганда тәртәне сындырдыңмы? Тәҗбавын өздеңме?» «Соң быел нинди яңгырлар булганны белә бит. Тәҗбавы түгел, тимер белән тарттырсаң да өзелер иде, жүләр. Кара, тәртә имеш. Тәртә сындырган. Тәртәдән булайрак дәүләт бирдем мин аңа. Сәламәтлегемне бирдем. Менә мин үзем сындым. Шуңа ни ди ул?» «Кәҗәгезне бакчабыздан ничә тапкыр тоттым имеш. Кулында чут, барында шалт-шолт салып кына тора. Тимри мәдрәсәдә имеш. Ул куйдырган тәрәзәнең өлгесен бәреп аткан. Аны ул ватмады», дип, үзе дә сизмәстән кычкырып җибәрде Габдулла. «Аны десятник малае ватты». «Десятник малае ватты бит, нигә ул?» дип башлаган иде Тимри. Әйтеп бетерә алмады, әрнеп елап җибәрде. Җаббар ни әйтергә белми, авызын кыймылдатып торды да, каядыр, кемгәдер еракка карап кычкырды. «Карак! Разбунник!» Габдулла кызулап өенә кайтып җиткәнен сизми дә калды. Әле генә күргән һәм ишеткәне белән ул чиктән тыш ярсыган. Башы ут кебек кызган иде. Капка келәсенә тотыну белән ул кинәт исенә килде һәм тукталып калды. Юк. Ул өйгә кергәнче нидер эшләргә тиеш иде. Ул аны эшләмәде әле. Шунда гына аның кулына бик нык кысып тоткан чыбыркы күзенә чалынды. Карале, ул аны кулына тотып кайтканын да сизмәгән. Ә бит ул Җаббардан йортка чыгу белән аны шартлатып карарга уйлаган иде. Хәзер шушы чыбыркы белән теге әшәке юханы телгәләп, өзгәләп ташларга. Менә булай. Һәм әллә каян килгән ярсу белән Габдулла капка алдында үскән куе һәм биек кычытканлыкны чыбыркы белән телгәли башлады. 1 минут эчендә кычытканлык өзгәләнеп бетте. Өйгә килеп керүгә әнисе аңа карап: «Сиңа кем тиде? Ник еладың?» дип сорады. «Берәү дә тимәде. Елаганым да юк», дип гаҗәпсенде Габдулла.
Артык ярсудан күзләренә чыккан яшьне Габдулла үзе дә сизмәгән иде. Ул ашамый-эчми урынына менеп ятты. Ләкин йоклый алмады. Ачынумы, үкенүме, нәрсәдер аның йөрәген кысканнан кысты. Эх, теге юханы телгәләп ташларга. Әйтеп, син Җаппарны менә шулай мыскыл иткән идеңме? Аңа менә шундый ялалар яккан идеңме? Менә сиңа шуның бөтенесе өчен. Менә! Ага, авыртамы? Елыйсыңмы? Юк инде. Йыгыл Җаппарның аягына, юха! Билләһи тимәм диген. Нәселеңә, нәсәбеңә кагылмам диген. Балаларымның балаларына тимәскә әйтеп калдырырмын диген. Я әйт! Аһа! Аһа! Шулаймы? Аш абзарыңны. Чыгарып бир үз кулың белән атларыңны Җаппарга. Ал, Җаппар абзый, ал! Тартынма, алар синеке. Син аларны хәләл күкрәк көчең белән эшләп алдың. Габдуллага бераз рәхәт булып китә. Ләкин шунда ук хыялыннан айный һәм үкенечле әрнү яңа көч белән аның йөрәген китереп кыса. Ул тәмам үзенең көчсезлеген төшенә һәм ачынып, үксеп җибәрә. Ләкин ул үз тавышыннан үзе сискәнеп китә дә, җиңен тешләп тына. Тыңлый. Ярый әле берәү дә ишетмәде. Бар да йоклыйлар. Бу хәлләр Габдуллага кайчандыр яңа бистәдә булып узган хәлләрне, Нигъмәтҗан белән кәрләне, андагы 2 зур янгынны һәм башкаларны хәтерләтте. Авыл белән шәһәр бер-берсеннән бик күп яклары белән аерылсалар да, гаделсезлек, көчлеләр белән көчсезләр бәрелеше аларның икесендә дә бер үк төсле икәнен Габдулла менә шунда төшенде. Кырлайлар ниһаять имана турында үзләренең каты һәм нык сүзләрен әйттеләрме, юкмы? Ваһаби Кырлайга кайттымы? Рәҗәп абзый белән Әсәд бай арасындагы җир ызгышы ни белән очланды? Гөләнвәр белән нәрсә булды? Җаббар абзыйның язмышы ни белән бетте? Буларның берсен дә Габдулла белә алмады. Ул Кырлайдан китеп барды. Бу китү Өчиледән Кырлайга килү кебек үк ярты сәгать эчендә хәл кылынды. Көзнең коры, җылы, кояшлы көннәреннән берсе иде. Сәгъди абзый белән Зөһрә апа ындырда ашлык сугалар. Габдуллага Садри янында өйдә утырырга кушылган. Садри йоклый. Габдулла ян тәрәзә төбендә хәлфәдән алып кайткан Рисалаи Газизә дигән китапны укып утыра. Китапта Аллаяр суфи мөнәҗәтләре гарәп-фарсы сүзләре катнаштырып, бик авыр тел белән язылган. Габдулла аны төшенергә һәм ярым аңлаешлы сүзләр эченнән йөрәккә ятарлык берәр мәгънә табарга тырыша. Ни дисәң дә, бу аның кулына төшкән яңа китап бит. Шул вакыт Сәгъди абзыйлар капкасына читән арбалы ат килеп туктады. Арбадан ир урталарындагы берәү төште дә, атын капка алдында калдырып, өйгә керде. Әти-әниең кайда дип сорады ул үзен гаҗәпләнебрәк каршы алган Габдулладан. Ындырда, диде Габдулла. Бар чакырып кайт әле үзләрен, диде ят кеше. Габдулла әтисе белән әнисен ындырдан дәшеп алып кайтты.
Сәгъди абзый кунакның байларда гына була торган киемен, читән арбасын, тибенеп торган яхшы күк айгырын күреп, бу ни җитте кеше түгел, безгә тикмәгә килмәс дип уйлап алды. Һәм хатынына тиз генә самавыр куярга кушып, кунакның атларын йортка алып керде. Самавыр килгәнче хәл-әхвәл сорашылды. Кунакның кушлавычтан килүе мәгълүм булды. Мөхәммәд Гариф хәзрәт белән бик әшнәләр идек. Бик тәкъва, бик галим кеше иде мәрхүм. Аллаһ Тәгалә вә тәбәрәкә урынын оҗмахта кылсын, диде кунак. Һәм Габдуллага карап: "Аның улы шушымы инде?" дип сорады. "Габдуллабыз шушы үзе инде", диде Сәгъди абзый, Габдулланы үзенең алдына тартып. "Бик акыллы, бик тәүфиклы булып үсә, Аллага шөкер. Китаптан күзен алмый, хат яздырырга киләләр инде үзенә." Өстәлгә самавар килеп утырды. Гадәтчә булмаса да, кунак янына Габдулланы да утырттылар. Алдына гадәттә бик сирәк тия торган бер шакмак шикәр куйдылар. Габдулла бу эшне сәерсенеп, чәйгә, бигрәк тә шикәргә шактый озак кагылырга кыймый утырды. Ниһаять, Сәгъди абзый сүз башлап, кунакның кырлайга ни йомыш белән килеп чыгуын сорады. "Менә бу баланы алырга килдем", диде кушлавыч кунагы. Габдулла дөрт итеп китте һәм ирексездән әтисенә карады. Сәгъди абзый башта моңа каршы ни әйтергә дә белмәстән тынып калды. Зөһрә апаның да мич алдында кыштырдавы кинәт тукталды. Уйнап сөйләмиме дигән сыманрак, Сәгъди абзый кунакның йөзенә карады. Мәсьәләнең җитди төс алуын күреп, ул да җитдиләнде. Аның каш араларына калын гына ике җыерчык чыкты. Әммә кинәт таралып киткән фикерләрен ул бер юлы гына җыйнап өлгерә алмады, шуңа күрә аның беренче сүзләре әллә ничек керделе-чыктылы булды. "Ничек ул? Ниме? Нигә алай? Ни өчен син алырга килдең?" Кунак мәсьәләне җентекләргә тотынды. "Без бу баланы ничәмә еллардан бирле югалтып, кайда икәнлеген белми йөри идек. Эзләп килә торгач таптык. Ул сездә икән. Җаек каласында аның атасы белән бер туган апасын алган җизнәсе бар. Бик бай, бик дәүләтле кеше. Менә шул җизнәсе кайнысының кара кешеләр кулында йөрүен ишетеп, аны җаекка үз янына чакырмакчы һәм зур мәдрәсәгә биреп укытмакчы була. Быел мин ул якка сәүдә белән барып кайттым. Әшнәлегем булганга, Галиәсгар бай миңа ышанып үзенең кайнысын табуны һәм үзенә алып килүне тапшырды. Мин бабасы Зиннәтулла хәзрәттә булдым. Ул баланың сездә икәнен әйтте һәм җизнәсенә җибәрүне бик дөрес тапты." Сәгъди абзый фикерләрен җыеп өлгергән иде инде. Ул бәхәскә урын калдырмаслык итеп, кисеп әйтә торган тавыш белән әйтеп ташлады. "Ярар менә. Без икмәк кыйбат елларны аны ашатып торыйк та, инде эшкә ярар вакыты җиткәч, аннан соң җир бүлү алдыннан гына сиңа биреп җибәрик, имеш." "Юк, булмас. Әгәр ул аның җизнәсе икән, апасы әле дә исән икән, нигә аны әүвәлрәк күрмәгәннәр? Бабасы да моны белергә тиеш иде ләбаса. Без аңардан баланы көчләп алмадык." Зөһрә апаның да бу сөйләшүдән читтә торып каласы килмәде. Иренең һәр сүзен ие, бик дип җөпләп торды да, "Юк, бездә кешегә бирә торган бала юк", дип кырт кисте. Әтисе һәм әнисенең кунак сүзен кире кагулары Габдулланы канатландырып җибәрде.
Ул аларга ялгап, үзе дә кунакка каршы: "Ишеттеңме? Әһә" дип усал гына шатланып куймакчы иде. Тик Бәдретдин абзый, кунакның исеме шулай иде, Габдуллага сүз дәшергә дә юл куймый, кызып алып китте. "Юк, сез ниме правы кеше баласын тотып торырга", диде ул. Үзе әйтмешли, кара мужикларны куркытыр өчен рәсми сүзләр кыстыргалап. "Мин хәзер урәтниккә барып әйтәм. Без баланы таба алмый йөрсәк, ул сездә икән әле. Шулай икән. Мин сезне моның өчен подсуд җибәрермен". Урядник һәм суд белән куркыту шактый көчле чыкты. Сәгъди абзый да, Зөһрә апа да кинәт йомшадылар. "Алай димәле син, кем?" диде йомшак кына итеп Сәгъди абзый. "Законга каршы баручы без түгел. Закон шулай куша икән, нишләмәк кирәк? Әмма безгә дә кыен. Без иркен тормышлы кешеләр түгел. Икмәгебезнең һәр гөрәңкәсе исәпле. Безнең өскә каты хөкем булып төшә бу. Менә нәрсәне әйтәбез без. Бала, әлхәмдүлилла, бездә дә начар яшәми. Өсте бөтен, тамагы тук. Укымышы белән йөзгә оят китерерлек түгел. Аллага шөкер". Зөһрә апаның күңеле йомшап китте. "Я, атасы, шулай язгандыр инде. Бирик. Алла сакласын. Әллә ниләр күрербез", диде ул һәм елап та җибәрде. Габдулланың да күңеле йомшап китте. Тамагына кинәт килеп тыгылган төерне йотып җибәрергә теләде ул. Әмма төер йотылмады. Һәм Габдулла ирексез рәвештә әрнүле тавыш белән авыр гына сулыш алып куйды. "Туктале, син тик тор әле", диде хатынына Сәгъди абзый. "Минем дә бөтенләй бирмик дип кырт кискәнем юк лабаса. Әмма кинәт кенә көтмәгән җирдән баланы тот та биреп җибәр. Җиңел эшмени? Аннан соң мин аны бабасыннан алдым. Кайтарсам, иң элек аңар кайтарырга кирәк". "Ул яктан курыкмагыз", диде Бәдри абзый. "Мин әле барыбер өчилегә керәм. Бабалары белән күрештерми алып китәргә исәбем юк". Сәгъди абзыйның да бу йомшак кына тартышуы озакка бармады. Җил басылгач та су өстенең бераз дулкынланып торуы шикелле шәпченеп торды да, ул да бирелде. Бәдринең баланы бабасы белән күрештерү вәгъдәсе аны тәмам җиңде. Габдулла баштарак әтисенә барып сыенмакчы. Аны бик нык кысып кочаклаган хәлдә: "Әти, җибәрмә мине үзеңнән, җибәрмә мине", дип ялвармакчы иде. Әтисенең бу көчле кунак алдында тәмам җиңелүен күреп, ул бер урында хәрәкәтсез катып калды. Әйтерсең, моннан алда гына үзен әтисенә бик нык тарткан җеп бушап калды. Эчиледә бер вакыт ындыр артына качкан кебек качып калуны инде ул килештермәде. Ул вакыттагы бөтенләй нәни япыш түгел бит инде ул. Шулай да аны җибәрми алып кала торган бер очраклы хәл булуы мөмкин иде бит әле. Ул шуны көтте. Әйтик, кунак кинәт авырып китә. Я аның атының аягына су төшә һәм йөри алмас була, ә? Эй, шулай гына булса иде. Ләкин булар булмый калды. Ниһаять, иске-мыскы бишмәтләрен, тишек киез каталарын кидереп, Габдулланы арбага чыгарып утырттылар. Сәгъди абзый да, Зөһрә апа да
Күзләренә тулган яшьне яшерә алмый, басу капкасына кадәр Габдулланы озата бардылар. Сәгъди абзый башына төшкән бу хәлгә тәмам буйсынган хәлдә бер сүз дә әйтә алмады. Зөһрә апа түзмәде. Ире өчендә, үзе өчендә йөрәгеннән чыгарып: "Онытма безне, онытма! Безне онытсаң, тамук кисәве булырсың", дип, соңгы тапкыр кычкырды. Кинәт булып алган бу хәл турында үз хөкемен чыгарырга кардәшләре, күршеләре, дус малайлары белән саубуллашырга да өлгерә алмаган Габдулла ят арбада, ят кеше белән янәшә утырып, Кырлайдан чыгып китте. Сигезенче кисәк. Эшилегә алар караңгы төшкәндә генә барып керделәр. Тау битенә утырган эшиле өйләренең бер-икесендә генә тычкан күзе кебек ут елтырый. Калганнары көзге кичнең күңелсез эңгере эчендә күмелеп, буйык кына күләгәләр булып утыралар иде. Юл буе әлеге борчылу һәм Кырлайда калган якын кешеләр белән аерылу тәэсире астында моңсынып килгән Габдулланың йөрәген кинәт яңа тойгы сискәндереп җибәрде. Аны бабасы семьясында ничек каршы алырлар? Дөрес, Саҗидә апасы аны элеккечә сагынып, теләп каршы алыр. Ә бабасы артык куанмаса да, һәр хәлдә аның кайтып килүенә борчылмас. Әмма әби аны һич шиксез үгәйсетеп, аның кире әйләнеп кайтуыннан куркып каршылар. Балалар да шулай ук. Былтыргы җыен вакытында Габдулла Нәфисә апа белән эшилегә кунакка кайтканда нәкъ шулай булды. Саҗидә апасы гына аның сагынып кайтуына үзенең җылы тойгысы белән җавап бирде. Ул инде кияүгә чыккан. Ире белән өйнең бер ягында тактадан корыштырган кичкенә бүлмәдә тора иде. Ул Габдулланы шунда алып кереп чәй ишерде. Ире өйдә юк иде. Алар шактый күп сөйләштеләр. Хәтта елашып та алдылар. Әмма Габдулла моның белән генә канәгатьләнмәде. Ул апасын бик сагынган иде чөнки. Шулай булуга карамастан, аңа кырын карап торган әбисе өендә озак калырга туры килмәде. Нәфисә апа да кереп кайтырга ашыктырды. Саҗидә апасы белән күрешкән кебек тә булмады. Аннан соң бер вакыт Габдулла Нәфисә апа аркылы апасы Саҗидәдән күчтәнәч алды. Апаң сине бик сагына, бик күрәсе килә. Бәлкем әле ураза бәйрәменә үзе үк килеп чыгар дип хәбәр итте Нәфисә апа. Көтте Габдулла шуннан соң апасын. Көн-төн зарыгып көтте. Апасы ни өчендер килә алмый калды. Шуннан соң Габдулланың уйлары шунда бүленеп калды. Ат таныш капка алдына килеп туктады. Габдулланың гаҗәпләнүенә каршы, әбисе аны баскычтан ук шатланган сыман әйдүк дип каршы алды. Бабасы һәм балалар белән күрешү Габдулла өчен катлаулы мәсьәлә булмады. Саҗидә апа кайда? Аның кияүе? Бар да мәгълүм булды. Саҗидәне кияүе үзенең торган һәм эшләгән җиренә, Казанга алып киткән булып чыкты.
Ул анда завод мәктәбендә балалар укытып тора икән. Саҗидә апасын очратмау Габдулланы нык кына буйыксындырды. Шулай да бабасының «Менә Казанга барсагыз, очратырсыз әле» дигән сүзе аны бераз юатты. Әбисенең «Я, ни хәл, Габдулла? Нигә бер дә дәшми утырасың?» дип соравын Габдулла ни өчендер «Я китәсеңме, әллә торырга кайттыңмы?» дигән сорау шикелле иттереп аңлады. Ул әбисенең кәефен җибәрмәс өчен дөрес хәлне тизрәк аңлатып бирергә ашыкты һәм Бәдри абзыйдан ишеткәнен ярып салды. «Мин җаекка, апаны алган җизнигә торырга барам. Мин аның кайнысы икән. Ул мине зур мәдрәсәгә биреп укытмакчы була. Без чәй эчкәч тә китәбез». Ул сүзен бетерү белән үк әбисенең йөзенә карады. «Чәй эчкәч тә китәбез» дигән сүз аңа яхшы тәэсир итәргә тиеш бит. Ләкин әбинең чырае үзгәрмәде. Бабасы гына көлеп җибәрде. «Бәрәкалла! Бик әйбәт икән. Карале, безнең Габдулла бөтенләй олылар кебек сөйли башлаган бит. Бәрәкалла! Җаекның мәдрәсәсе зур инде аның. Ишетүебезгә күрә, анда Мотыйгулла хәзрәт икән. Галим кеше инде югыйсә. Бөтен эш хәзер үзеңнең зирәклегеңә һәм тырышлыгыңа бәйләнгән инде, улым. Югыйсә, безнең һәр кайсыбыздан сиңа изге фатиха. Атаң мәрхүм дә галим кеше иде синең. Менә исемен йыкма инде атаңның. Атың барда ил таны, атаң барда ир таны дигәннәр бит олылар. Ходай бер үк тәүфигың белән бәхетеңне генә бирә күрсен». «Амин» дип куйды Бәдри абзый. Чәйдән соң бабасы Габдуллага зур бакыр бер тиен тоттырды. Аннан соң түгәрәкләнешеп утырдылар. Зиннәтулла иреннәрен тибрәтеп озак кына эченнән ниләрдер укыды да, һәммәсе кул күтәреп битләрен сыйпадылар. Алар бар да кузгалышып, йортка чыктылар. Тынлык. Ай калыкмаган әле. Көзнең ачык күгендә йолдызлар аеруча кыю җимелдиләр. Тирә-якта урылган кыр җәелеп ята. Һәм аның чит-чите үзенең серле караңгылыгы белән күңелне шомландырып тора. Озак һәм зарыктыргыч юлда сүнеп бөкшәеп утыра торган караңгы авыллар очрый. Бәдри абзый Габдуллага аларны әллә нинди эч пошыргыч бер төрле исемнәр белән атый бара. Югары аты, урта аты, түбән аты. Алдагы авыллар Габдуллага ни өчендер бетмәс-төкәнмәс аты булыр төсле. Олы аты, кече аты, аннан яңа аты, иске аты, аты. Арбада селкенә-селкенә бара торгач, Габдулла калгып уеп китә. «Тор, улым, килеп җиттек» ди бер вакыт ниндидер таныш түгел тавыш. Ул күзләрен ача. Кайда ул? Кырлайдамы? Юк, ул Кырлайдан чыгып китте бит. Аннан Өчиле, аннан аты. Һә, бу кушлавыч. Тавыш Бәдри абзыйныкы. Юл килеп ватылган Габдулла йокы белән мингрәп, Бәдри абзый артыннан сукыр лампа белән яктыртылган өйгә керде. Бәдри абзыйның «Ачыккансыңдыр инде, бала» диюенә ул «юк» дип җавап бирде. Аның тизрәк һәм кайда гына булса да башын төртәсе һәм бөтен дөньясын онытып,
йоклап китәсе килде. Иртә белән күзләрен ачканда, ул үзен бер кара өй эчендә күрде. Монда табак савыттан һәм камыт шлия кебек нәрсәләрдән башка бер нәрсә дә юк иде. Габдулла моны күреп, ярлылар икән дигән нәтиҗә чыгарып куйды. Зур гына гәүдәле, күк күзле, ачык чырайлы бер хатын Габдулла янына килеп, аңа иелә төште дә: "Кунак егет, чәй эчәргә тор. Әнә комганга җылы су салдым, битеңне юып ал", дип дәште. Бу Бәдретдин абзыйның хатыны Гайша апа иде. Габдулла битен кулын юып, үй кешеләре белән бергә чәй янына утырды. Табынга Габдулладан башка янә 2 бала килеп утырдылар. Аларның берсе 10 яшьләр чамасындагы малай, икенчесе 12-13 тирәсендәге кыз иде. Габдулла мөмкин кадәр балаларга карамаска, чәйне алдына гына карап эчәргә тырышты. Ләкин балалар аны йотылып күзәттеләр. Алар үз авылларында кайчандыр зур мулла булып торган кешенең улы киләчәген ишеткәннәр һәм аны кара мыек чыгарган олы шәкерт итеп күз алларына китергәннәр иде. Шуңа күрә яше һәм гәүдәсе белән үзләреннән дә кечкенә малайны күрү һәм аның өстендәге мужикча иске-мосҡы киеме аларны бик гаҗәпләндерде. Чәйдән соң Габдулланы бу өйдән икенче бер өйгә алып керделәр. Бусы теге өйгә караганда бөтөнләй башка. Бүрәнәләре сап-сары нараттан, җиһазлары төгәл, зур гына аш өстәленнән тыш өстенә китаплар тезеп куйган тагын бер матур гына өстәле бар. "Бу да сезнең өйме?" дип сорамый булдыра алмады Габдулла гаҗәпләнебрәк. "Әллә ошадымы?" дип сорады мактанган сыман елмаеп Бәдри абзый. "Ошаса, Казанга киткәнче менә шунда торырсың." Аннан соң Габдулла бу өйдә балалар белән генә калды. Малайның исеме Камалетдин, кызның Кәшифә икәнлеген белеп алды ул. Һәм яңа танышкан чакта була торган үзара ятсыну һәм уңайсызлык үтү белән үк сүзгә дә кереште. "Нинди китапларыгыз бар?" диде ул кичкенә өстәлгә таба ымлабрак. Бу әлбәттә аны иң башлап кызыксындырган мәсьәлә иде. Балалар аңа бик теләп өстәлдәге китапларны күрсәттеләр. Монда Рисаләи Газизә, Кисек баш, Ахырзаман кебек таныш китаплардан тыш, Йосыф Зөләйха, Таһир Зөһрә, Бүз егет кебекләре дә бар иде. Аларны күрү белән үк Габдулланың күзләре янып китте. Ул бу китапларны күптән үк ишетеп белә һәм ничек кенә булса да кулга төшереп уку белән хыяллана иде бит. Китаплар арасыннан тагын моңарчы исеме ишетелмәгән калын бер китап килеп чыкты. Габдулла аның катыргылы тышын ачып, исемен укырга теләде. Әммә читән үрлеше сыман чуалтып, кыен итеп язылган исемне уку бер юлы гына мөмкин булмады. Балалар үзләре дә белер-белмәс кенә булырга кирәк, китапның исемен әйттеләр. Габдуллага ул Факиһә еласа дигән кебек булып ишетелде. Шуңа күрә ул гаҗәпсенгән күзләрен киерә төшеп, кайтарып сорады. "Кем? Кем еласа? Факиһә?" Камалетдин белән Кәшифәгә китапның Габдулла авызыннан ишетелгән исеме бик кызык тоелды. Алар рәхәтләнеп көлештеләр һәм озак кына шуннан мәзәк табып сүз уйнатыштылар. "Факиһә еласа, йыламаса. Кәшифә еласа. Юк, Кәшифә көлсә, Камалетдин еласа." Бу Каюм Насыйриның кыска хикәяләр, шигъри парчалар, җырлар, мәкальләр, тапкыр сүзләр, тарихи һәм фәнни белешмәләрдән торган һәм үзе бастырып тараткан Фәвакиһ әл-Җөләсә дигән китабы иде. Исеменең һәм исем астындагы сүзләрнең аңлаешсызлыгы белән
Бу китап башта Габдулланың күңелен үзенә тарта алмады. Шулай да ул аның эчен ачып, күзе төшкән бер урынны укып карады. Ләкин бер-ике сүзен генә укып карыйм дип башлаган Габдулла, өченче сүзен дә укып карады. Дүртенче сүз бишенче сүзне укырга кызыктырды. Аннан ул, башлаган хикәясен укып чыкмый торып, китаптан аерыла алмады. Балалар аны тышка уйнарга чакырдылар. Ул китапны соңыннан иркенләп укырга булып, Камалетдин белән йортка чыкты. Йортка чыгу белән Камалетдин кунак егетне каршыда гына ишекләре киң булып ачылып тора торган келәткә алып керде. Келәтнең бөтен почмаклары ондыр, ярмадыр, борчактыр тутырып куйган капчыклар белән тулган, стеналарга симез-симез сыер кабыргалары һәм ботлары эленгән, капчыклар белән рәттән май һәм бал тәпәннәре басып тора иде. Бу вакыт келәттә Бәдри абзый зур бизмәнгә салып он үлчи һәм үлчәгән берсен Гайша апа тотып тора торган капчыкка сала иде. Балаларны күрү белән ул: "Камалетдин, йөрмәгез монда онга буялып. Бар, кунак егеткә бакчаны, умарталарны күрсәт", диде. "Камалетдин, кунак егеткә үзенең туган өен алып барып күрсәт", дип өстәде Гайша апа. Камалетдин почмактагы капчыкка тыгылып, ике уч борчак алды һәм келәттән чыгып, борчакның яртысын Габдулланың түбәтәенә салды. Аннан алар бакчага чыктылар. Көзге бакчаның яме шактый киткән булса да, умарталарның күплеге, бер очтан бер очка казылып ташланган түтәлләр рәте бакчаның зурлыгы белән байлыгын күрсәтеп тора һәм җәй көне аның нинди булганлыгын күз алдына китерергә җитә иде. Габдулланың кичә кич кара өйдән алган тәэсире бөтенләй үзгәрде. Ул Бәдри абзыйның бу авылда иң хәлле кешеләрдән берсе икәнлеген белеп алды. Аннан соң алар бакчадан тыкрыкка чыгып, Габдулланың туган йортын карарга киттеләр. Ул башка өйләрдән артык бер ни белән дә аерылмый торган гади генә иске бер өй булып чыкты һәм Габдуллада бер нинди тәэсир калдырмады. Камалетдин белән урамда тагын бераз әйләнгәннән соң, Габдулланың тизрәк өйгә кайтасы килде. Өстәлдә калдырып чыгып киткән әлеге китаплар, бигрәк тә соңгы калын китап, аны өйгә кире керергә кызыктырып, котыртып тора иде. Әлбәттә, бу китапның кызыгы бер көн һәм бер кич белән генә бетмәде. Ул аңа Бәдри абзыйда торган бер айлык гомеренә җитте. Китапның соңгы битләрендәге шигырьләр һәм җырлар аны бөтенләй сихерләделәр. Ул аларны көйләп тә, көйсез генә дә кабат-кабат рәхәтләнеп укыды. Укыган саен аларның мәгънәсе һәм матурлыгы аңа бөтен тулылыгы белән ачыла барды. Соклану белән бер үк дәрәҗәдә ул гаҗәпләнде дә. Моңарчы китаплар кешеләр яши торган гадәтчә тормыштан каядыр еракка өстериләр. Бу дөнья турында түгел, ниндидер икенче дөнья турында, яки шушы дөньяның ахыры турында сөйлиләр. Алар арасында Габдулланы иң дулкынландырган кисек башта, бу калын китапны укыганнан соң ничектер төссезләнеп калды. Монда аны бигрәк тә гаҗәпләндергән нәрсә теленең гади крестьян теленә якын, урыны белән нәкъ аныңча яңгыравы. Хәтта китапка ят кайбер сүзләрне крестьянча тартынмый чатнатып әйтеп бирүе булды. Аннан соң Габдулланың моңарчы нинди генә китапны укып та, анда язылган кызыклы сүзләр тәэсире белән кычкырып көлгәне юк иде. Әгәр дә аңардан моңарчы көлдерә торган сүзләр язылган китап буламы дип сорасаң, ул каян булсын, көлке сүз язылгач китап буламыни ул дип җавап бирер иде. Ә бу китаптагы уңмаган килен бәете бигрәк тә аның ятадыр мисле туар, тырса пешерә чумар, бәрсә колагың тынар, каты була тидия дигән юлларын укып, көлми ничек чыдый аласың? Әҗер. Габдулла аны
моңарчы китапка языла торган сүзләргә капма-каршы бер әйбер итеп. Аны китап юк җирдә мулла белән хәлфәдән һәм гомумән олылардан качып кына җырлый торган әйбер итеп аңлый иде бит. Аяз булса да гынай айга көч, болыт булса көнгә көч. Кайда гына барсаң ай бер кояш, күбәләктәй газиз җанга көч. Бу җырны картлар йокыга талгач, авылның тышына какылы алан буена чыгып, Фазыл скрипкага я гармонга кушылып җырлый торган иде. Аңардан отып алып, Габдулланың да ындыр артына чыгып, кеше ишетмәсен дип сак кына тавыш белән үзе өчен генә җырлаганы бар. Тормыш тарафыннан кагылып-куылып дигәндә йөртелгән Фазыл белән кулдан кулга күчеп йөргән Габдулла кебек үксезләр җырламый, кем җырласын соң мондый җырны? Аның алардан башка кемгә кирәге бар? Шулай дип уйлый иде Габдулла. Бар икән шул. Кирәге булмаса, аны ак кәгазь өстенә китап сүзләре белән бер рәттән ташка басып чыгарырлар идеме? Әнә, теләсәң, бөтен кеше алдында тартынмый кычкырып укы. Теләсәң, кычкырып җырла. Петербург каласы таш кала. Барча калаларга баш кала. Егет өчен егет кеше баш китәрлек эшләр башкара. Юк. Бу китап Габдулланың бөтен тойгыларын биләп алды. Аны баштан аяк үзенә әсир итте. Әгәр дә Габдулла бу китапны чыгаручының теге алтын көзне яңа бистәдә каләм белгел, каләм изгегә тартыр дип, аңа каләм төпчеге бүләк иткән Камчат бүрекле кеше икәнен белсә, болай гына гаҗәпләнер идем әле. Габдулла җаекка бер юлы гына китә алмады. Бәдри абзыйның Казанга барып, үзенең алыш-бирешләреннән тыш җаектан килгән кешеләрне сорашып табасы, таба алмаса, алырга кеше җибәрүен сорап, Габдулланың җизнәсенә хат язасы бар иде. Кырлайдан кайткач 2 генә көн торды да, Бәдри абзый Казанга китеп барды. Анда ул айга якын торды. Ул арада Габдулла яңа урынга тәмам ияләшеп китте. Гайша апа белән балалар да аңа бик тиз ияләштеләр. Башта кичкенә гәүдәле күренгән гади генә малай, алар күзендә бик тиз үсеп китте. Бәдри абзыйның Казаннан озак кайтмый йөрүе белән борчылып, Гайша апа кайчагында сукрана башлый. Ирләрне битәрләргә тотына иде. Менә шунда Габдулла нахак битәрләүгә каршы ирләрнең хезмәтләрен яклап чыга да, үзенең сүзләрен Фавакихел җөләсәдәге тапкыр сүзләр белән беркетә. Һәм Гайша апаның каршы әйтер сүзе калмый. Бәхәс ирләр файдасына хәл ителә иде. Дөрес. Гайша апа башта үзенең җиңелүенә риза булмый тыбырчынып карады. Ләкин тора-бара ул Габдуллага юл куймый булдыра алмады. Хәтта аның акылына соклана башлады. Шуңа күрә күп вакыт мондый бәхәсләр кышның озын кичләрендә җиделе лампа тирәсендә кич утыру һәм кычкырып Таһир Зөһрә яки Буз егет уку белән тәмамлана торган булды. Шундый кичләр тыңлаучылар күңелендә ниндидер билгесез моң, нәрсәнедер сагыну булып сызылып кала торган иде. Ниндидер Йәмән яки Дамашк илләрендә Шаттел-Гарәб дигән сулар буенда гизгән Җан Таһир белән аның сөйгәне Җан Зөһрәнең язмышы Гайша апага ни өчендер узган яшьлеген, кыз чакларын исенә төшерә. Габдулланың күз алдына еракларда гизеп йөрүче Фазыл белән Кырлайда калган Гөләнвәрне китереп бастыра иде дә, йөрәкне чиметтереп ала, тамакны кытыклый, күзне яшь белән томалый иде.
Бер көнне Бәдри кайтмадымы әле дип, авылның бай һәм куштан кешесе Ситтик агай буларга килеп керде һәм сәлам бирде. Аның кызарган күзләреннән һәм телләре шактый көрмәләнүеннән Габдулла килүченең кызмача икәнен белеп алды һәм сәламны кайтармады. «Я, ни хәл, мәгъзум?» дип, ул Габдулланың янына ук килде һәм күрешергә дип ике кулын сузды. Габдулла кулларын бирмәде. «Карале, син нигә минем сәламемне алмыйсың? Күрешмисең дә, дип, гаҗәпсенү катыш гәрләнеп сорады Ситтик бай. Аның йөзләренә тимгел-тимгел булып кызыл таплар чыкты. Ул авылда үзенә карата мондый сансызлыкка өйрәнмәгән күрәсең. Мич ягыннан Гайша апа дәште. «Габдулла, күреш улым, шәкерт кешегә алай килешми. Олы кешене сансызлау була бит ул. Китап нәрсә әйтә?» Габдулла җавап белән көттермәде, ярды да салды. «Апа, китап менә нәрсә әйтә. Исереккә сәлам бирмә. Ул бирсә һәм син алма. Кулыңны аңа сузма. Алла дигел бәдәвам». Өйне кинәт сәер генә тынлык басты. Гайша апа ни әйтергә белми аптырап калды. Камалетдин белән Кәшифә гаҗәпсенеп бер Габдуллага, бер Сиддикка карадылар. Сиддик үзе дә аптырап Габдуллага карап катты. Аның йөзендәге кызыл тимгелләр берәм-берәм җуела башладылар. Ниһаять, авызлары киң булып ярылып китте. «Маладис! Укымышлы малай икәнсин. Китап сүзен бик яхшы беләсең икән. Мә сиңа 5 тиен. Минем кибеткә кереп прәнник алырсың», диде ул. Һәм тимер бикле күн янчыгын актарып, Габдуллага зур гына бакыр тоттырды. Габдулланың бу тапкырлыгы, өстәвенә нинди генә китапны тотса да, аны су эчкән кебек укып бирә белүе турындагы хәбәр авылга да җәелде. Укымышлы малайны күреп кенә чыгар өчен күрше-күлән, кыз-кыркын әллә никадәр сылтау таптылар. Габдулла урамда әште-пеште уйнап йөрүләрне ташлап, Камалетдин белән мәдрәсәгә йөри башлады. Мәдрәсәдә олырак шәкертләрдән кунып уку таләп ителгәнгә, Габдуллага да бу шартны үтәргә туры килде. Әмма бу мәктәпнең мулласы гыйлемне шәкертләргә фәкать чыбык белән генә сеңдереп була. Чыбык ашамый алган гыйлем гыйлемгә саналмый дип уйлый торган кеше булып чыкты. Габдуллага аның көн саен әллә ничәшәр баланы эт урнына тотып кыйнавын күреп, «Миңа кайчан килеп җитә инде бу чыбык?» дип калтыранып торырга туры килде. Чыбыктан Габдулланы мәгъзумлеге һәм укымышлылыгы бераз сакладылар. Ниһаять, Бәдри абзый кайтып керде. Ул Габдуллага аның җизнәсе тапшыруы буенча булса кирәк, яңа бишмәт, яңа киез итек, яңа бүрек алып кайткан икән. Габдуллага бу сөенеч өстенә сөенеч булды. Ул яңа киемнәрне киеп алды, аннан соң сүсләре чыгып торган иске тәвәккәл бүрегенә карап торды да, Фәвакихел җиләсәдән отып алган җырын җырлады. «Кара урман артында карлыгач булыр кагынган. Очкылык тотса, тот исеңдә, мин булырмын сине сагынган». Өй эчендәгеләрнең кайсы көлешеп, кайсы елмаеп куйдылар. Бүрек белән аерылышу моның белән генә бетмәде. Бер вакыт кайтып карармын әле дип, Габдулла бүрекне чормага алып менде дә, бер урынга яшереп куйды. Ничә әйтсәң дә, бу бүрек аның 2,5 еллык кырлай тормышының истәлеге иде бит. Икенче көнне чәй янында Бәдри абзыйның исенә төште. «Эй, онытканмын», диде ул. «Кайтып килгәндә әтнә юлында синең әтиеңне очраттым бит. Кырлайдагы. Бик сагынып, сәлам әйтте үзеңә». Габдулланың күз алдына Сәгъди абзый килеп басты.
Кинәт аның Кырлайга кайтасы, әтисен бик күрәсе килеп китте. Аннан соң Бәдри абзый Кырлай хәлләрен сөйләп алды. Син беләсеңме, диде ул хатынына карап. Я башның Әсәт байны әйтәм. Шуның улы Галимҗан Кырлайның бер кызын ярәшкән. Туй булып, егет кыз куенына керер кичне кыз кинәт юк булган. Эзләгәннәр үзен, тапмаганнар. Аннан соң аның качып китүе беленгән. Кая качкан, аны кем качырышкан, мәгълүм түгел. Габдулла дерт итеп китте. Гөләнвәр апамы дип сорамый булдыра алмады ул. Исемен тәгаен белмим, диде Бәдри абзый. Ул кызның вәгъдәләшкән башка егете булган диме? Бөтен авылның телендә шул икән. Бәетен дә чыгарып өлгергәннәр. Кырлай кызы Гөләнвәрнең искиткеч кыюлыгын сөйли торган бу хәбәр үзенең яңалыгы һәм кызыклыгы белән Габдулланы шаккатырды. Чана юлы төшүгә ышаныч тәмам ныгып җиткәч, Бәдри абзый атны кунак чанасына җикте. Габдулланы баштан аяк киендереп чыгардылар да, чанага берничә катлап җәелгән иске юрганнар өстенә утырттылар. Һәм башыннан ук олылар толыбы белән бөркәделәр. Аннан соң аның янына Бәдри абзый менеп утырды. Һәм табаннары әле шомарып җитмәгән чана кар өстеннән акрын гына шыгырдап кузгалып китте. Ике урында ат ашатып, чыпчыкта кунып, Бәдри абзый белән Габдулла төгәл бер тәүлек дигәндә Казанга килеп җиттеләр. Арча кырының беренче йортлары, балык бистәсе, ниһаять, печән базар чаты беренче тапкыр Казанга килүнең инде онытылып бара торган истәлекләрен яңартып җибәрделәр. Шул ук юл, шул ук йортлар һәм кешеләр. Ләкин гаҗәп, юл кыскарак, өйләр тәбәнәгрәк, кешеләр якынрак шикелле. Габдулла хәзер элеккеге килүендәге сыман кешеләргә исе китеп карамый. Киресенчә, алар аның өчен гади, күптәнге танышлар. Бәдри абзый җаектан килүчеләр юкмы дип карап чыгар өчен атны Мохтар дворы янына туктатты. Һәм үзе чанадан төшеп йортка кереп китте. Габдулла урамны һәм кешеләрне күзәтергә кереште. Габдулла балакаем, син түгелмесең бу? Әле син дөньяда бармыни дигән тавыш Габдулланы үз ягына борылырга мәҗбүр итте. Габдулла алдында бөкресе шактый чыккан, сакал-мыегы агарып бетә язган бер карт басып тора иде. Габдулла әйләнеп карау белән, ул кулларын сузып аның белән күреште, һәм шунда ук күзләренә килгән яшьне җиңе белән сөртеп алды. Габдулла көчкә таныды. Бу аның яңа бистәдәге әтисе Мөхәммәд Вәли бит. Ләкин ул шул кадәр бөкрәйгән, күз төпләре җыерылган, сакалын һәм мыегын танымаслык рәвештә чал баскан. Бер үзгәрсә үзгәрә икән кеше. Үзе килеп дәшмәсә, Габдулла аны ничек таныр иде? Анаң сине кичә генә төшендә күргән иде әле. Өнендә күрергә булган икән. Кая, кем белән килдең син? Әйдә безгә кайтабыз, диде Мөхәммәд Вәли абзый. Габдулланың да бу очрашудан күңеле шактый йомшады. Әмма ул үзенең инде зур үскәнен истә тотып, сынатмас өчен күз яше чыгармаска тырышты. Ул арада капкадан Бәдри абзый килеп чыкты. Танышу кыска булды. Бәдри абзый Габдулланың Казанда яңа бистәдә кемдәдер яшәвен ишетеп белә иде.
Мөхәммәтвәли абзыйның Габдулланы үзенә чакыруын ишеткәч, аннан соң картның өйе күз күреме җирдә күренеп торуын белгәч, ул: «Җаектан килеп җитүче юк әле. Вакыт бар. Габдулланың теләге булса барсын, мин каршы килмим», диде. Мөхәммәтвәли абзый аның үзен дә алып кайтырга теләгән иде. Ләкин ул: «Бүген эшем бик күп, малайны кунак иткәч, үзегез килерсез. Мин төшә торган номер әнә, шуннан табарсыз мине», дип, якын гына 2 катлы таш йортны күрсәтте һәм атын борып, шунда таба китеп барды. Мөхәммәтвәли абзый Габдулланы җитәкләп иске бистә ягына алып чыкты һәм «Без менә шунда торабыз инде», дип, агач капкалы бер йортка алып кереп китте. Габдулла өчен Мөхәммәтвәли абзыйны яңа бистә фатирында күрү генә табигый булганга, аны бу иске бистә йортында яшәүче итеп күрү бик сәер иде. Алар йортның түрендәге озын гына бер катлы иске өйнең бик күп ишекләреннән берсенә керделәр. «Биби Газизә, кара әле, мин кемне алып кайттым сиңа», дип, керү белән үк горурлану катыш мактанып алды Мөхәммәтвәли абзый. Газизә апа Габдулланы күргәннән һәм танып алганнан соң да бераз сүз әйтә алмый торды. Аннан исенә килеп Габдуллага ташланды һәм аны ашыгып чишендерергә тотынды. Ләкин чишендереп бетәр-бетмәс, ул урындыкка утырып, Габдулланы үзенә тартып китерде дә, аның туңган кулларын үзенең җылы куллары эченә алды. Аның салкын яңакларына алмаш-тилмәш үзенең җылы яңаклары белән терәлде. Аны тизрәк җылытырга тырышты. Шул ук вакыт яшь аркылы сынык тавышы белән иренә сораулар бирде. «Кайда очраштыгыз? Ничек кенә булды соң бу? Ничек аймылыш булмадыгыз?» Ул иренең җавабын тыңлап бетерер-бетермәстән Габдуллага дәште. «Зур үскәнсең, матур айгансың, ябыклыгың гына һаман шул. Авырмадыңмы? Какмадылармы? Күзләрең яңадан авыртмадымы?» Ул үзенең яшьләнгән зур соры күзләре белән Габдуллага карады. Габдулланың гаҗәпләнүенә каршы, әнисе инә очы хәтлегенә дә картаймаган. Киресенчә, әллә ничек тазарып, яшәребрәк киткән. «Я, хатын, сөйләшеп өлгерербез. Син самавыр куя тор. Мин хәрчәүниккә кереп аш алып чыгыйм», диде Вәли абзый. «Мавыгып киттем ләбаса», дип сикереп торды Газизә апа. «Тансык кунагыбыз юл килгән, ачыккандыр, алҗыгандыр». Ул ашны суытмый гына төреп алып чыгарга кушып, иренә ашъяулык бирде һәм аны ашыктырып чыгарып җибәрде. Үзе җәһәт кенә самавар куярга тотынды. Габдулла бүлмәгә күз төшереп алды. Зурлыгы белән бусы иске фатирдан әллә ни аерылмый. Әмма тегесе озынчарак, бусы дүрткел иде. Теге өйдән күчеп килгән иске җиһаз, мендәрләрдән алып верстакка кадәр, Габдулланың күңелендә әллә никадәр истәлекләр уятты. Самавар куйган арада Газизә апа Габдулладан бик күп нәрсәләр сорашты. Һәм үзе Габдулланың сорауларына җавап бирде. «Бу игәме? Узган җәй генә күчтек. Күчмичә туры килмәде. Ник дисәң, өй белән базар арасы бик ерак иде бит. Әтиең картайды, аяклары авырта. Кәсепләр начарайды. Сәхәбиме? Авылларына китте. Җәгъфәр абзыең исән әле. Сәүдә итә. Штапан карт үлде бичара. Бик әйбәт кеше иде югыйса». «Ау! Шатан?» Ага. Штапан карт үлде бичара. Бик әйбәт кеше иде югыйса. Аннушкасы җиткән кыз булып килә инде. Бик чибәр, бик уңган. Фатихада буйга бик матур булып үсеп китте.
Күрсәң, исең китәр. Бик бетеренделәр, шунсы гына. Әтиләре бик озак төрмәдә утырып кайтты бит. Сәхип солдатны әйтәм. Теге Гыргыри белән бер булып, патша төшерергә йөргән имеш. Гыргырине яңадан тотып алып, әллә кая бик ерак Боз диңгезе ягына озатканнар имеш дип сөйләделәр. Ходай күрсәтмәсен берүк. Нигъмәтҗан абзыең кайтмады. Берәүләр үлгән икән, икенчеләре төрмәгә утыртканнар икән дип сөйлиләр. Кем белә? Аның улы Әптелбәр Сәгыйтовларда ат караучы булып эшли икән. Урамда ат өстендә китеп барганын безнең кәләвәче Хәйрулла күргән. Дәшәргә генә өлгермәгән. Сеңлесен күргән, ишеткән кеше юк. Исәндерме, юкмы? Аннан тагын нәрсә? Садыйк бай янган йортларына зур страховой алып, заводын яңадан зурайтып эшләп җибәрде. Күрсәң, исең китәр. Шәмсия карчыкның малае өйләнеп башка чыкты. Син аларны белмисең бит әле. Менә шул. Терелгән табак күтәреп, Мөхәммәтвәли абзый кайтып керде. Өстәлгә утырыштылар. Хәрчәүнәдән кергән пилмәнне Габдулла бик яратып ашады. Аннан соң өстәлгә шаулап торган самавар килеп утырды. Пыяла савыт эчендә бал белән катыштырылган май куелды. Чәй чын бәйрәм мәҗлесе төсен алды. Яңадан сорашулар китте. Габдулла үзенең Өчиледә, Кырлайда һәм Кушлавычта күргәннәрен, үзенә кызыграк тоелганнарын сайлап, өзек-өзек кенә сөйләп бирде. Таныш булмаган ниндидер Фазылның көрәштә Әсәд бай малайын йыгуы, яки Юханың 1000 ел яшәгәч ниндидер хафизга әйләнүе, тыңлаучыларга кызык ук булмаса да, алар «Кара син, шуннан» дип, вакыйганың кызыклыгыннан бигрәк, тере улларының тере тавышына куанып, сокланып утырдылар. Бөтенесеннән бигрәк аларны кызыксындырган нәрсә Габдулланың мәдрәсәдә укуы булды. Һәм бу турыда әти-әнисе аңардан күп нәрсә сораштылар. Ахырда аларның соравы буенча Габдулла үткән сабакларыннан күңелендә калганнарын укып бирде. Һәм әтисе белән әнисенең исләрен китәрде. Габдулла кисек башны укыганда, әнисе нәкъ Зөһрә апа кебек елап та алды. Аннан Габдулла әңгәмәне Фәвакихел җөләсәдәге күңеленә сеңеп калган Петербург каласы таш кала, барча калаларга баш кала, егет өчен егет кеше баш китәрлек эшләр башкара дигән җыр белән төгәлләде. Җыр Мөхәммәтвәли абзыйның һушына китте. Һәм ул бераз башын селкеп утырды. Аннан соң йомгаклап куйды. Һай, дөрес әйткән. Егет егетнең көзгесе дип белми әйтмәгәннәр шул. Менә Гыргырине генә алыйк инде. Баш китәрлек эш эшләмәдеме ни? Лактырдылар бит бичараны. Үз өченме ни? Юк, менә безнең кебек мисез тараканнар өчен. Бар чакта кадерен белмәдек шул. Ие. Аш ашап, чәй эчкәнче, кышның өтек кенә көне бетеп тә куйды. Бәдри абзый көтә торгандыр дип, Габдулла кайтырга кузгалмакчы булган иде. Газизә апа, юк, бер кая да китмисең. Бәдри абзыең качмас. Шәкертемне кундырмый җибәрәмме соң дип каршы төште. Әниең дөрес әйтә шул. Мин барып Бәдри абзыеңа әйтеп килим. Куркып тормасын, диде Мөхәммәтвәли абзый һәм ашыгыч кына киенеп чыгып китте. Икенче көнне иртәнге чәйне эчкәннән соң, Газизә апа элекке гадәте буенча үзенең тагарак хезмәтен үти торган зур ләгәненә җылы су салып, Габдуллага чишенергә кушты.
Айырылып торган 3 ел эчендә Габдулла әнисеннән шактый ераклашканга, чишенергә тартынды. Әнисе аны ай-ваена куймый, кыстап чишендерде дә ләгәнгә утыртты. Тартынып торган була тагы, дип көлде Газизә апа. Элек юынган ләгәнеңә лып итеп кердең дә утырдың? Бер дә сыеша алмый артып торган җирең юк әле. Юындырып беткәннән соң, Газизә апа аны сандыктан чыгарылган өр-яңа сөлге белән сөртеп, баштан аяк корытып чыкты. Габдулла киенеп беткәч, әнисе аның башына чиккән өр-яңа кәләпүш кидерде һәм: "Мин кидереп җибәргән теге кәләпүш белән исән-сау йөреп кайттың. Бусы да сине дөньяның бөтен бәла-казаларыннан сакласын. Яңадан Казанга исән-сау әйләнеп кайт", дип теләк теләде. Аннан соң бик ерак юлга чыгасың. Ничек кенә суыкка чыдарсың икән, дип, анасы Габдуллага кызганып карап торды да, иске киемнәре арасында актарынып, бер тире чалбар тартып чыгарды һәм аны Габдуллага кигезде. "Иске булса да, ботларыңа җылы булыр", диде ул. "Иртүк китереп тапшырырга кушты кем? Габдулланың авылдашы. Борчылмасын. Тизрәк бул", диде Мөхәммәтвәли абзый хатынын ашыктырып. Газизә апа сагынмалык итеп сөяк дисме бирмәкче булган иде. Габдулла инде аны да кул сузып алырга яхшысынмады. "Кирәкми. Берсе дә кирәкми. Мин бай җиргә барам", диде ул һәм бүләкне алмады. Габдулланы капкага кадәр озатырга чыккан Газизә апа: "Габдулла, күз нурым, онытма. Хатыңны көтәрбез моннан булай", диде. Һәм аның артыннан маңгай аша моңсынып карап калды. Алар чатка борылып күздән югалгач кына, ул өстенә бөркәнеп чыккан чапаны белән күзләрен сөртеп алды. Габдулланы яңадан күрү белән кабынып, үсеп киткән аналык дәрте өчен бу күрешү бик аз иде шул. Габдулланы алып китәргә тиеш 6-5 Сапый дигән кеше әле һаман җаектан килеп җитмәгәнгә күрә, Бәдри абзый Габдулла белән атна-ун көн чамасы Казанда ятты. Ниһаять, Сапый да килеп җитте. Габдулла Бәдри абзый номерыннан шул ук йорттагы Сапый абзый номерына күчте. Бәдри абзый Габдулла белән коры гына аерылышырга теләмәде. Янчыгын ачып, ул кулына 20 тиенлек көмеш тәңкәне алды да: "Галиәсгар бай кайнысы бит. Кайтыр, җизнәсенә сөйләр", дип, 20 тиен янына тагын 10 тиен өстәде. 30 тиен көмешне Габдуллага сузыйм дигәндә генә, саранлык җене кабыргасына төртте булса кирәк. Көмешләрне янчыгының икенче бүлегенә салып куйды да, 2 тиенлек 6 бакырны санап, шалтыратып Габдулланың учына салды. Сапый абзый җаектан үзенең юан гына, ләкин яшь һәм купшы хатыны белән килгән иде. Алар икәүләшеп Казан кибетләренә чыгып, берничә тапкыр төрле киемнәр, шәмшәле читекләр, инҗеле калфаклар, тагын әллә нәрсәләр алып кайттылар. Бер көнне Сапый абзый номерга кайтып керде дә: "Галиәсгар бай сораган чананы алып, кибеттә калдырып кайттым. Китешли шунда кагылып, чананы тартып кына китәсе. Иртәгә иртүк, Алла теләсә, юлга чыгарбыз инде", диде. Габдулланың Казаннан китәсе килми иде әле. Ул һаман Саҗидә апасы белән очрашуны өмет итте. Бәдри абзый менә иртәгә, менә берничә көннән дип вәгъдә иткәләп килсә дә, вакыт җиткерә алмады ахыры. Алар Саҗидәне эзләп бармадылар. Габдулланың Әптелбәрне дә күрү өмете бар иде. Әмма ул иске дуслыкның эзе вакыт тарафыннан шактый җуелганга күрәме, аның белән күрешә алмый калу Габдулла өчен артык зур үкенеч булмады. Ниһаять, китәр көн һәм китәр сәгать килеп җитте. Мәңгелек мусафир кебек, ул үз гомерендә ничәмә тапкыр менә шулай
юлга хәзерләнде. Менә шулай арбагамы, чанагамы чыгып утырды. Һәр вакыттагыча бу юлы да олылар аны бөтен булган киеменә киендерделәр. Һәм өсте капланган биек артлы, чыпталы чанага Сапый абзый хатынының алдына чыгарып утырттылар. Казаннан чыгып киткәндә, Габдулланың исенә ни өчендер әлеге җыр килеп төште. Кайда гына барсаң, ай бер кояш, күбәләктәй газиз җанга көч.